yaşayık anlaşıp hey yaşarına sinmen kullarını Şındız bulup yaşayık anlaşıp Yüzüğü kaldırmış dengizinde İşkeklerle işi kalmaşıp Yüzüğü kaldırmış dengizinde İşkeklerle işi kalmaşıp Hey Yaşarına seninle hislerini Uylarını minden yaşarına Hey yaşarına seninle hislerini Uylarını minden yaşarına Min terleymen tanım kesilgeşim Canım deyip sina deşerge Min terleymen tanım kesilgeşim Canım deyip sina deşerge Min tartım min kişkim karşında da Yirken deyip sina deşerge Yirken deyip sina deşerge Hey Yaşarına sinminler kuzlerini Yaşarına sinminler hislerini Yaşarına Бәхетімні сиңа бирсәм Қалырсыңмы бүтін дүния Қаршы келіп yüz çiğirsə Seni yanımda Қалырсыңмы Bütün dünya Qarşı kelib yüz çiğirsə Seni yanımda Qalırsınmı Ola yoldan şitke gidip Qaytalmasam yol görsetip Varırsın ama ümit süngen Canımını qabızırlık Sözlerle tabarsın mı varırsın mı Ümit süngen Canımını qabızırlık Sözlerle tabarsın mı Мәңгілік яр дейсің миңа Мәңгілігінің мәғнәсін сұм Аңларсыңа Мәңгіліктәй Буламайшақ бір мезгілде Яши Ормасыңмы Аңларсыңмы
sizning muhabbating bayrami qizil tuya Par bulbullarday sayrashib yashagiz ömür bo'yi Tuylar muhabbat gülüning parlamatli shashagi Ballı jimishga aylansin shashakning kelashagi Sizni qutlab girli u bishapar kugashi Barli baxtlaringizga ko'zlar tiya ko'rmasin Bar bulbullarday sayrashib yashagiz ömür bo'yi Bugun sizning muhabbatning bayrami qizil tuya Ani fatihasi baxtigiz oshqishi To'yigiz porli turmushning tavgi motor bosqichi Tegiz g'umir varidigiz qo'yib inglarga Barli muhabbat guligiz tomirshaysin tiranga Sizni qutlab girli u bishapar kugashi Barli baxtlaringizga ko'zlar tiya ko'rmasin Bar bulbullarday sayrashib yashagiz ömür bo'yi Bugun sizning muhabbatning bayrami qizil tuya Siz bugun sihri dunyoning sirlantirg'ich baxtishi Yuragimga boqib tura suyugiz yoqasa Tuylardan sil porli turmush muhabbatning kuzgisi So'rilmasin ortib tursin suyugingiz kishi Sizni qutlab girli u bishapar kugashi Barli baxtlaringizga ko'zlar tiya ko'rmasin Bar bulbullarday sayrashib yashagiz ömür bo'yi Bugun sizning muhabbatning bayrami qizil tuya Bugun sizning muhabbatning bayrami qizil tuya O'sgan qoyinlarga Uğradım meni yürek sog'ishib Sog'nulardan qayshaqsiz ko'ngil Tuğan yoqqa qaytib borishib Dağlar ishini ko'l bo'yinda o'sgan Tolda sayrar qushlar tovushi Yurak yarasina davo izlab Tuğan yoqqa qaytib borishib Dağlar ishini ko'l bo'yinda o'sgan Tolda sayrar qushlar tovushi Yurak yarasina davo izlab Tuğan yoqqa qaytib borishib Yaralar qolgan tuğan yoqda Düzətilib yaşlık yalığışır Yazmışlardan uzmuş izley Tuğan yoqqa qaytib barışır Dağlar işini ko'l bo'yinda o'sgan Tolda sayrar qushlar tovushi Yurak yarasina davo izlab Tuğan yoqqa qaytib borishib Dağlar
barışın Yürek yarasına deva izlep Tuğan yakka kaydı barışın Solda sayrar kuşlar davışın Yürek yarasına deva izlep Tuğan yakka koydu barışın Tığlar işin koy boyunda özgen Solda sayrar kuşlar davışın Yürek yarasına deva izlep Tuğan yakka koydu barışın Tuğan yakka koydu barışım Tuğan yakka koydu barışım TMTV Яраткан җырчыгыз Эльмира Сөләйманова концертларына рәхим итегез. 24 гыйнвар Алабуга, 25 Яшел Үзән, 26 Кама тамагы, 29 Буа, 30 Ульяновск, 31 Чердаклы, 1 февраль Дмитроград, 2 Камышлы, 3 Лениногорск, 4 Түбән Кама, 6-7 февраль Казан филармония, 8 Яршалы, 13 февраль Әлмәт. Хөрмәтле дуслар, мин Гөлназ Асаева сезне үземнең өр-яңа концерт программама чакырам. 24 январь Красноусол, 28 Күмертау, 29 Стәрлетамак, 30 январь Бәләбәй, 31 Туймазы һәм 1 февральдә сезнең барыгызны да Октябрьский каласында көтеп калам. Корстон представляет легендарная группа Nautilus Pompilius с юбилейной программой 27 января. Подробности 279 30 79. Запрещено для детей. TMTV TMTV Артист-юморист, рәссам, пародист Әбри Хабриев яңа поварист һөнәрен үзләштерә. Аңа ярдәмгә популяр җырчыбыз Алтын Барс премияләре лауреаты Ландыш Нигъмәтҗанова да киләчәк. Ә сез бу тамашаны тәмле көрәшнең чираттагы чыгарылышыннан карый алачаксыз. Димәк, шимбә көндезге сәгать 11-дә Тат Муз ТВ телеканалында тәмле көрәш карыйбыз. TMTV Һәрбер хуҗабикәнең үз сере, үз линиясе. Гармониядә бул. Яктылыкка омтыл, палитра белән уйна. Яңалык эзлә. Үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара, ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба. Sürlərimni singə şişəm yadğa daralmağanğa Yürəgimni singə dirəm sinsiz duralmağanğa Sürlərimni singə şişəm yadğa daralmağanğa Yürəgimni singə dirəm sinsiz duralmağanğa Duyanı gözlərim gelsin eğri Güzləb güzləb duruşunu Tapsam çirəm singə dirəm teyizlə
жылы тапсам жерден сиңа бирем тигезләп. Дуслар, хәзер тагын проигрыш булачак. Атагыз кулларыгызны күтәрәбез һәм шарык бию бибез. Әзерегезме? 1, 2, 3. Sina bira bigizler birge Görüp duyalamay gözlerin gelsin eğri Güzlep duruşalı Tapsam жерден sina bira bigizler Görüp duyalamay gözlerin gelsin eğri Güzlep duruşalı Tapsam жерден sina bira bigizler TMTV Балыктан стейк, балык шашлыгы пешерү, француз телен өйрәнү һәм әзер көйгә текст язу серләрен беләсегез килсә, чираттагы тәмле краш тапшыруын карагыз. Бездә кунакта яшь популяр җырчыбыз Рамил Әймәтдинов һәм бик күп популяр җыр текстлары авторы Анна Попова. Шимбә көндезге сәгать 11-дә Татмус ТВ каналында тәмле краш карыйбыз. TMTV Һәрбер хуҗабикәнең үз сире, үз линиясе. Гармонияда бул. Яктылыкка омтыл. Палитра белән уйна. Яңалык эзлә. Үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара. Ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба. nazlar Kal Söylerin ihlası bulsa Kal benim yanımda Süy meni dağında Min baxtli bu dünyada Sen yanımda bulğanda Kal benim yanımda Süy meni dağında Min baxtli bu dünyada Sen yanımda
Kaderli balam. Бар анай. Terezeden күзіңді алмайсың бит анайым. Бар бірсек тышқа чык. Бар яқшы балам, бар. Үсіп жеткен ора, бүгін бізді кірлеп туй бара. Матур үстелер кырылған, дос туғандар жиыла. Бір-біріне сірлі көзлері, нұрдай балқы yüzлері. Көңіллерін жилікіні дірі, әші сөзлері. Өстімесін пары мәңгі бірге бұсынлар. Екі йürek, iki yar, ikisi de karşıklar. Taqdir berip baldak kiyip kanatlanıp uçtular. İki yürek, iki yar, ikisi de karşıklar. Taqdir berip baldak kiyip kanatlanıp uçtular. Сөзімға барайын. Сұққан едім бір чибіркі сіздерге. Мәхәббәтнең шәшәк атуы, йолдызларның балкуы. Ике йөрәк парчалана, иртәме таңнар атуы. Бер-беренә серле күзләре, нурдай балкый йөзләре. Күңелләренә җилкендерә, әши сүзләре. Үстимәсен бар мәңге бергә булсыннар. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә гаршыклар. Тaqdir berip baldak kiyip kanatlanıp uçtular. İki yürek, iki yar, ikisi de garşıklar. Taqdir berip baldak kiyip kanatlanıp uçtular. Dostlar tuğanlar şen күңелдән котлыйлар. Тормышларында гел булсын ак юллар. Шундый матурлар, икесе дә гашыклар. Күз тимәсен пары мәңге бергә булсыннар. Bilmesin pары мәңге бергә булсыннар. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә гаршыклар. Тaqdir берip балdak киеп канатланып учтылар. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә гаршыклар. Тaqdir берip балdak киеп канатланып учтылар. МЧСның бұл күндерде юлға шығудан баш тартуыңызны сұрайбыз деген кесетуіне бары тек коммуналь қызметні башқарушылар ғана құлақ салды бұғай. Юлларда исен имин йөрегез җәмәгать. Yaratanda dime, sağına
MTV. Мыши хозяйничают в вашем доме, портят ваши продукты и даже крысы. Они оставляют после себя отвратительные следы, подвергая опасности здоровье ваших близких. Избавьтесь от них с помощью Pest Repeller. Это настоящий хит среди отпугивающих устройств. Он изгоняет вредителей без использования химических средств. Просто включите его и все. Чтобы избавить ваш дом от более 10 видов вредителей, ему потребуется лишь обычная электрическая розетка. Вы боретесь с муравьями и пауками. Моль портит вашу одежду и нервы. Pest Repeller решит и эту проблему. Pest Repeller излучает электромагнитные импульсы через стандартную электропроводку, которая есть в каждом доме. Инновационное устройство воздействует на вредителей, проникших в ваш дом, и прогоняет их прочь. Он охватывает до 230 квадратных метров. Pest Repeller — это выгодная единовременная покупка на долгие годы. Позвоните и закажите Pest Repeller прямо сейчас с 50% скидкой. Всего за 999 рублей. Pest Repeller для вашей гостиной, дома, погреба или офиса. Pest Repeller защищает от потенциальных опасностей даже большие производственные помещения. Используйте его на даче. Вы можете оставить прибор включенным на несколько месяцев. Вы будете в безопасности, когда вернетесь обратно. Зеленый сигнал показывает, что вы защищены в течение всей ночи. Pest Repeller безопасен и может быть использован рядом с домашними животными. В холодные месяцы грызуны и насекомые проникают в ваш дом, доставляя вам неприятности. Попрощайтесь с более чем 10 видами вредителей с помощью Pest Repeller. Он работает 24 часа в сутки, все 365 дней в году, без батареек, без дополнительных заправок, без химикатов. За последние 5 лет продано более 1 миллиона штук. Позвоните и закажите Pest Repeller прямо сейчас с 50% скидкой всего за 999 рублей. Это эффективный прибор против вредителей, охватывающий множество комнат и столько квадратных метров, сколько необходимо. Позвоните прямо сейчас, чтобы как можно быстрее подключить Pest Repeller в вашем доме. Pest Repeller просто необходим, когда нужно защитить жилое помещение от нашествия грызунов и насекомых. Устали от непрошенных гостей? Уникальная технология отпугивания вредителей Pest Repeller позволит вам снова почувствовать себя комфортно. Грызуны портят ваши продукты? Pest Repeller поможет справиться и с этой проблемой и сохранить здоровье вашей семьи. Закажите Pest Repeller и получите скидку 50%. Оригинальный отпугиватель насекомых и грызунов Pest Repeller всего за 999 рублей. Ура! Зур гаилә концертына барабыз! Танылган артистлар үзләренең балалары белән бер сәхнәдә чыгыш ясый. Лануш Непочанова, Ирка, Илназ Бак, Сәйдә Мөхәммәтҗанова, Ринат Валиев, Әсгать Ханбулат Исмәтовлар, Илмира Нахимова, Руслан Кираметдинов, Люция Хамид, Юсуф Бикчантаев, Закир Шахбан, Диля Нигъмәтуллина, Хәмдүнә Тимергалиева, Рамил Шарапов, Рифат Заипов, Илдар Хакимов, Гүзәл Урасова һәм башкалар. 27 гыйнвар, Unix 297 43 77. TMTV. TMTV. Машинагызны кар көртүнә төртеп калдырганчы, ул көртнең буш булуына инанырга онытмагыз. TMTV.
MTV. Кем бии, кем җырлый, кем көлә, кем кыяр маскаларын ясый. Кыскасы, кем ничек белә, шулай яшьлекне саклап калырга тырыша. Яшьлекне саклап калу сулары шимбә кич, яшьлек тавышы тапшыруында. Мин Диана Таҗетдинова сезне телевизор экраннары каршында көтеп калам. MTV. Sihirli әкияттән Килгән яшьлегем язып Күңелемдә минем һаман Сиңа булган бар назым Тормыш юлы сикелтәле Сынаулары күп аның Синең көчле мәхәббәтең Көч бирә миңа җаным Шакыр гына мине Чыгам зур юлларга Сиңа булган хисләрне Салам шушы җырларга Салам шушы җырларга Шакыр гына мине Чыгам зур юлларга Сиңа булган хисләрне Салам шушы җырларга Салам шушы җырларга Саф сөюең белән минем Атадыр бәхет тагым Син сөеклем бар чагында Миңа ни кирәк тагым Яшигәле сөю белән Үзеңнең кадерен белеп Һәр адымда безне диям Көтсен бәхетсез көн Шакыр гына мине Чыгам зур юлларга Сиңа булган хисләрне Салам шушы җырларга Салам шушы җырларга Шакыр әле син мине Чыгам синең юлларга Сиңа булган хисләремне Салырмын мин җырларга Хыянәт ялганнан башка Яшәп тә була иркәм Күңелемне шатлык били Бердән-берем син дисәм Шакыр гына мине Чыгам зур юлларга Сиңа булган хисләрне Салам шушы җырларга Салам шушы җырларга Шакыр гына мине Чыгам зур юлларга Сиңа булган хисләрне Салам шушы җырларга Салам шушы җырларга
Без хитның ничек яңгырарга тиешлеген беләбез. Сыйфатлы клипларны без төшерәбез. Йолдызлар кабзабыз. Актуаль тапшырулар әзерлибез. Татар җырын популярлаштырып, туган телгә мәхәббәт уятабыз. Без буларны бары тик сезнең өчен генә эшлибез. Татар музыкаль телеканалы Татмус ТВ. Без бергә буларга тиеш. Һәм кыйммакытан Бүген дә сине йокыңнан кыймак исе уяткан Җаным дибез исемнәрне Онытып без күптәннән Көнебез шулай башлана Бер тәпитер үпкәннән Җаным дибез исемнәрне Онытып без күптәннән Көнебез шулай башлана Бер тәпитер үпкәннән Шатыкны бүлешү Күңелемә искән җилдә Ярамый шул беләсең Вакыт бер шуларыңны калдыр дисең киләсең Җаным дибез исемнәрне Онытып без күптәннән Көнебез шулай башлана Бер тәпитер үпкәннән Җаным дибез исемнәрне Онытып без күптәннән Көнебез шулай башлана Бер тәпитер үпкәннән Язмышым бүләге дисең, син үзең миңа бүләк Гомер юлыннан атларга миңа бары сине кирәк Җаным дибез исемнәрне Онытып без күптәннән Көнебез шулай башлана Бер тәпитер үпкәннән Җаным дибез исемнәрне Онытып без күптәннән Көнебез шулай башлана Бер тәпитер үпкәннән Көнебез шулай башлана Бер тәпитер үпкәннән Вәт яуып та қарады, теге көнне қар, 4 тапқыр машинамны қазып шығардым. Бақсаң, 4-сі дә менікі түгел екен. Кышлар китә, төяп буранын қарын. Нишәнче кышын озатам, нишәү калгандыр тагын. Кышта язда бер артлы, тыралар шулай үтә. Кышлар язлар әллә нишә, гомер генә бер төк. Кышта язда бер артлы, тыралар шулай үтеп. Кышлар язлар әллә нишә, гомер генә
bir tük. Yazlar kile Yana şeşkede sirin Küpme yazlar karşıladım Küpmesin kütüp yürüyüm Kışta yazda bir artlı Tırallar şulay ütür Kışlar yazlar ellenişe Ömür güne bir tük Kışta yazda bir artlı Tırallar şulay ütür Kışlar yazlar ellenişe Ömür güne bir tük Ömür ağa, kışlar yazılar, Küzler jeyler bulup, Ömür bitul vakit digen, Jiller taratkan bulut, Kışta yazda bir artlı, Tıralar şulay ütür, Kışlar yazlar ellenişe, Ömür güne bir tük Kışta yazda bir artlı Tıralar şulay üter Kışlar yazlar ellenişe Ömür güne bir tük Kışlar yazlar ellenişe Ömür güne bir tük Hürmetli dostlar, men Gülnaz Asayeva sizni o'zimning Irriyon konsert programmama chaqiraman. 24 yanvar Krasnoyarsk, 28 Ko'mirtau, 29 Starlitomoq, 30 yanvar Belaybey, 31 To'ymazi ham 1 fevralda sizdan barig'izni Oktyabrskiy qo'lasida kutib qolaman. 2 fevral konsert hol Ermitaj eksklyuziv kecha Anna 30dan ortiq populyar estrada artistlari bir to'lqinda bir sahnada. Elvin Grey, Landosh Nigmatjanova, Oyrat Safin, DJ Radik, Rayaz Fasihov, Salovat Hamguzal Minixanovlar ham boshqalar. Biletlar soni cheklangan. Biletlar kassir.ru saytida. Bilishmalar uchun telefon 8 232 66 05. Агросила компаниясе яңа ел бәйрәме белән котлый. Өстәлләрегез сый-нигъмәттән сыгылып торсын, тәмле, сыйфатлы ризыкларга бай булсын. Файдалы ризык табигатыбыз биргәннән файдаланып, үз продукциябызны җитештерергәндә генә була. Агросила – сәламәт тормыш һәм сәламәт дөнья. Шигинде койда. Үземнең яраткан изумруд кибетендә. Сөйгәннәрегезне изумруд кибетләреннән эзләгез. TMTV. Җырчылар арасында иң томчылар бармы? Салават Миңнеханов һәм Гүзәлем өендә ни өчен савыт саба кыела? Кайсы резидентка бер туктаусыз күз тия? Бу хакта һәм җырчылар тормышыннан башка мистик вакыйгалар турында тулырак топ-клип тапшыруының сихерле чыгарылышында пәнҗешәмбе кичке 7дә Такмыс ТВда очрашырбыз. TMTV.
Грандиоз, тіке, шок қатырғы шора. Татмус ТВ телеканалы премиясы 2017. 2 күн рәттен сізнің телекранларда. Боры хитлар, боры популяр артистлар жұмға һәм шимбә кичке 8-дә Татмус ТВ каналында. Қарамый қалмағыз. TMTV. Selam aleyküm dostlar. Selam. Sandığa çıkar Sereni söyle Ey yarattığını da Akbayım Şol payını da Seni peşinliyim Seni sağım Bana sayım Bir gelip sürüyümüz gidecek Mini jiliyim Mini jiliyim Seni sağım Bana sayım Piramida bir gel gidecek Mini jiliyim Mini jiliyim Seni sağım Bana sayım Ağustos oldu yıkılı dostlar bir süre getirip beyniniz Balkon kurmi Hey Bugün beyler 15 yıldan radyosu Yarışırsın Sağını bukayım Kütüp alır Mayayım Ne kıvılı vardı İfenine bes Min sandığa Seni koyum Ne kıvılı vardı Ne kıvılı vardı Min sandığa Seni koyum Ne kıvılı vardı Ne kıvılı vardı Min sandığa Seni koyum Ağlar bizde Bəxtlere Gürləşələr Dağ sayım Yalnız canım Yandırma Yandırma Berge bulayım Top şayım Cürümüm Canana Yandırma Berge bulayım Top TMTV. Эльмира Нағимова не үшін үзен усал дип саный? Не үшін Эльмира Русланны башта ошатмаган? Кем популяррак? Руслан Кераметдинов яисә Эльмира Нағимова? Сорауларга җавапларны якшәмбе кичке 7-дә Татмус ТВ телеканалында шоу-без тапшыруында ишетә алырсыз. TMTV. Uranlardan uzak Көңіл сызар İzlep yürüyüm parlı izlerini Başışında zəngər bulut hamar
işit tavışımını min bitsine şunday sağındım Könyelimde seni süret yeşil Sin yartısı haman canımның Yıllar kişi berini ömrü işit Min bitsine şunday sağındım Sin siyenlep durgan kayınlarga Jilleri bulup gelip sarıldım İşit eli, işit tavışımını Min bitsine şunday sağındım Qaytar әлі qaytar Минем синле Иң бәхетле рахат шағымны Йөрәгемдә кояш булып кабын Мин бит сине шундый сагындым Син сөялеп торган кайыннарга Җилләр булып килеп сарылдым Ишет әле, ишет тавышымны Мин бит сине шундый сагындым Син сөялеп торган кайыннарга Җилләр булып килеп сарылдым Ишет әле, ишет тавышымны Мин бит сине шундый сагындым Ишет әле, ишет тавышымны Мин бит сине шундый сагындым Мин бит сине шундый сагындым ТМТV Артист, юморист, рәссам, пародист Әбри Хабриев яңа поварист һөнәрен үзләштерә. Аңа ярдәмгә популяр җырчыбыз Алтын Барс премиялары лауреаты Ландыш Нигъмәтҗанова да киләчәк. Ә сез бу тамашаны тәмле көрәшнең чираттагы чыгарылышыннан карый алачаксыз. Димәк, шимбә көндезге сәгать 11-дә Тат Муз ТВ телеканалында тәмле көрәш карыйбыз. ТМТV Һәрбер хуҗабикәнең үз сире, үз линиясе. Гармонияда бул. Яктылыкка омтыл, палитра белән уйна. Яңалык эзлә, үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара, ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба. Шортлап яфрак ярды бакчам кайыннарында Бүреләнеп яфрак ярдым әнкем куйыннарында
Шылуларым тау қадар балам қойынарымда. Бүгілі қойын жиллерге бүгілі. Бүгілген қойынар кебек ғөмір бойы балам дейіп әнке үзілі. Бүгілем қойынар кебек бүгілем. Әнке үзілгендер кебек балам үшін үзілем. Кояш эсселерін қоқлы яфрақлы кәуселері. Янар шақлардан сақлады әнкем күлегелері. Янар күнлерден сақласын балам күлегелерім. Бүгіле қойын жиллерге бүгіле. Бүгілген қойынар кебек ғөмір бойы балам дейіп әнке үзілі. Бүгілем қойынар кебек бүгілем. Әнке үзілгендер кебек балам үшін үзілем. Yazgı koyun, yeşil koyun, küzgü koyun küzinde. Küzgü koyunlar sağışı enkey kebek tüzemli. Turmuş türlü yokka vurur balakayım tüzinde. Bügüle koyun jillerge bügüle. Bügülgen koyunlar kebek ғөмір бойы балам deyip әнке үзілі. Бүгілем koyunlar kebek бүгілем. Әнке үзілгендер kebek балам үшін үзілем. Бүгілем koyunlar kebek бүгілem. Әнке үзілгендер kebek балам үшін үзілем. Әнке үзілгендер kebek балам үшін үзілем. ТМТВ. Вы расстроены, когда не можете вдеть нитку в иголку, прочитать мелкий текст или заняться любимым хобби? Вот почему вам нужны лупа-очки. Технология увеличения делает изображение крупнее на 160%, то есть на 160% облегчает вам жизнь. С вами случалось что-нибудь подобное? А так было? Или так? Что за мучение? Все, что вам нужно, это лупа-очки от Topshop. Уникальные очки, с которыми ваши глаза обретут силу увеличительного стекла. Как это знакомо. Пытаться одной рукой держать лупу, а другой приклеивать мелкие детали. Кому это нужно? Попрощайтесь с этими трудностями. Теперь у вас есть лупа-очки от Topshop. Лупа-очки — это настоящее спасение, когда вам нужно прочитать инструкцию к лекарствам. Лупа-очки возвращают вам ваши любимые увлечения. Кому это не понравится? Лупа-очки придают вашим глазам силу увеличительного стекла. Позвоните сейчас и получите удивительные лупа-очки от Topshop всего за 999 рублей. В комплекте с каждой парой лупа-очков идет удобный чехол для хранения и переноски. Я не могла прочитать этот текст без лупы и очков. Да, действительно прекрасно. Теперь я все вижу четче. Я много рисую, и эти очки помогают мне работать с мелкими деталями. Лупа-очки — это самый быстрый и простой способ сделать мелкие детали на 160% крупнее. Лупа-очки без проблем можно носить вместе с обычными очками и с контактными линзами. Плюс лупа-очки очень легкие и не царапаются.
Признайтесь, вы расстраиваетесь, когда не видите мелких деталей. Закажите удивительные лупа-очки от Топ-Шоп всего за 999 рублей. Позвоните прямо сейчас и получите в подарок солнцезащитные очки-авиаторы совершенно бесплатно. Лупа-очки просто необходимы, когда нужно прочитать мелкий текст на упаковке. Когда вы не можете разглядеть все мелкие детали, это так раздражает. Но уникальная технология увеличения лупа-очков позволит вам снова почувствовать себя комфортно. Не можете вдеть нитку в иголку, прочитать мелкие буквы или заняться любимым хобби? Лупа-очки помогут вернуть молодость вашим глазам. С лупа-очками вы снова будете проводить семейные вечера за любимыми увлечениями. Лупа-очки избавят вас от страха неверно понять инструкцию к лекарствам. Позвоните и закажите лупа-очки по уникальной цене. Всего за 999 рублей. Но это еще не все. Позвоните прямо сейчас, и мы подарим вам солнцезащитные очки-авиаторы стоимостью 999 рублей совершенно бесплатно. TMTV. Bas kızım epide, seni basmazsan min basam. Bas kızım epide, seni basmazsan min basam. Senin baskan izlerine mindeki derip basam. Senin baskan izlerine mindeki derip basam. Bas kızım epide, sen basmazsan min basam. Bas kızım epide, sen basmazsan min basam. Senin baskan izlerine mindeki derip basam. Senin baskan izlerine mindeki derip basam. Bas kızım epide, sen basmazsan min basam. Bas kızım epide, sen basmazsan min basam. Epipemin kolaşları şapkalıymış masam. Epipemin kolaşları şapkalıymış masam. Bas kızım epide, idenlere silkinsin. Bas kızım epide, idenlere silkinsin. İdenlere silkinsin de ki yok kumle silkinsin. İdenlere silkinsin de ki yok kumle silkinsin. Bas kızım epide, sındır iden taptasın. Bas kızım epide, sındır iden taptasın. Sındırsan iden taptasın ki yok tüller akşasın. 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 Bas. Bas bas. Bas. Bas bas. Tıpır tıpır bir yeriydim, dımbırdaşıp dursan. Koş benim tigleriydim, eğer sevgenin bulsan. Tıpır tıpır bir yeriydim, dımbırdaşıp dursan. Koş benim tigleriydim, eğer sevgenin bulsan. Bas kızım epide, sen basmazsan min basam. Bas kızım epide, sen basmazsan min basam. Senin baskan izlerine mindeki derip basam. Senin baskan izlerine mindeki derip basam. Bas kızım epide, sen basmazsan min basam. Bas kızım epide, sen basmazsan min basam. Senin baskan izlerine mindeki derip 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 basam. Kızlar tınlağız. Hazır barsın da şirin. Min şurayla şak bir yaklığı diyer.
yakka tarta küngel şunda aşkına Canımı şarkış meni üz yağıma talpına Tuğan yurtqa tarta küngel şunda aşkına Kışın dimi jayın dimi üz yağıma talpına Yügürüp paydası gile Tuzganaklı kırlarga Balaşa kızları balgan Sokmaklarını barlarga Tuğan yakka tarta küngel şunda aşkına Canımı şarkış meni yüz yağıma talpına Tuğan yurtqa tarta küngel şunda aşkına Kışın dimi jayın dimi yüz yağıma talpına Tuğan yakka tarta küngel şunda aşkına Canımı şarkış meni yüz yağıma talpına Tuğan yurtqa tarta küngel şunda aşkına Kışın dimi jayın dimi yüz yağıma talpına Tizrek koytası da Su boyların nurisi Yutulup tuğan jirlerinin Saf kovasın sulisi Tuğan yakka tarta küngel şunda aşkına Canımı şarkış meni yüz yağıma talpına Tuğan yurtqa tarta küngel şunda aşkına Kışın dimi jayın dimi yüz yağına talpına Tuğan yakka tarta küngel şunda aşkına Canımı şarkış meni yüz yağıma talpına Tuğan yurtqa tarta küngel şunda aşkına Kışın dimi jayın dimi yüz yağıma talpına Turmuş yolların ötkende sinetimin örnek Kengeshimde, sirdeşimde her şaktan ıqlı direk Yuvatasın ağır şakta bölüşesin şatlığım İretin görebilirge bu dünyanın oğlığın Şın yürekten gururlanıp rahmet diyemedim Nektesim bulganın üçün kaderli kişim benim Şın yürekten gururlanıp rahmet diyemedim Nektesim bulganın üçün kaderli kişim benim Mühim kişim yaşawımda sen ol edim Her vakıtta yanışımda yaratkanım azizim Ömür birsin Huday seni soluktan ayırmasın Parlap uçkan kanatlarga davullar koğulmasın Şın yürekten gururlanıp rahmet diyemedim Nektesim bulganın üçün kaderli kişim benim Şın yürekten gururlanıp rahmet diyemedim
Kaderli gözlerinde bäxt nuru sibilsin, şatlıklardan süyünüşten ömür yolun örelsin. İzgi tilek yüreğimde, bu jırımda hislerim, mine bäxtlisin bulğanıga uzak yaşatkayım. Şun yürekten gururlanıp rahmet diyemedim. Nektesim bulğanın için kaderli kişim benim. Şun yürekten gururlanıp rahmet diyemedim. Nektesim bulğanın için kaderli kişim benim. Nektesim bulğanın için kaderli kişim benim. Kaderli kişim benim. Uzak yaşatkayım. Hayırlı irde, hürmetli radyo dinləyicilərimiz. Biz sizge yaxşı keyifler hem yakты günler dileybiz. Hem hazır sizge Ruslan Sayfutdinov'ның "Көңілім ярлары" деген жырын бүләк итәбез. Bir yarında, kışlar şakta, bir yarında. Bir yarında, kızlar kilgen bir yarında. Kışlar kala, kızlar kala, yarlar kala. Yılğa süyülerden muңlar kala. Faydaga yılğa yarlar arasına, yanlarıma düşken gibi kıyaş düşken. Kış bulmasın, kız bulmasın, şey bulmasın. Yazlar yeşil yüreğimde sıyırda. Bir yarında kışlar yatar, bir yarında. Bir yarında şeyler tüsü, bir yarında. İki yarda sızlık aynı, iki turmuş. Yarlar başka, süyü yıllar bizning yazmış. Faydaga yanlarıma düşken gibi kıyaş düşken. Kış bulmasın, kız bulmasın, şey bulmasın. Yazlar yeşil yüreğimde sıyırda. Düşken. Kız bulmasın, kız bulmasın,
bulmasın, şey bulmasın. Yazlar yeşiregende sıyırda Günlerinin yarlarına bağa bağa Yüreğimde sıyırda Sine güter TMTV. Elmira Süleymanova konsertlari Qozonda. Maxsus qonaqlar Ramil G'ulmishanov, Ilshod Safin. 6-7 fevral Filarmoniya. Rahim aytigiz. Лада X-Ray. Будь свободным, будь собой. Канавто возобновляет программу «Первый и семейный автомобиль». В январе «Лада X-Ray» с выгодой до 84 590 рублей. Канавто. Сибирский тракт, 48. Total radiosi taqdim etadi. Робопати! Тимер yüreklerine ретерле Койнар дискотека. Изгивали. Лилия Гимаддинова, Альберт Нурминский, диджей Радик, Фарид Низамиев, Диля Булат Нигматуллиннар, Резат Синире Рамазановлар, Салават Хан Гузелем, Хаким, Гузелия, Линар Яшин, Ильназ Гарипов, Айрат Сапин, Раяз Пасыхов, Мөнир Рахмаев, Ильмира Нагимова, Ландыш Нихмаджанова. 14 февраль Эрмитаж 297-43-77. Яршаллы, якташыңны каршы ал. Эстрадыбызның йолдызы Рамил Закиров сезне барыгызны да үзенең дәртле концертына чакыра. Кабатланмас атмосфера, халкыбызның моңы, заманча музыка барысы да булачак. 16 февраль Саратадыкова исемендәге концерт залы. Килсәң, дәртләнеп китәрсең. Катнашалар Гөлназ Баталова, Салават Гүзәлем. Агросилы компаниясе яңа ел бәйрәме белән котлый. Өстәлләрегез сый-нигъмәттән сыгылып торсын, тәмле, сыйфатлы ризыкларга бай булсын. Файдалы ризык табигатыбыз биргәннән файдаланып, үз продукциябызны җитештерергәндә генә була. Агросилы, сәламәт тормыш һәм сәламәт дөнья. Бу бит хит-парадтагы җырчылар. Музыкаль койма концерты. Әлфинә Әзгамова, Рөстәм Закиров, Алсу Абелханова, Айрат Сафин, Мөнир Рахмаев, Фәрит Низамиев, Алсу Хамазат Фазлыевлар, Хәмдүнә Тимергалиева, Илсап, Ришат Фазлыәхмәтов, Илмира Нагыймова, Илдар Әхмәтов, Иркә, Ландыш Нигъмәтҗанова һәм башка бик күп популяр җырчылар. 3 февраль Филармония 297-43-77. Илсия Бадретдинова һәм аның төркеме Башкортстанда 31 гыйнвар Кыргыз Миякә 1 февраль Уфа яңа программа. Без Зинира һәм Ризат Рамазановлар концертларына рәхим итегез. 19 февраль Яңа Шишмә, 20 Сәлмә драм театр, 21 Балташ, 22 Алексеевск, 25 Базар Алматар, 26 Кама тамагы, 27 Сапас, 28 февраль Буа, 31 март Пазан, Уникс. TMTV.
TMTV. TMTV. Башыңа ки шоқыншық көтін қата бет. Ну сен мені аңладың енді. Кейініп жүрігіз, қышлары қызматы өрітсін. Сәлем дуслар, якшәмбе киченең 6 сәгатендә музыкаль бейеклек хит парадында сезне мин Ранил Нуриев сәламлыйм. Бүгенге тапшыруда без җырчылар белән социаль челтәрләр һәм андагы рекламалар хакында аралашып алырбыз. Бездән аерылмагыз, күңелле булачак. Кулга кул тотынып җыры белән хит парадыбызны ямьләндерүче Рөстәм һәм Ләйлә Галиевлар бүген төшеп кала. Ләкин Башкортстанда яшәп иҗат итүче әлеге җырлы гаиләне музыкаль бейеклек киңлекләрендә тагын көтеп калабыз. Isingdami jonim sening bilan Kavga qabat uchrashuvlar Shul maldan so'ng bizning g'oshiq jonlar G'umrlik birga qavuşdilar Tutunub ömür yolun Ötəbiz biz ömür güldirge Benim g'oshiq ko'zlar senin ko'zda Senin ko'zlar benim ko'zlarda Qo'lga qo'l tutunub ömür yolun Ötəbiz biz ömür güldirge Benim g'oshiq ko'zlar senin ko'zda Senin ko'zlar benim ko'zlarda TMTV Production коллективы иҗат иткән «Мин сине сөйгәнмен күптәннән» клипы белән Зәйнәп Фәрхетдинова музыкаль бейеклек хит парадына аяк баса. Татар эстрадасының йөзе кашы булган җырчыны көчле алкышлар белән каршы алды.
Хит парадыбызны Олан жиләге жыры белән Ләйсән Гимаева ашып җибәрә. Ләйсән Гимаева да Булат Бәйрәмов та социаль шелтәрләр белән актив куллана. Аларның профиленә язылучылар саны да шактый. Һәм җырчылар моның белән дә яхшы куллана, төрле рекламалар урнаштыралар. Ләйсән белдерүенчә, алар рекламалы постлар өчен продукцияны башта үзләре кулланып карый. Димәк, дуслар, әлеге рекламаларга ышанырга була. Җиләкле алан, алында ялан, җиләк тәлгәшләре кебек үстегез балан. Җиләкле алан, тау итәгендә, тау хәсрәтләрем сездик бар итәгемдә. Алан, алан, алан җиләкле, нигә икән шулай бала йөрәкне? Балам, балам теләгем, бәхет көйләрегез булсын алан җиләге. Балам, балам теләгем, бәхет көйләрегез булсын алан җиләге. Җиләкле алан, җиләккә барам, җиләккә барам, яңгырга калам, яшенегә калам, яшенде яңгырлар кебек балам дип янам. Алан, алан җиләкле, нигә икән шулай бала йөрәкне? Балам, балам теләгем, бәхет көйләрегез булсын алан җиләге. Балам, балам теләгем, бәхет көйләрегез булсын алан җиләге. Моның белән әле безнең яңалыклар тәмамланмый. Бездән аерылмагыз, рекламадан соң очрашырбыз. Бала шаклару, җиләк шаклару, әти кулында, әни кулында, гомер кыскада, гомер озында, наклы булсыннар балалар тормыш юлында. Алан җиләкле, нигә икән шулай бала йөрәкне? Балам теләгем, бәхет көйләрегез булсын алан җиләге. Балам теләгем, бәхет көйләрегез булсын алан җиләге. Бәхет көйләрегез булсын алан җиләге. Бәхет көйләрегез булсын алан җиләге. Торып баз җыры белән хит парадыбызда катнашучы Илсия Бәдретдинованың социаль шелтәрләрен карап узыйк. Җырчының фото астындагы комментарийләреннән күренгәнчә, ул рекламалы постларны күп куя. Кемдер аңа реклама булганга бер сызылган идем мин сездән дип тә язалар. Ләкин Илсия моны кире кага. Соңгы арада рекламалар бөтенләй юк дип белдерде ул. Siltəsə yaxın dostlar, ol yığıldı durması deyib, şadlansalar
Düşmanların bulması diye Ümitün üstse tuğanlar Ol bizniki tügeli diye Suygen kişen Gitse ol taş köngeli diye Var kişinne jayap tarafas Bir yığılıp durgan yığılmaz Alga atla birgine kilimi jirge yaz Var kişinne jayap tarafas Bir yığılıp durgan yığılmaz Alga atla birgine kilimi jirge yaz Bunlarda yığılar jin Ağır kiri duruları Taygak yoldan Duratlap baruları Kul siltegen duslar dostluk Taşlap gitken yarlar şit yar Bir yığılgaş duralsan ümitin var Var kişinne jayap tarafas Bir yığılıp durgan yığılmaz Alga atla birgine kilimi jirge yaz Var kişinne jayap tarafas Bir yığılıp durgan yığılmaz Alga atla birgine kilimi jirge yaz Bilasizmi mine bereke şakta Bizge bir köp kunaklar kireleri Tabun artlarında motor ettirip Süleşip oturganda Dostlar aytışkanda iki kişinin birisi basıp Men sizge köngül tınışlığı tileyim dep ayteleri O vakıtta yaşlık bilen balaşak bilen men onu anlamaganmın Mine bugün yıllar ötkenden soň men Sizdin karşınızda basıp Tügel anlap Hemme barşağızga da köngül tınışlığı tileyim Men yaratam sizni Bütünüzde de ayrım ettirin Var kişinne jayap tarafas Bir yığılıp durgan yığılmaz Alga atla birgine kilimi jirge yaz Var kişinne jayap tarafas Bir yığılıp durgan yığılmaz Alga atla birgine kilimi jirge yaz Tagın bir tapkır Var kişinne jayap tarafas Bir yığılıp durgan yığılmaz Alga atla birgine kilimi jirge yaz İssungu tapkır Var kişinne jayap tarafas Bir yığılıp durgan yığılmaz Alga atla birgine kilimi jirge yaz Birgine kilimi jirge yaz Birgine kilimi jirge yaz Rahmet ikser ТМТВ Что такое авторское ателье Елдыс Мухамедяновой? Это настоящий качественный пошив и ремонт одежды. Отличный способ подчеркнуть вашу индивидуальность, персональный подход к каждому заказу. Авторское ателье Елдыс Мухамедяновой, улица Мавлютова, дом 42, офис 4.
Hürmetli dostlar, men Gulnaz Asayeva sizni o'zimning real konsert programmama chaqiraman. 24 yanvar Krasnoyar, 28 Kumurtau, 29 Starlitomoq, 30 yanvar Belaybey, 31 To'ymazi, ham 1 fevralda sizning barig'ingizni Oktyabrskiy qolasida kutib qolaman. Motorim, sen yasagan şey bigraklarda tamli bo'la. Siri narsada oning? Mana oning siri. Доброе утро degan shay yangi kunga kuch beradi. Добрый день degani ruhni ko'taradi. Добрый вечер tinchlantiradi. Shaylariga tamli bo'lsin. Fabrika здоровых продуктов şeylerin kibit noktalarından izlegiz. Tomosha prodyuserlik o'zagi taqdim etadi. Boshqirdiston Qorshol, Rifat Zaripov, Super Show 5. Yangi programma, yangi shirlar, yangi mazaklar. Aman kızga barab yaratasınmı diyse 31 yanvar, 1-2 fevral, Neftekama, Ishi, Og'ide, Durte, Boltash, 5 Tatishli, 6 Barda, 7 Chernushka, 8 Quyida, 9 Yonaul, 10 1 11 Durtili, 12 Kushnaryanka, 13 Raevka, 15 Bovli, 16 Miyaka, 17 Starlevat, 18 Fyodorovka, 19 Malauz, 20 Bustak, 21 Tulbozi, 22 Shishma, 23 Davlakan, 24 Starlitomoq, 25 Qondira, 26 To'ymazi, 27 Oktyabrskiy, 28 fevral Choqmag'ish, 1 mart Urga Yarkay. Bilishmalar uchun telefon 8917 444 88 77. TMTV TMTV Balıktan steak, balık şaşlığı pişiru, Fransuz tilini öğrenu, hem azır kuyga tekst yazı sürlerin bilesigiz kilse, şirattagı temli kreş topşuruğun qoragız. Bizde qonaqta yaş populyar jırçımız Ramil Aymaddinov, hem bir ko'p populyar jır tekstları avtori Anna Popova. Şimbe kunduzgi saat 11'de Tatmuz TV kanalında temli kreş qoraybiz. TMTV Her bir xo'jabikaning o'z siri, o'z liniyasi. Garmoniyada bo'l. Yoqtiliqqa umtul. Palitra bilan o'yna. Yangilik izla. O'z liniyangni sayla. Traditsiyalarni saqla. Ko'kmara, ishonchli, sifatli, yoqti, turli tusli. Vaqt bilan sinalgan sovut sava. Ышандырма жыры белән хит парадыбызда катнашучы Лилия Хайруллина Инстаграмда да, ВКонтакте шелтәрендә дә бик актив. Ул иртәнге ашларында, кичке эшләрендә реферат язып, укуга әзерләнеп утырганнарында фотога кертеп куя. Ләкин Лилия рекламалар белән бик шөгыльләнми. Реклама куярга сораучылар күп, ләкин мин моны кирәк дип санамыйм. Үземә охшаган җирләрне генә тәкъдим итә алам, диде җырчы. Qorang'ida shavlang yuqa shig'ar Dumanlarda o'ylaring shu alla Kutmim deysang, pulamni bermaysan O'tganlarga qaytmim deysang Suyib o'tdi deb ishondirma Ishonasın mening birga kelmay qanotlarimni berib qo'yilma Shunga qadar bir boshimda
ışandırma suyum. Kilmi ışanasın da, kilmi ışanasın da, ışandırma suyum, ışandırma suyum, ışandırma suyum, ışandırma suyum. Kilmi ışanasın da, kilmi ışanasın da, ışandırma suyum, ışandırma suyum, ışandırma suyum. Kilmi ışanasın da, kilmi ışanasın da, ışandırma suyum, ışandırma suyum, ışandırma suyum, ışandırma suyum. Işandırma suyum. Айрат Сафин белән диджей Радик социаль челтәрләргә бөтенләй фотолар кертми дисәк тә була. Дөресрәге, иҗатларына бәйле бергә төшкән фотолары әз. Радик Мәскәүдә уздырылучы төрле чаралар афишаларын кертсә, Айрат спортзалдан селфилар юллый. Ышанмасагыз, үзегез кирип карагыз. Әлегә алар башкаруында ике йөрәк җырын тыңлабыз. Kaderli bala. Бар анай. Тәрәзәдән күзіңді алмайсың бит анайым. Бар берсәк тышка чык. Бар яхшы балам, бар. Үсіп жеткен ара, бүгін бізде гірлеп туй бара. Матур үстәләр кырылған, дос туганнар жиыла. Бір-біріне сірлі көзлері, нұрдай балқы езлері, көңілләрін жилікіні дірі, әші сөзлері. Өстеймәсін пары мәңгі бірге бұлсынlar. Икі йөрәк, икі яр, икесі де ғаршықлар. Бәрдер біріп балдар киіп, қанатланып ұштылар. Икі йөрәк, икі яр, икесі де ғаршықлар. Бәрдер біріп балдар киіп, қанатланып ұштылар. Сөзімға барады. Сұққан едім бір чеберкі сіздерге. Мәхәббәтнең шәшәгә туы, йылдызларның балкуы, ике йөрәк парчалы, иртәнге таңнар атуы. Бер-беренә серле күзләре, нурдай балкы йөзләре, күңелләренә җилкендерә, әши сүзләре. Күстимәсен пар мәңге бергә булсынlar. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә ғашиклар. Бәрдәр биреп балдар киеп, канатланып ұштылар. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә ғашиклар. Бәрдәр биреп балдар киеп, канатланып ұштылар. Дуслар, туганнар шын күңелдән котлыйлар. Тормышларында гел булсын ак юллар. Шундый матурлар, икесе дә ғашиклар. Күз тимәсен пары мәңге бергә булсынlar.
Илназ Бах ВКонтакте һәм Instagram кебек социаль шелтәрләрендә бар. Аны нәкъ шулай Илназ Бах дип ятабы була. Аның профиле башкалардан әллә ни аерылмый. Концертлардан, мәҗлес, фотосессияләрдән фотолар. Ләкин шунысы үзенчәлекле. Ул уллары белән төрле кызыклы видеолар кертә. Өч баһадир әтисе Илназ Бах бүген 5-нче урында. Uzak görüşmesek, haller bilişmesek, yüreğerini bilmemin işlerge. Yar yele, sin var, yar yele, min var, nihal tuğanım deyip yaşarge. Uzak görüşmesek, haller bilişmesek, yüreğerini bilmemin işlerge. Seni minim türegim, min senin türegim. Yaşasakça türlü dürekte, gülüş yaşagın kıya, jimirle kıya. Doğan yaşı her şa yürekte. Yar yele, sin var, yar yele, min var. Nihal tuğanım deyip yaşarge. Uzak görüşmesek, haller bilişmesek, yüreğerini bilmemin işlerge. Әлбәттә, һәр вакытта да шулай итеп туганнарча яшәргә язсын, дуслар. Туганнар бер-беребезне онытмый, бер-беребезне кадерлик. Бу дөньялар 3 тиенлек булса да, бер генә яшибез, берәгәйле яшәргә кирәк. Бергәләп, яр яле, син бар, яр яле, мин бар, нихәл туганым дип яшәргә. Uzak görüşmesek, haller bilişmesek, yüreğerini bilmemin işlerge. Yar yele, sin var, yar yele, min var, nihal tuğanım deyip yaşarge. Uzak görüşmesek, haller bilişmesek, yüreğerini bilmemin işlerge. Uzak görüşmesek, haller bilişmesek, yüreğerini bilmemin işlerge. Birge şoyun adı bitirip yaşarga nasip etsin Xuday. Avurtmağız, şirlemağız, selamat olunuz. Алсу һәм Азат Фазлыевларның Instagram шелтәре фотоларга бик бай. Алар төрле чаралардан да үзләренең гастрольләре турында постлар кертәләр. Ләкин шулай ук җырчыларның әтегәлерәк әйткәндә Алсуның бите рекламаларга бай. Алсу үз диварына киемнәр, продукция, төрле җиһазлар рекламаларын кертә. Ишан синең яныңа җыры белән Фазлыевлар гаиләсе бүген 4-нче. Ул әле дә табылмаган. Кайбер галимнәр фикеренчә, хәзинә әле дә Әҗем мәчете астында ята.
Demek babay meni aldamagan. Hicim meşidi. Hazine. Күзләрен карасы бигрәк сагындырды, ышкыннары йөрәктә утта яна. Җилләрнең җиттезен җигеп җилкәннәремә, очам синең яныңа, яныңа. Җилдә, буранда димин, беләсә дә тотмый юлларында. Йөрәк сөюгә тулган, очам синең янарыңа. Җилдә, буранда димин, беләсә дә тотмый юлларында. Йөрәк сөюгә тулган, очам синең янарыңа. Alo әнем. Хәзер кайтабыз әнем. Иллеге илле. Коя телисең. Шунда алып барам. Мен сені жанашым елмайып каршылармын, ягымлы карашларым иркәләр. Яраткан йөрәкләр һичшиксез кавышалар, мәхәббәткә юк бит ул киртәләр. Җилдә, буранда димин, беләсә дә тотмый юлларында. Йөрәк сөюгә тулган, очам синең янарыңа. Җилдә, буранда димин, беләсә дә тотмый юлларында. Йөрәк сөюгә тулган, очам синең янарыңа. Her yaratkan parada ayrım bulgan şaklarda bizning kebek sanayım ötken minutlarını. Сагыну мыңына төсіп ничек булса да, берүк көтүп алыгыз ярыларыны. Җилдә, буранда димин, бер нәрсә дә тотмый юлларымда. Йөрәк сөюгә тулган, очам синең янарыңа. Җилдә, буранда димин, беләсә дә тотмый юлларымда. Йөрәк сөюгә тулган, очам синең янарыңа. Йөрәк сөюгә тулган, очам синең янарыңа. Синең янарыңа. Җырчылар арасында иң тыңчылар бармы? Сауат Миңнеханов һәм Гүзәлем өендә ни өчен савыт саба коела? Кайсы резидентка бер туктаусыз күз тия? Бу хакта һәм җырчылар тормышыннан башка мистик вакыйгалар турында тулырак топ-клип тапшыруының сихерле чыгарылышында пәнҗешәмбе кичке 7-дә Такмыс ТВ'да очрашырбыз. TMTV 7:00 агентларын нәрсә берләштерә ала?
Әлбәттә, бер максат. Максат сезнең хәерле иртәгез. Уян Татар 7:00 агентлары. Һәр иртә Татар радиосында. 2 февраль. Концерт-холл Эрмитаж. Эксклюзив кичә. Анна. 30-дан артык популяр эстрада артистлары бер дулкында, бер сәхнәдә. Элвин Брей, Ландыш Нихметҗанова, Айрат Сафин, диджей Радик, Раяз Фасыйхов, Салават һәм Гүзәл Минихановлар һәм башкалар. Билетлар саны шикләнгән. Билетлар кассир.ру сайтында. Белешмәләр өчен телефон 8 987 232 6605. Татар радиосы тәкъдим итә. Робопати! Тимер йөрәкләрне эретерлек кайнар дискотека. Изгевали, Лилия Гыйматдинова, Альберт Нурминский, диджей Радик, Фәрит Низамиев, Диля Булат Нигъматуллиннар, Реза Синирә Рамазановлар, Салават һәм Гүзәлем, Хаким, Гүзәлия, Линар Яшин, Илназ Гарипов, Айрат Сафин, Раяз Фасыйхов, Мөнир Рахмаев, Илмира Нагыймова, Ландыш Нихметҗанова. 14 февраль Эрмитаж 297 43 77. Ничек инде кайда? Үземнең яраткан изумруд кибетендә. Сөйгәннәрегезне изумруд кибетләреннән эзләгез. Зинира һәм Ризат Рамазановлар концертларына рәхим итегез. 19 февраль Яңа Шишмә, 20 Сәлмә драм театр, 21 Балташ, 22 Алексеевск, 25 Базар Алматар, 26 Кама тамагы, 27 Запас, 28 февраль Буа, 31 март Казан, Уникс. Илсия Бадретдинова һәм аның төркеме Башкортстанда 31 гыйнвар Кыргыз Миякә, 1 февраль Уфа. Яңа программа. Без Корстон представляет «Князь» с презентацией альбома «Узники долины снов» и хитами группы «Король и Шут». 31 марта. Подробности 279 30 79. Запрещено для детей. TMTV. Ниһаят, дуслар, хит парадыбызның беренче өчлегенә дә аяк басты һәм биредә Рифат Зарипов. Дөресен әйтергә кирәк, җырчы социаль челтәрләр белән соңгы арада гына куллана башлады. Үзе дә ул башта Инстаграмын тормыш иптәше Диләрә алып баруын белдерде. Рифатның Инстаграм челтәрендә бер реклама да юк. Сез минем белән биергә теләмисезме? Юк, теләмим. Нәрсә телисез? Җилектән баш тартмас идем. Җиләк. Исеңдәме, ялгыш кына син үземә күзләр салдың. Мин юләр, шуннан бирле телсез калдым, өнсез калдым. Уйладыңмы, юләр диеп, юләр булсам булыйм әйдә. Шулай да син бит хәзер үземнеке бөтенләйгә. Уйладыңмы, юләр диеп, юләр булсам булыйм әйдә. Шулай да син бит хәзер үземнеке бөтенләйгә. Исеңдәме, ялгыш кына иңнәремә башың салдың. Мин юләр, шул мизгелдән башсыз калдым, ашсыз калдым. Уйладыңмы, юләр диеп, юләр булсам булыйм әйдә. Шулай да син бит хәзер үземнеке бөтенләйгә. Уйладыңмы, юләр диеп, юләр булсам булыйм әйдә. Шулай да син бит хәзер үземнеке бөтенләйгә. Сез безнең белән биергә теләмисезме? Юк, ардым. Исеңдәме, ялгыш кына колагыма бер сүз салдың. Мин юләр, бу юлда телсез калдым, өнсез калдым. Уйладыңмы, юләр диеп, юләр булсам
bulsam bulayım eyde şulayda sen bit hazır Üzümniki bütünlüğe Uyladın mı? Yüler diye büyüler bulsam bulayım eyde şulayda sen bit hazır Üzümniki bütünlüğe şulayda sen bit hazır Üzümniki bütünlüğe Üzümniki bütünlüğe Музыкаль бейклигебезнең икенче урынында Рөстәм Закиров. Рөстәм абый рекламаларны гына түгел, хәтта фотолар кертүнең дә авырсына икән. Вакытым да җитми, процессын да бик аңлап бетермим ди ул. Җырчы белән аралашасыгыз килсә, шалтыратырга кирәк дуслар. Язышып аралашу аңа ошамы икән? Ömürler ütkende, yumgaklı sütkende, tabıda yanlara yazmışlar. Ülkenim, ülkenim, qaytmaslık yıllar var, yaşlarga şılanıgan yalgışlar. Uturmuş yaşınlar sızgan yok, yıldızday atılgan bir ara. Ömürler sularda yağadi, dikmege şırlanmay şırlarda. Yıllarның şatında, ömürlük matında, kütesin komanda şabışlar. Düğününe şilkide üttenler izinden tabılgan kadirli tabışlar. Uturmuş yaşınlar sızgan yok, yıldızday akılgan bir ara. Ömürler sularda yağadi, dikmege şırlanmay şırlarda. Anayı alasın, utlarda yanasın, Tıyganda ötkenler yarasa. Sızılatmaz işinge canın bu haletin, var bir davasını davasın. Uturmuş yaşınlar sızganıyor, yıldızday atılgan bir ara. Ömürler sularda yağadi, dikmege şırlanmay şırlarda. Uturmuş yaşınlar sızganıyor, yıldızday atılgan bir ara. Ömürler sularda yağadi, dikmege şırlanmay şırlarda. Dikmege şırlanmay şırlarda.
Хит парадыбызның бүгінгі абсолют лидері Айдар Галимов. Социаль шелтерлерде Айдар Галимовқа бағышланған группалар шақты көп. Оның хәтта Инстаграмда шәхси профилі де бар. Ләкин әлігі профилда шындылап ул түгел, аның администраторы отырам. Маға қарамастан ул һәр дайым фото, видеолар белән тулландырып тора. Йөрәк ержері белән Айдар әфәнде бүген беренче. Жилдай ғымыр өтті күйе біз шуңа, уақытынан ерті жүрек сыр беріп қойма, яшибіз әлі тынмағына. Кейді күннер, келі де кетті, яшидік кеше. Келсін күннер, берішмә жүрек, еш деп яшырға керек. Кетсін күннер, берішмә жүрек, еш деп яшарға керек. Исә жилләр исә дә исә, жилескен яққа исмәдік ят исәбінә. Күкрәктә йөрәк типкәндә яшибез әлі, ғүмірнің бит ең матур мәлі. Кетті күннер, келі дә кетті, яшидік кеше. Кетсін күннер, берішмә жүрек, еш деп яшарға керек. Байлық түгел бай болу кісі, нилерің бар өзіңнен сын қалдырып кеттер. Жиллерге ұшымаслық болсын төккен күшлерің, алсын жүрді матур ішлерің. Кетті күннер, келі де кетті, яшидік кеше. Кетсін күннер, берішмә жүрек, еш деп яшарға керек. Кетсін күннер, берішмә жүрек, еш деп яшарға керек. Келі де кетті, яшидік кеше. Кетсін күннер, берішмә жүрек, еш деп яшарға керек. Кетті күннер, келі де кетті, яшидік кеше. Кетсін күннер, берішмә жүрек, еш деп яшарға керек. Кетсін күннер, берішмә жүрек, еш деп яшарға керек. Бүгінгі әлігі мезгілді тәмамлайық достар. Барығызға да көңілі эш атналар тілеп, мен Ранил Нуриев сізнің білән сау булашам. Виртуаль тұрмыштан арынып, шын тұрмышқа күз салығыз, кеңейтіп сулағыз, стереотиплар білән яшәмәгіз деген тілекте қалам. Келесі очрашуларға қадар. Пока.
Ирке сабый шағым Көшіліңнәріңні қошуым Сенен яқылау Үзіліп келгеннәрім Бар дүнияға шықса шуым Бала шағым Йыллар ағымында Жиллер кебек Сезілмей узды Сенің янда Мен хаманда сабый Әтікейім сенің бәләкей қызым Сен өзіңді сабый көңілі бит Шешілеріңе шолар кірсәді Балам дейіп татылы көшітен әшің Юртәсің мі қоманы күсәңді Бала шағым Йыллар ағымында Жиллер кебек Сезілмей узды Сенің янда Мен хаманда сабый Әтікейім сенің бәләкей қызым Сүзлісін тек қарашың жейді Жылы яратуың сөйлерге Сенің қызың зор тұрмышта қазір Енді насипын қысыерге Бала шағым Йыллар ағымында Жиллер кебек Сезілмей узды Сенің янда Мен хаманда сабый Әтікейім сенің бәләкей қызым Бала шағым Йыллар ағымында Жиллер кебек Сезілмей узды Сенің янда Мен хаманда сабый Әтікейім сенің бәләкей қызым Әтікейім сенің бәләкей қызым Без хитнең ничек яңгырарга тиешлеген беләбез. Сыйфатлы клипларны без төшерәбез. Йолдызлар кабзабыз. Актуаль тапшырулар әзерлибез. Татар җырын популярлаштырып, туган телгә мәхәббәт уятабыз. Без буларны бары тик сезнең өчен генә эшлибез. Татар музыкаль телеканалы Татмус ТВ. Без бергә буларга тиеш. ТМТВ. Что такое авторское ателье Елдыс Мухамедяновой? Это настоящий качественный пошив и ремонт одежды. Отличный способ подчеркнуть вашу индивидуальность, персональный подход к каждому заказу. Авторское ателье Елдыс Мухамедяновой, улица Мавлютова, дом 42, офис 4.
Эльмира Сулейманова концертлары Казанда. Махсус кунакlar Рамил Галимжанов, Илшат Сафин. 6-7 февраль филармония. Рәхим итегез. Моторлар төзелеш мәдәният сарайында Авыргазы моңнары дип аталган яшь композитор Фина Абдуллина концерты. Катнашалар Авыргазының яшь талантлары һәм танылган сәхнә осталары Марат Шайбәков, Дамира Саетова, Гөлназ Фәхретдинова, Айтуган Гайзуллин. 8 февраль кичке 7 билетлар мотор төзелеш мәдәният кассасында. Матурым, син ясаган чәй бигрәкләр дә тәмле була. Сире нәрсәдә аның? Менә аның сире. Доброе утро дигән чәй яңа көнгә көч бирә. Добрый день дигәне рухны күтәрә. Добрый вечер тынычландыра. Чәйләрегез тәмле булсын. Фабрика здоровых продуктов чәйләрен кибет товарыннан эзләгез. Яршаулы, якташыңны каршы ал. Эстрадабызның йолдызы Рамил Закиров сезне барыгызны да үзенең дәртле концертына чакыра. Кабатланмас атмосфера, халкыбызның моңы, заманча музыка барысы да булачак. 16 февраль Таратадыкова исемендәге концертлар залы. Килсәң, дәртләнеп китәрсең. Катнашалар Гөлназ Батылова, Салават Гүзәлем. Балалы солянка! Ура! Зур гаилә концертына барабыз! Танылган артистлар үзләренең балалары белән бер сәхнәдә чыгыш ясый. Лануш Непочанова, Иркә, Илназ Бак, Сәйдә Мөхәммәтҗанова, Ринат Валиев, Әсгать Ханбулат Исмәтовлар, Илмира Нәхимова, Руслан Кираметдинов, Люция Хамид, Юсуф Бикчантаев, Закир Шахбан, Диля Нигъмәтуллина, Хәмдүнә Тимергалиева, Рамил Шарапов, Рифат Заипов, Илдар Хакимов, Гүзәл Уррасова һәм башкалар. 27 гыйнвар, Unix 297 43 77. TMTV. Безнең әбиләр кышка яшелчәләр тозлап, бияләйләр бәйлейди. Ә сез оныкларга нәрсә бүләк итәсез? Instagramга лайк куеп, кышкы плейлист ясап бирәсезме? Салкыннар көтмәгәндә килгән кебек, мин Ландыш Нигъмәтҗанова да шулай көтмәгәндә пәйда булырга яратам. Хәерле кич, дуслар. Татар эстрадасының иң кайнар яңалыклары белән танышырга әзерсез икән, без озакка сузмыйча шоу-без тапшыруының яңа чыгарылышын башлыйбыз. Киттек. Илназ Гариповның бер җитешмәгән җире юк. Аның Instagram шилтәрен карасаң, ул әле тау шуып йөри, әле концертка әзерләнә. Менә күптән түгел Илназ Илфак Шихаповның истәлегенә багышлап җыр иҗат иткән. Җырның сүзләрен Илфак абыйның дусты Ринат Галиаскаров язган. Көйне Илфак абыйның стиленә охшатып язарга тырыштым. Исән булса, ул аны шулай язган булыр иде мөгаен, дип сөйләде Илназ. Ул җырны нәкъ Илфак Шихапов кебек үк гитарада уйнап башкарады. Миллениумнан озынмы, сыйрат күпере, Оксинтыздан да яманмы, тамут түтіні, Ыжмақта көрінгәліне, бірәр зур түрә, Утсуға, газға түләулер, айдамы келә. Нишек анда тұрып ята, иртә киткәннәр, Кайсыбыз төр ашираты, кемне көтәләр. Нишек анда тұрып ята, иртә киткәннәр,
Кайсыбыз тора чиратта кимди күтәләр? Илсия Бадырдинованың урындыгын урлаулары хакында барыгыз да ишеткәнсездер. Хафаланырга бердә урын юк. Урындык кире кайткан. Илсия үзе бу хакта менә нәрсә сөйли. Интернет каратырга дип егетләр чакырган идем. Кирделәр, карадылар. Тубереткамны алып коридорга чыгып киттеләр. Әйләнеп кайтмагач, чыгып карасам, урындык та юк, егетләр дә юк. Җырчы концертына ашыккан була. Шуңа фатирын бикләп чыгып китә. Шул вакытта егетләр дә кире килә. Күрше подъездга кирип, нидер рәтләп кергәннәр икән, дип килеп сөйләде Илсия Бадырдинова. Кадерлесе идем кадерлемнең бәхетемнән, язмыш көнләште ялгызлыктан, җаным өшегәндә җылы итеп миңа эндәштең, мин җылыга шундый мохтаҗ идем, арган иде йөрәк сагыштан күкрәгенә, башым куйдым ялгыш, мин генәме шулай ялгышкан, мин җылыга шундый мохтаҗ идем, арган иде йөрәк сагыштан күкрәгенә, башым куйдым ялгыш, мин генәме шулай ялгышкан. Айгөл Бариева, Лилия Муллагалиева, Гөлнара Габидуллина һәм тагын берничә татар эстрадасы йолдызлары тырышып-тырмашып Фирдүс киленә бии. Булар нишли икән дип карасам, Фирдүснең туган көненә әзерләнәләр икән. Барыбызны бергә җыеп, сүгә биергә өйрәтте Тимаев. Нәрсәләр булып бетәр инде, дип белдерде кызлар. Борчылмагыз, җырчы гына түгел, бии торган җырчылар булып китәрсез кызлар. 11-нче сыйныфта укыганда имтиханнарга гына әзерләнәләр дип уйласагыз, ялгышасыз. Яшь, талантлы җырчыбыз Лия Шамсина имтиханнарын читкә куеп торып, яңа клип төшергән. Нинди җырга икәнен әлегә сер булып калсын. Ләкин клип якты төсләргә бай, матур һәм позитив булачагына ышандыра алам. Дусларым белән узгангадырмы, клипны төшерүне авыр дип кабул итмәдем. Съемкалар бик күңелле үтте, дип сөйләде Лия. Зур түземсезлек белән әлеге клипны экраннарда көтеп калабыз. Әйдәле икәүләп тылсым иленә, тыңлашы колак сал әйткән сүземә, нәкъ шунда ачылыр тылсымның сере, мәхәббәтнең сихере. Булырмын була мин әкияте кыз түгел, кыз йолдыз, атылып төшәрмен синең кулыңа, яктыртырмын юлыңа. Синең иреккә чакыта, рәхәт иреккәм шул чакыта, әйтерсең лә синең белән әкиятә синең иреккә чакыта, дөрләп тылсымлар, иң кисләр янна чакыта. Татар эстрадасын берсеннән-берсе матур клиплар белән тулыландырып торучы TMTV Production коллективы чираттагы иҗат җимешен тәкъдим итәргә әзерләнә. Киләсе атнада талантлы җырчы Мәдинәнең «Вакыт җитмәде» җырына иҗат ителгән клипы дөньяга күрәчәк. Әлегә аның тизерын карап илһамланып алыйк. Тормыш баскан ябык иңенәреңнән, кочакларга вакытым җитмәде. Узган атнада Дамир Зинатуллинның «Тагында» дип аталган клибының тизерын күрсәткән булсак, бүген TMTV Productionның иҗат җимешен тулысынча карый алырбыз. Игътибар экраннарга. Сүнгән хисләр синең янда кабына, онытыл
Хан мәхәббәткә табына Серле күзләреңә сөеп карыйм да Сөям сине сөйгән сайын тагында Тагында сагынам тагында Син хәтта янымда булсаң да Зур өмет бирдең хыялымның Сүнегән чагында Тагында сагынам тагында Син хәтта янымда булсаң да Зур өмет бирдең хыялымның Сүнегән чагында Тусак әгәр без яңадан дөньяга Алып китсә язмыш төрле якларга Эзләп табып сине меңнәр яныннан Ашык булыр идем бәлки тагында Тагында сагынам тагында Син хәтта янымда булсаң да Зур өмет бирдең хыялымның Сүнегән чагында Тагында сагынам тагында Син хәтта янымда булсаң да Зур өмет бирдең хыялымның Сүнегән чагында Сагынмаган тоймый сагыш зарында Ләкин белмим мәхәббәтнең барында Әлдә ярый җаным син бар янымда Яшем сиңа булган сөю хакына Тагында сагынам тагында Син хәтта янымда булсаң да Зур өмет бирдең хыялымның Сүнегән чагында Тагында сагынам тагында Син хәтта янымда булсаң да Зур өмет бирдең хыялымның Сүнегән чагында Дамир Зинатуллинның өр-яңа клибын карадык. Хәзер исә аның репортажына да күз салыйк. Бүгенге чыгарылыш өчен Дамир бик матур үтә дә моңлы сандугачыбыз Эльмира Нагыймова белән әңгәмә кырган. Моннан ни килеп чыккан? Хәзер күрегез. Сәлам дуслар, шоу-біз тапшыруында бүгін қонақта Татар жыры фестивалі лауреаты, Татмус ТВ премиясы иесі, ғұмумен популяр артист Эльмира Нагыймова қонақта. Біз аның білән бүгін тюбингларда таудан шуашақпыз һәм қызықлы мезгілләрне алдағы минуттарда көрерсіз. Эльмира, сәлам, неше хәлләр, нешегрәк келіп жеттің? Сәлам Дамир, сәлам хөрмәтле ТМТV каналын караучы тамашачыларыбыз. Әйбәт килеп җиттем бүген, көне дә шундый теге аяз, субханалла, әйбәт килеп җиттек. Біз бүгін сенің белән тауда шуашақпыз. Тюбинглар белән гомумән танышмы син? Тауда соңгы тапкыр кайчан шуган идең әле? Тауда соңгы тапкыр кайчан шуганымны хәтерләмим. Бәләкәй чакта гына шуганмын кебек. Тюбингта гомумән бүген беренче тапкыр сезнең белән шуашакмын. Нинди экстремаль спорт белән син шөгыльләнгәнең бар алайса? Мин яратам аттракционнар, шундый теге бик биекме, бик куркыныч. Гомумән анда минем даже Руслан утырмый, андый мин шуган аттракционнарда инде. Барлык репортажлар шын вакытта төшерелә, барысы да шын эмоциялар. Төшәсеңме юкмы? Миңа карап куркынасың. Юк, син
Пять. Вот арка verildi. Mikrofon koya. 2018 жылға аяқ бастық. Енді жаңа айларда зор грандиоз пландар тізіп қойдың енді? Түзә башладық енді. Шулай ук мына концертлар эшләргә, клиплар төшерергә Алла берсә, безнең Руслан белән дуэтка төшерәсебез килә инде, хыялда бар. Булай төшергәне бар безнең, ул минем клипта төшә, мин аның клибында төшә, ләкин җыр бер. Ләкин аныкы яки минеке инде. Безнең бер җырга, бер дуэтка бер матур клип төшерәсе килә. Аннары инде фатир аласыбыз килә безнең иншаллада. Алла берсә, бу елны без менә планга куйдык. Казаннан нигә дип сорасаң, нигә түгел дип сорасаң, Казанда безнең ничектер әниятиләр юк янда. Безнең ике бала бит инде, аларны калдырып китергә авыр. Кая калдырасың Казанда? Иншаллада инде әти дә, әни дә якын, минем авылда якын. Менә шунысы бик яхшы, шуңа күрә Шалуда инде Алла бер сәлтәсен. Шалуда хәзерге мизгилдә син фатир алабыз дисең. Әтиәннәр изә торасыз? Әтиәни дә торабыз, әйе. Аңлашылды. Ничегрәк икән ул, мин әле менә хәзер генә күз алдыма китердем. Мин уйлыйдым, сез үзегезнең аерым фатир белән. Беләсеңме, Дамир, бик яхшы. Әти-әни янында тору бик яхшы. Чөнки Русланның әнисе гомумән миңа бик якын. Әни, ул минем үз әнием кебек. Ул менә безнең характерлар бик ошаган. Без гомумән аның белән бик төскә биткә дә ошаганбыз. Бирок кая чыгып кирсәк, мине таныйлар да әйтәләр: "О, сез әниегезгә ошагансыз икән бит" дип. Мин бит булай бит инде, әти кызы, минем әнием. Мин әнигә гомумән ошамаган, үземнекенә инде. Шуңа күрә Руслан мине әнисенә ошатып тапкан. Безнең теге мөнәсәбәтләребез бик яхшы. Бик рәхәт миңа. Әти-әнидән торырга китәсе дә килми хәтта, но ничектер теге бар инде, теге гаилә бит инде, без инде хәзер тулы гаилә, субханалла, ике бала белән бит инде безгә үзебезгә генә торырга кирәк инде. Но китәсебез килми безнең әти-әни яннан. Русланның да китәсе килми, минем дә китәсе килми. Моның төп сәбәбе инде ул да булса, алар сезгә ярдәм итеп торалар. Ярдәм итүдән тыш иң мөһиме сезнең мөнәсәбәтләрегезгә кысылмыйлардыр инде. Кысылсалар сез анда озак тормас идегез, әйме? Юк, кысылмыйлар. Кысылмыйлар, вообще молодцы. Алар бик шундый гадиләр. Алар шулай ук ярдәм итәләр инде бик каты бала үстерүгә. Минем бит инде Камил ул гомумән әби малае. Ул әбисез бер көн, ике көн яши алмас. Мин менә хәтта әйтәм, фатирны алсак та менә юл аша аларга кирәк, чөнки җылы юл менә әби белән үстебез бит инде гастрольдә, инде әби малай инде гомумән. Минем әниләргә дә бик кайтмый ул. Юк, мин әби белән калам, барыгыз кайтыгыз дип әйтә дә ул. Менә 4 яшьлек малай, менә шундый. Үзеңнең әти-әниләрең теге көнләшмәләр түгел инде, бераз күбрәк бит инде Русланның әти-әниләре белән аралашасыз димәк буласыз. Үзегезнең, синең әти-әниләрең ничегрәк, реакциялары нинди? Алар бик әйбәт, аларда бит минем сеңлем, энем, аларның үзләре, алар мәш килеп яталар анда. Но теге аныклар мәсьәләсендә дигәндә инде минем әни көлеп әйтә инде: "Ярар, Камил, улым, бар, син чалым, ни оныгы, менә Ясминә безнеке" дип шулай көлеп әйтә инде. Аны икесен дә яраталар инде, бик нык яраталар. Гомумән минем Ясминәм, икенче кызым инде. Ул беренче аныкчы дип әйтим инде, минем яктан да һәм Русланның ягыннан да. Ул анда башка кызлар белән йөрде, рәхәтләнеп, мин бөтенсен күрдем. Кайттым да әйттем, менә мин клип төшәсең. Булды. Бүтән сораулар булмады. Кемнең җырлаган күбрәк яратасың? Кемне тыңлыйсың? Грандиоз текә шак катыргы чара. Татмус ТВ телеканалы премиясе 2017. 2 көн рәттән сезнең телекраннарда. Бары тик хитлар, бары тик популяр артистлар җомга һәм шимбә кичке 8-дә Татмус ТВ каналында. Карамый калмагыз.
Что такое авторское ателье Илдыс Мухамедяновой? Это настоящий качественный пошив и ремонт одежды. Отличный способ подчеркнуть вашу индивидуальность, персональный подход к каждому заказу. Авторское ателье Илдыс Мухамедяновой, улица Мамлютова, дом 42, офис 4. Подушки от 110 рублей. Одеяло, матрасы, постельное белье, домашняя одежда из Иванова по ценам производителя в магазине «Реальный сон». Поперечно-авангардная, 15. Телефон 278 6200. Матурам, сине саган şey бигрәкләр дә тәмле була. Сире нәрсәдә аның? Менә аның сире. Доброе утро дигән шәй яңа көнгә көч бирә. Добрый день дигәне рухны күтәрә. Добрый вечер тынычландыра. Шәйләрегез тәмле булсын. Фабрика здоровых продуктов шейләрен кибет нукталарыннан эзләгез. Агросила компаниясе яңа ел бәйрәме белән котлый. Өстәлләрегез сый-нимәттән сыгылып торсын, тәмле, сыйфатлы ризыкларга бай булсын. Файдалы ризык табигатыбыз биргәннән файдаланып, үз продукциябызны җитештерергәндә генә була. Агросила, сәламәт тормыш һәм сәламәт дөнья. Ничек инде кайда? Үземнең яраткан изумруд кибетендә. Сөйгәннәрегезне изумруд кибетләреннән эзләгез. Бу бит хит-парадтагы җырчылар, музыкаль койма концерты. Әлфинә Әсгамова, Рөстәм Закиров, Алсу Абелханова, Айрат Сафин, Мөнир Рахмаев, Фәрит Низамиев, Алсу Хамазат Фазлыевлар, Хәмдүнә Тимергалиева, Илсап, Ришат Фазлыәхмәтов, Илмира Нәгыймова, Илдар Әхмәтов, Иркә, Ландыш Нигъмәтҗанова һәм башка бик күп популяр җырчылар. 3 февраль, Филармония, 297-40-77. Илсия Бадретдинова һәм аның төркеме Башкортстанда 31 гыйнвар, Кыргыз Миякә, 1 февраль Уфа, яңа программа. Без Сәламнәр һәм котлаулар өчен һәр вакыт сәбәп бар. Аларны үз вакытында җиткер. Татар радиосында кайнар 60 минут. Hotline. Көн саен, көндезге сәгать 1дә һәм кичке 7дә. Плюс ял көннәрендә иртәнге 10да. Hotline. TMTV. Сөйләшеп алган ничек хәлләр? Кырысың. Син шудыңмы әле таудан? Шадыңмы? Бүген син шалдан Казанга нәрсәгә килдең? Килек. Нәрсә өчен килдең? Кирәк булды? Кемне күбрәк яратасың? Руслан әтинеме яисә Илмира әниеңнеме? Әнине, әтине. Кемне күбрәк? Икесен дә берме? Кем сине күбрәк ярата? Бөтенесе ярата. Кем сиңа бүләкләрнең матуррагын, тәмлерекләрен бирә? Җиләк осый бит. Җиләкне кем алып бирәсең? Әбиме? Кемнең әбисе? Ләми. Карале, әтиәннәрең син кемгә күбрәк ошаган? Хорошо. Хорошо? Кемгә күбрәк ошаган? Карале, мин сине сәхнәдә күргәнем бар, әйме? Син җырлыйсың икән. Концертларда җырлыйсың да әле син аның өчен акча гына түгел, сиңа аның өчен бүләк тә бирәләр икән. Гонорар да аласың, әйме? Күп бирәләр мисең? Ничә күпме менә ничек була инде? Нәрсәләр бирәләр? Конфетлы, лили, шоколадлы, чәчәкләр. Мин сиңа, конечно, бүген хәзер үк чәчәкләр һәм бүләкләр бирә алмыйм. Җырлап күрсәтәсеңме безгә? Әйдә. Сусма буен әлләмәлек, анда салисан дугас, әйләйләмдә шунда койтым, өзелеп сағыныгыз. Алкышлыйм беренче. Бир бишне. Менә шулай, молодец. Үскәч артист булырга буласыңмы? Кемнең җырлавын күбрәк яратасың? Кемне тыңлыйсың? Кем матуррак җырлый? Әнием. 2 бала инде синдәме? Баланы кайсы вакытта табып белгергәнсеңдер, анысын белмим. Ләкин синең теге эшең, иҗатың туктап тормады. Менә шулай иҗатны, эшне туктатмыйча, 3нче бала артыннан барып кайтып теләге юк микән уйлыйсыңмы моның турында?
ижад буенча әйтә алмыйм, туктап тормады дип. Бары югалып алдым инде. Теге чыгып кына китәм эшкә. Ну, Аллаһ Тәгалә насыйп иткәч инде субханалла бала Камилебез туды. Аннары тагын теге ничектер эшләп кенә китәм. Ясминәбез туды. Өченчегә юк хәле, юк. Син теләмисеңме яисә башка? Беләсеңме, минем хыялда 2 бала иде. Кыз белән малай. Менә әгәр дә мин 2 малай тудырган булсам яки 2 кыз, өченчегә ничектер интерес булыр иде. Беләсеңме, мин ничек дөресрәге шулай әйтермен дип уйлыйм. Аллаһ Тәгалә ничек насыйп итә. Насыйп итсә эшне тудырам. Алла бирсә. 2017 ел синең өчен минем уйламамча кызыклы булды. Менә син нәрсә өчен рәхмәтле икән 2017 елга? Так, ничек кызыклы булган микән ул миңа? Уйлыйм әле. Беренчедән рәхмәтлемен шушы Татар җыры фестивалендә катнаштым бит инде. Бик матур гына клип төшердек. TMTV Production белән әткәйнең бәләкәй кызы. Бик уңышлы клип булып чыкты, субханалла. Һәм дә бик күп җырлар иҗат ителде. Иҗат буенча инде. Булай кызык әйберләр нәрсә булды микән? Беләсеңме, минем кичәгесен дә хәтерләмим. Син миннән сорыйсың шулай. Кичә бу нәрсә булганда хәтерләмим, ничектер шулай. Гел теге мәш килеп яткач, шулай инде. Ну, гомумән алганда кызык. Искә төшсәм сиңа әйтермен аны. Әткәйнең бәләкәй кызы, әлеге җыр гомумән клипы да төшерелде. Шунысы белән кызыклы һәм инде Татар җыры фестивалендә әлеге җыр белән, әлеге клип белән син җиңеп тә чыктың. Клип кызык булса да, аның төшерү процессы тагын да кызыграк була кайсат, әйме? Менә сөйләп китәле, ничегрәк булды икән? Авыр булдымы? Нинди кызык моментлары булды? Кызык моментлар ул теге тәрәзәдән төшү булды. Ой, ардык. Ул 15 тапкыр тәрәзәдән ышканмындыр. Русланның биле авырта башлады, аннары мин тота аннан. Менә шунысы иң кызык моментларның берсе булды. Аннары кызык моментлар минем әти беренче тапкыр төште бит инде. Миңа гомумән кызык булды аның эмоциялары. Мин анда, кызык булды инде. Ничек үгетләдең? Булай җиңел булды. Менә иң җиңел клипларның берсе булды. Тиз төшердек. Әллә кая барып йөрмәдек, бер җирдә. Бик рәхәт булды. Хәтеремдә иркә сабый чагым, көчлеңнәреңне кошуым, синнән яклау эзләп килгәннәрем, бар дөньяга чыкса ачуым, бала чагым еллар агымында, җилләр кебек сизелми узды. Синең янда мин һаман да сабый, әткәем синең бәләкәй кызың. Әтиң турында сорасым килә. Менә мин дә беренче тапкыр әлеге клипта күрдем аны. Ничек үгетләдең? Кайттым да әйттем, менә мин клип төшерәм. Төшәсең. Булды. Бүтән сораулар булмады. Әйтәм, мин бит эшкә. Әйтәм, эшеңнән сорыйсың инде бер көнгә, бер нәрсә булмас дидем. Шулай гына булды. Ул миңа ничектер каршы дәшә алмый, әти ул мине теге горурлана дип әйтимме инде барыбер. Мин әтинең битенә кызылы китергәнем булмады. Бала чактан ук, бәләкәй чактан ук укуын да әйбәт укыдым, Аллага шөкер. Бер кызылы китергәнем булмады. Шуңа күрә әти миңа кире бер ничек тә әйтә алмый. Бер әйбер сорасам, яхшы, ул мине бер кашанда юк дип әйткәне юк аның. Димәк, әлеге җыр инде чыннан да синең биографияга сиңа туры килә. Һәм син үзең иҗат иткән җыр бит инде. Ләйсән Ганудинов сүзләре. Минем авылдаш язып бирә бит инде миңа, 7 ел аның белән бергә эшлибез. Ул миңа гел шигырьләр язып тора. Миңа гына хәтта мин инде аның шигырьләренә генә күбрәк, инде 98% аның шигырьләренә көй чыгарам да җыр чыга. Беренче тапкыр кемгә тыңлаттың? Әтиңә тыңлаттыңбы яисә башка кешегә? Менә беренче тапкыр шушы җырны әлбәттә миңа җибәргәч инде готовый вариантты әтигә җибәрдем, сеңлемә җибәрдем. Сеңлем бит инде әтидә андый ниләр юк, мөмкинлек юк, анда почталарга кирип нитеп скачивать итеп сеңлегә җибәрдем. Һәм инде әйтәм, әтигә тыңлат. И
5 минуттан соң сообщение келе әйти жылады. И һәм инде бик күп тапкыр тыңлаган, 15 тапкыр тыңлагандыр инде. Шул наушник кигәндә тыңлаган. Мен зарядкаларым утырып бетерде ди. Сеңел әйтә инде. Шуңа күрә менә бик ошаган әтигә. Аллага шөкер. Ничек соң теге бабай белән кияү мөнәсәбәтләре? Нәрсә дип әйтим Дамир? Менә беренче танышканнан ук Русланны бит инде мен үземнең концертыма чакырдым. Кунак буларак. Концертка чакырдым. Ул миннән икеләтә күп акча сорады. Гонорар. Әйтәм, нишләп шулай ачуым чыкты минем аңа. Шулай концертка килде, җырлады. Мин аны чакырдым. Шуңа теге ошады дип түгел, менә әни әти аның җырларын яраталар, үлеп. Теге училище вакытында укыганда гел бер-беребезгә җырларны бирәдер инде теге тыңларга. Әтигә шулай ук флешкасына кертәдер инде. Һәм инде әти тыңлап йөридер инде, шуңа бик үлеп гашыклар иде аның җырлавына. Шуңа күрә теге концертка килгәч, минем авылда булды бит инде концерт. Бәлеш ашарга чакырдылар Русланны. Мин белмичә дә калдым. Килеп керде Руслан, мен монда кергән икән. Акча күп сораучы егет. Шунда бәлешләр ашап, аннары Руслан теге күзләрен алмады инде миннән. Гомумән гел карап утырды инде, хәтта ашый да алмадым шул бәлешне. Үзе ашап бетерде, миңа гел карап торды инде. Аннары ничектер ул китеп баргач, теге шалысына китте инде Руслан. Әти миңа әйтте, менә кызым, менә бу егет белән йөрсәң, икегез концерт куясыз, бик әйбәт егет. Анда Руслан майлаган инде әтине, теге ышарга тырышкан инде бик каты гына әйттереп. Шуңа күрә Русланны ярата инде минем әти. Әтинең тәкъдиме, әтинең фатихасын биреп Русланга кияүгә чыкты инде. Фатихасын алып. Менә концертка хәтле сезнең мөнәсәбәтләр башка төрле идеме? Кайчан менә үзгәрде? Мәхәббәт кайчан башланды соң, аңламыйм. Мәхәббәт, Дамир, без бит инде укыдык училищеда. Ул анда башка кызлар белән йөрде, рәхәтләнеп, мин бөтенсен күрдем. Минем анда бер хистә булмады анда. Бер нәрсә булмады. Менә ничек теге обычно, менә син белән утырабыз, менә шулай. Менә нейтраль. Ул бик теге крутой динде, анда шундый текә егет, шундый городской. Мин шундый авыл кызы, мин шундый тәртипле, шундый мин андай берләрне яратмыйдым инде, аның кылганганнарын һуң дип карап утырадыр инде без. Мине гомумән анда менә миңа әйткән булсалар, менә син аңа кияүгә чыгачаксың, мин ышанмас идем. Менә шул теге концертлар бергә куя башлагач, ничектер әйтәм бит, ул мине кунак иттереп чакыра башлады концертына. Мин аны менә шулай бер 2-3 ел йөрдек кунак иттереп. Шул кунак булып йөрүләр арасында хисләр дә уянды инде, язышы бик матур язды ул миңа. Ой, анда смслар миңа берсе дә язганы юк ия. Шундый матур метен каян нитеп әллә компьютердан алайын да шундый сообщениялар үзенең башы җитә микәнни шулай язырга дип тә уйлап куядыр ем. Менә шулай матур сообщениялар белән, матур аннары гадәтләре белән теге гомумән яулап алды инде күңелемне. Нәтиҗәсе, без инде 5 ел тормышта субханалла 2 бала үстереп ятабыз һәм инде менә 3нче концерт сезоннарыбызда менә бу елны куеп бетерәбез җәйгә хәтле. Аннары 4нче. Юк, 2нче алдым. 3нчене аннары китәбез инде. 3нче круг. Теге гастрольгә чакыргач беренче тапкыр гонорарны күп сорады дигән бит. Хәзердә бер-берегезгә гонорарларны бирәсезме, бүлешәсезме, күп сорыймы? Юк, хәзер инде безнең бер кесә. Шуңа күрә анда гонорар бүлү юк. Аллага шөкер. Менә нәрсә әйтәсем килә, сез менә Эльмира Нагимова, Руслан Керимудинов үзе башка артист. Сез бер-берегезне бер тандем итеп игълан иткәнегез юк. Ни өчен сез иҗат мәсьәләсендә кавышмыйсыз дип әйтәсем килә? Тормышта кавышканы җиткән Дамир, иҗаттан да нәрсәгә кавышырга булай да бергә эшлибез, Аллага шөкер. Но безне дуэт дип әйтеп булмый, чөнки мин үземә бер төрле җырчы, ул үзе бер сольный җырчы. Без инде сәхнәдә әлбәттә дуэтлар җырлыйбыз. Сәхнәне теге дополнять иттереп, концертны дополнять иттереп кенә, абылай теге дуэт җырчылары дип без бер-беребезне игълан итмәячәкбез. Менә җырларга килгәндә, әйтеп узган инде синең җырларны гомумән җырламыйм. Ни өчен икән бу? Конкурент итеп күрәме сине, яисә ошамый микән синең язган җырлар нәрсәгә? Ой, без аның белән иҗатка килгәндә бөтенләй икенче төрле кешеләр. Ул миңа ошаганны яратмый, миңа аның җырлары кайберләре ошап бетми. Гомумән безнең анда вкуслар төрле.
ул минем җырларны гомумән яратмый. Кайберләрен әйтә инде. Яра, пойдет син, яра. Ну, минем җырларны җырлый алмыйсың инде син дип әйтеп куйын, әйтәм, яра, инде матур, яра. Мин сиңа бары бары ул югарыда булырга тиеш, мин инде шыпырт кына үземнең эшемне эшләргә тиеш. Шуңа күрә без ике төрле җырчы, ике төрле фикер безнең җырга карата. Минем уйлавымча, менә сезнең син эстрада җырын күбрәк башкарасың җырларын, ул Руслан халык җырларын моңлы итеп сузып җырлый. Менә теге төрле тавыш, низахлар килеп чыга. Менә нәкъ шул иҗат аркасында чыгарсыз әймәсенең. Менә җыр мәсьәләсендә мин күбрәк эстрада җырларын җырлыйм, ни дигәндә мин бәлки шундый Русланның җырларын җырлый алырмындыр инде, белмим. Но ул үзе әйтә, юрганыңа карап аяңны сызма торым. Сиңа шундый гына җырлар җырлайсың, булдыра алсаң, минем җырларны булдыра алмыйсың син дип әйтә дә ул, мен ярамый. Шулай. Тавыш чыга инде, кайсы гаиләдә чыкмый. Нәрсә өчен күбрәк чыга? Нәрсә өчен чыга инде? Хәзер бик калай чыкмый, менә элегрәк баштарак безнең теге ике ут сыман теге бер-беребезгә бирмибез, юл бирмичә, теге сәхнәне бүләлмичә, ничектер булды инде анда, бик күп сөйләделәр бит инде аны. Хәзер инде ике бала булгач безнең мин үзгәрдем. Мин тиз оныта башладым әле. Үземнән менә хәзер шакката башладым. Элек мин ничектер онытмыйдыр, 1-2 көн үтә, 10 көн үтә, мин аны хәтерлим. Монда мин үзем аны сүгеп тә атам, ул миңа үпкәли. Үзем шунда 5 минуттан соң, әйтәм, яра инде үпкәләп утырма, шуңа да үпкәләп утырасың дип, үзем дә онытып, бөтен әйберне, менә шундый әйберне мин үземдә ярата башладым. Честно гына. Шундый үзгәреш бар. Наша теге үземдә күргәнем бар, үзеңдә сөйлисең, кызып китә торган гадәт бар. Менә аерылышуга да барып җиткән булганы бармы? Аерылышыга барып әйткән бар, мен сөйләмим, аерылам. Но теге аерылышыга җитмәде инде. Бары теге сүздә генә булды. Әлбәттә, әйткәләшкән бар инде, яра. Кем күбрәк тынычландырасың менә? Синме? Улдыр инде, Русландыр. Беләсеңме, ул да. Ул түзде. Бала тапканча хәзер түзмәй инде, хәзер икебез бер-беребезне түзәбез. Икебез дә хәзер бер теге шуңа күрә андай теге дөрес әйтмәдем мин тегендә түзә инде мин түзәдеп. Мин шундый теге катастрофа кешесе түгел инде, мин бик тормышчан кеше, мин тормыш турында уйлыйм. Безнең аның белән фикерләр дә әле теге ничектер башка төрле. Мин хәзер ничектер менә теге гөлни турында уйлыйм, менә фатир алырга. Так, хәзер гаилә эшенә, ой, нинди җыр яздырыйм микән? Так, миңа аранжировка кирәк хәзер. Юк, миңа бу аранжировка шамады, хәзер булсын икенче төрле яздырам. Ул менә шундый шуңа күбрәк уйлый. Мин теге тормышка күбрәк уйлыйм. Шуңа күрә менә шундый фикерләр безнең. Юк, икебез дә бер-беребезне көнләшәбез, Аллага шөкер. Төне буе тәгәрәп чыктым, башы белән ирен итеп җылап чыктым. Тыга иренмәсәң, мин сине куып чыгарам дип әйтәдер. ТМТV. Что такое авторское ателье Илды Смухамедяновой? Это настоящий качественный пошив и ремонт одежды. Отличный способ подчеркнуть вашу индивидуальность, персональный подход к каждому заказу. Авторское ателье Илды Смухамедяновой, улица Мамлютова, дом 42, офис 4. Подушки от 110 рублей. Одеяло, матрасы, постельное белье, домашняя одежда из Иваново по ценам производителя в магазине «Реальный сон». Поперечно-авангардная, 15. Телефон 278 6200. Татар радиосы тәкъдим итә. Робопати! Тимер йөрәкләрне эретерлек кайнар дискотека. Искевали. Лилия Гыйматдинова, Альберт Нурминский, диджей Радик, Фәрит Низамиев, Диля Булат Нигматуллиннар, Резат Синирә Рамазановлар, Салават һәм Гүзәлем, Хаким, Гүзәлия, Линар Яшин, Илназ Гарипов, Айрат Сапин, Раяз Фасыхов, Мөнир Рахмаев, Илмира Нагыймова, Ландыш Нихматҗанова. 14 февраль Эрмитаж 297-43-77. Агросила компаниясе яңа ел бәйрәме белән котлый. Өстәлләрегез сый-нигъмәттән сыгылып торсын, тәмле, сыйфатлы ризыкларга бай булсын. Файдалы ризык табигатыбыз биргәннән файдаланып, үз продукциябызны җитештерергәндә генә була. Агросила, сәламәт тормыш һәм сәламәт дөнья.
Зинера һәм Ризат Рамазановлар концертларына рәхим итегез. 19 февраль Яңа Шишмә, 20 Сәлмә драм театр, 21 Балташ, 22 Алексеевск, 25 Базар Алматар, 26 Кама тамагы, 27 Сапас, 28 февраль Буа, 31 март Пазан, Уникс. Балалы солянка! Ура! Зур гаилә концертына барабыз! Танылган артистлар үзләренең балалары белән бер сәхнәдә чыгыш ясый. Лануш Непочанова, Иркә, Илназ Бак, Сәйдә Мөхәммәтҗанова, Ринат Валиев, Әсгать Булат Исмәтовлар, Илмира Нәхимова, Руслан Кираметдинов, Люция Хамид, Юсуф Бикчантаев, Закир Шахбан, Диля Нигъматуллина, Хәмдүнә Тимергалиева, Рабил Шарапов, Рифат Заипов, Илдар Хакимов, Гүзәл Урасова һәм башкалар. 27 гыйнвар, Уникс, 297 43 77. Корстон представляет легендарная группа Nautilus Pompilius с юбилейной программой 27 января. Подробности 279 30 79. Запрещено для детей. 2 февраль. Концерт-холл Эрмитаж. Эксклюзив кичә. Анна. 30-дан артык популяр эстрада артистлары бер дулкында, бер сәхнәдә. Элвин Грей, Ландыш Нигъмәтҗанова, Айрат Сафин, диджей Радик, Раяз Фасыйхов, Салават һәм Гүзәл Минихановлар һәм башкалар. Билетлар саны шикләнгән. Билетлар кассир.ру сайтында. Белешмәләр өчен телефон 8 987 232 66 05. TMTV. Эльмир менә хәбезне Руслан ишетмәме? Анар карар инде ул. Руслан популярракмы яисә синме? Ничек уйлыйсың? Ул инде сер түгел, безнең арада да ул үзе дә әйтә, син бит инде популярныйрак дип. Но аның ул белә, ул киләчәктә миннән дә популярныйрак булачагын ул белә. Менә шулай бер миңа ошый янарда. Теге өмете сүнми дип түгел инде. Мин дә үзем беләм аны. Ал бары бит инде миңа каранда матуррак җырлый ул. Синдә сама критика бик шәп ахырсы менә. Үзеңдә теге яхшы булсын, тырышасың. Сама критика үземне мактамыйм. Гел менә җырлаган саен һәрбер менә чыгыштан соң, концерттагы чыгыштан соң мин бик ничектер расстраиваться итәм дип әйтмәкче, чөнки миңа һәрбер чыгышым ошамый. Монда шулай иткәнмен. Аннары мин телевизордан үземне карасам, гомумән дә башны торам. Менә булай торам. Это ужас була. Клипларны караганда шулаймы? Юк, клипларны караганда мен клиплар шанда барыбер бит инде теге төзәтәләр кайбер җирләрне. Клипларым ошый. Но концерттагы чыгышларны кешеләр әйтә, син нәрсә матур бит, әйбәт бит. Мин юк, мин үземне карый алмыйм. Мен әйтәм, позор киләсе. Эльмира, әйттең, училище вакытында Руслан кызлар белән аралаша, тегесе монсы. Хәзерге мизгелдә син дә артист, ул да артист. Көнләшү хисе гомумән юктыр дип әйтер идем, ләкин мин бәлки ялгышырмын, әйме? Юк, икебез дә бер-беребезне көнләшәбез, Аллага шөкер. Аллага шөкер, без инде. Но көнләшү теге бик каты көнләшүгә сәбәп биргәнебез юк икебезнеке дә, Аллага шөкер. Но көнләшүне көнләшәбез. Вайтыр балам. Дип кенә. Шакырабыз, ул бер белән нормально. Сезнең гаилә гомумән кызык. Бер-берегезне сез теге бергә игъланда әйтмисез, Кераметдиновлар гаиләсе дип, сездә эмоциялар ташып тора, әрләшкәнегезне яшермисез, бер-берегезгә көнләшәсез. Рәхәт индеме? Ой, вообще рәхәт. Без гомумән теге безнең белән булган коллективта кешеләр алар көн саен көләләр бездән. Сез шундый, нейди, веселыйлар. Сезнең белән вообще весело дип әйтәләр инде алар. Шуңа күрә без теге талашып талабыз, сугышып талабыз, аннары 5 минуттан соң кочаклашып та утырабыз без. Менә шундыйбыз. Безгә шулай рәхәт, без бер-беребезне шулай тоябыз. Без гомумән шулай яратылгандыр бер-беребезгә. Инстаграмга минем нигәдер әйләнеп кайтасым килә. Ул да сезнең теге бергә алып барган аккаунт кебегрәк инде, әймәндә балалар да чыга, үзеңне чыгарасың бит инде. Балалар турында сырысым килә. Күстенгәннәре бармы, күз тигәне бармы? Гомумән андай бердән куркасың. Ой, Дамир менә. Чөнки анда бүген күрдек бит инде Камилне. Камил шунда Инстаграмда шулай сөйләшәттер бистәсе инде. Ну, хәзер нишләптер әни, Русланның әнисе инде күбрәк ул миңа әйтте инде, чыгарма, кызым, чыгарма, күчсенә, аннары төннәр бер юлы концертка алып барып кайттык та, мин анда әйбергә гомумән ышанмыйдым. Алып барып кайттык, җырлап чыкты, чәчәкләр анда бик бәхет, безнең өчен дә бәхет. Һәм инде кайтты да өйгә, һәм йоклый алмый бала.
Төне буен тәгәрәп чыктым, башы белән ерен итеп, җылап чыктым. Менә все, мин шуннан менә шушы хәлдән соң мәйтем, действительно күстие икән. Аннары мин үзем гомумән училище вакытында мин бер әби белән яшәдем. Аллаһ Тәала җибәргән әбидер инде ул минем өчен, абыстай әби. Бәлки ул мине ишетсә, Зәнфира апа дип дәшәм инде, мин аңа бик рәхмәтләремне белдерәсем килә, чөнки ул мине бик менә дога өйрәнмәсәң, мин сине куып чыгарам дип әйтәдер. Мин ул вакытта бала чага 16 яшьлек, мин кая барамсың дип, мин җылыйдырым көн сайын, мин доганы өйрәнәдерим, бөтен догаларны, бөтен сүрәләрне өйрәнеп чыктым. Бөтенесен яттан беләм, Аллага шөкер. Намазга гына басасым калды, но әле басмыйм. Шуңа күрә үзем эшкәрәм балаларны. Менә хәзер эшкәрә башлагач, куркмыйча тыга алам. Кайбер теге юлы концерттан кайткач эшкәрмәгәнем мин аны. Шуңа күрә теге кайтып арып ятасың бит инде анда. Шуңа күрә ул башы белән йөреп чыкты. Хәзер эшкәрә башлагач, ничектер җиңелрәк кебек, субханалла. Алар теге Минем өчен менә хәзерге информация яңалык, дөресен әйткәндә. Димәк, син бөтен догаларны, сүрәләрне өйрәнгәнсең, ләкин намазга басырга ашыкмыйсың. Теләк бар ахырсы, әйме? Ой, беләсем, картайгач теләк бар. Алла берсә картлыкка хәрлек яшәргә насыйп булсын. Амин, амин, амин. Намазга басырга шулай ук насыйп булсын. Беләсеңме, әзер түгелмен, әле аңа бит вакыт кирәк. Аңа менә хәзер мәш килеп балалар үстерәбез, мәш килеп концертлар, тегесе кирәк, бусы кирәк, менә ничектер минем вакытым җитми менә. Хәзер беләсеңме, безне телеэкраннарда караучы тамашачылар әйтерләр инде, картайганны көтмә, хәзер үк бас дип әйтерләр инде. Син моңа әзерме? Мин күңелдә укыйм. Мин Аллаһ Тәгаләгә ышанамын, мин аңа таянамын. Шуңа күрә күңелдә белгәнем минем өчен җитә. Мин менә машинада утырып барганда да гел укыйм, сәхнәгә чыкканда да бисмилла дип чыгам. Хәтта һәрбер эшемне эшләгәндә бисмиллаһир-рахманир-рахим дип башлыйм мин. Шунысы минем өчен әлеге вакытта җитә. Менә хәзер образлар турында әйтәсем килә. Ни өчен бу сораудан соң, бу темадан соң синне дөрестән теге ярым шәрә киемнәрдән күргәнем юк. Димәк, менә бу яңалык булып бара. Димәк, менә шул догалар белән бәйле булгач, иман белән бәйле булгач, син үзең кимисең, теләгең юк инде, әйме? Әйсә. Бар инде, Дамир. Андый теге кыска киемнәр кигән юк инде. Ну, теге нигә хәтлек, тезгә хәтлек кигән бар инде алай. Булай теге шәрә чыккан юк, Аллага шөкер. Ул миңа килешми, мен алай чыга да алмаячакмын. Чык дисәләр, менә продюсерлар әйтте. Илмира, менә бүген син менә шулай, менә син әле күрдең беренче тапкыр, анда син ничек әйтеп инде? Теге бөтен җирен күренеп тора. Ул костюмны кимисең һәм киергә кирәк. Юк, кимим. Әрләшеп бетәсең? Әйе, кимим. Кимәячәкмен, миңа ошамаса кимәячәкмен. Ну, бер татар җырында әле мин анда киюдә тәтегелем. Анда кидерттеләр инде миңа кыска күлмәк. Мин анда конькида идем, ул миңа бик килешеп тора, анда теге андый теге бик ачык дип әйтмәс идем мин аны. Шуңа күрә бер кидем мин андыйны. Алай кигән юк. Бу татар җыры синең өчен теге мәңгегә күңелдә уелып калган кебек, әле берничә тапкыр искә төшердең син. Узган юлы күрешкәч тә, бу юлы да татар җыры фестивален ничек инде аның турында онытасың, ул бит инде елның нәтиҗәсе, ул иң зур проектларның берсе. Гомумән ул артист өчен бик зур анда катнашуы дәрәҗә. Ул синең эшеңнең нәтиҗәсе менә. Шуңа күрә аның турында онытырга ярамый. Йөрәк түгел, бетте дип уйласам да, бидәтәсен искә төшеп син һаманда теләсәм дә берничек тә оныта алмыйм сагынмаска. Каян гына кешеләр табыйм, ярат димим, көтмим, өметләнмим, хәлемне дә белмә теләсәм җитә миңа. Син бәхетле булсаң, хисләремне минем көлем
татар җыры турында сөйләгәч, минем нигәдер инде Татмус ТВ премиясын тапшыру тантанасында искә төшерәсем килә. Ул инде быел инде беренче генә тапкыр үткәрелми, берничә ел инде традициягә кереп бара. Бу елны дәгъва кыласыңмы? Ниндирәк җыр белән катнашырга теләр идеңме? Әлбәттә инде һәрбер менә шушы татар җыры һәм Татмус ТВ премияларын көтеп калабыз һәм тырышабыз. Менә иң мөһиме тамашачы безне яратсын, алар безнең өчен тавыш бирсеннәр дигән теләктә генә калабыз инде. Амин, амин, амин. Эльмира, синең белән танышканча, миннән кайсы бер тамашачылар, гомумән минем дуслар да килеп сорыйлар иде. Эльмира Нагимова нинди икән ул телевизордан караганда, шундый горур, аның белән аралашып булмый, шундый характеры авыр. Шулай шаталар син, әйме? Ул ни өчен алай икән? Белмим инде, бәлки шундый минем турында беренче образ туадыр. Но мин усал инде, усал. Но мин шул ук вакытта мин бик миннән дә теге мәрхәмәтле кеше юктыр дип уйлыйм. Чөнки менә ничек әйтим, Дамир, урысча әйтим әле. Какой привет, такой ответ. Менә минем белән кеше әйбәт аралашса, мин аңа менә бөтен җанымны чыгарып бирергә әзер. Мин аның өчен менә ничектер мин бик әшәкелек кеше дип әйтә алмыйм үземне. Әшәке кеше түгел мин. Мин әйтсәләр дә. Но мин усаллыгым бар. Нәрсәдә усал син? Син сирәктән кабынып китәсеңме усал булып? Яисә сәбәп булырга тиешме? Юк инде, хәзер бит менә ничектер дөньясы шундый. Теге юлда йөргәндә бераз теге чыкса, мин куям инде. Ней. Ну, усал инде мин, әйтә алам, ответны бирә алам мин. Элек менә ничектер бирә алмыйдыр. Элек мин шундый җылап каладыр, ничектер мине теге рәнҗетсәләр, обижать итсәләр, мин кайта, мин шулай теге бер нәрсә дәшмидер, кайтадыр инде өйгә җылыйдыр. Хәзер ничектер менә опыт, ничектер тормыш, ничектер менә шулай теге өйрәтте. Менә начар әйтсәләр, инде мин үземдә җылатырга магу, әйе. Сез белән генә. Син каты сораулар бирмәскә инде алайса. Менә шулай. Эльмира, усал дигәч, сәхнә арты тормышы искә төште. Сәхнә арты тормышында ничегрәк анда синнән куркалармы, син кемдән булса куркасыңмы? Ничегрәк анда менә сәбәпләр? Сәхнә арты тормышы ул тагын да кызыграк өлкә. Ансын сөйләп тормыйм инде анда. Бөтен әйберне сөйләсәң кызык ул бәлки, но аны сөйләргә ярамый. Сәхнә арты тормышы без барысы да белән дә дус булырга тырышабыз. Әлбәттә, минем үземнең иҗат дусларым бар. Алар белән инде мин аларны якын дусларым да дип әйтә алам. Бернинди мисез. Шуңа күрә төрле чаклар була, төрле чаклар була. Нинди артист белән син гомумән аралашмас идең? Нинди булырга тиеш ул? Аралашмас идем. Бар анда артистлар аралашмый торган. Минем өчен һәр вакытта кеше булып калырга кирәк. Теге ничектер борын күтәреп, минем шул хәтлек тамашачым бар, синең шул хәтлек кенә дип, мин синнән яхшырак җырлыйм. Син вообще җырлый белмисең. Андый, белмим. Килеп әйткәннәр бармы? Килеп әйткәннәре юк инде. Но ишеткән бар шулай сөйләгәннәрен. Шуңа күрә кеше булып калырга кирәк. Һәрбер җырчының үз тамашачысы. Һәрберсе ничек булдыра ала, шулай булдыра ала инде аны карасаң. Шуңа күрә һәр вакытта просто кеше булып калырга кирәк. Эльмира Нагимова кайчан булса да йолдызлык шир белән авырган икән. Булгандыр инде, әйме? Булды инде, ничек булмасын. Ул теге әле мин шундый авыл кызы әйме, чыктым гына. Әле минем теге шундый инде тыныч кына, шундый хоп теге ничектер әйтә. Эльмира Нагимова теге булып алды инде андый чаклар. Менә Русланга ләктем инде мин шундый йолдызлы шир белән. Но ул бөтен ширгә дә дәва бар дип әйтә алмыйм, конечно, но йолдызлык ширенә дә дәва бар, ул дәвалый, ул продюсер дәвалый инде безнең. Ярый, алайса әкрен генә инде без синең белән әңгәмәне тәмамларбыз. Аяклар да туңа башлады. Ярый, менә хәзерге мизгелдә син үзеңне чын күңелдән бәхетле дип әйтә аласыңмы? Һәм нәрсә өчен? Ой, мин бәхетле Дамир, Аллага шөкер, күзгә тимәсен. Мин һәр вакытта хәзер дога укыйм ишемнән, менә минем балаларым иң мөһим исән сау сәламәт булсыннар, озын гомерле булсыннар, бәхетле булсыннар. Һәм инде үзебезгә насыйп булсын үстерергә аларны, һәммәгезгә дә телим, хөрмәтле дуслар. Үзебезнең балаларыбызны үстерик, рәхәттә, бәхеттә, шатлыкта, исәнлектә, саулыкта яшәргә насыйп булсын.
Һәммәбезгә дә. Амин, шулай булсын. Инде бүген бездә кунакта Чаллы шәһәреннән Илмира Нагыймова килде. Гаиләсе белән без бүген тюбингларда таудан шудык. Инде үзенә бер кызыклы мизгелләр булды. Киләсе атналарга кадәр дип саубуллашабыз. Пока-пока. Пока-пока, хөрмәтле дуслар. Инде нәтиҗәсе бүгенге кичәнең шул, бүгенге көннең шул. Менә миндә бер синяк та юк, менә Дамирда бар. Тырыштык, барысы да сезнең өчен. Әйдә киттек алайса, берне шуып алыйк инде. Вакыт дигәнең бик тиз йөри. Әле генә исәнләшкән булсак, хәзер инде саубуллашыр вакыт та килеп җитте. Сезне татар эстрадасы яңалыклары белән мин Ландыш Нигъмәтҗанова таныштырдым. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Пока-пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап-ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам, так как каждая профессия требует постоянного роста. Помимо профессионалов, в нашей студии каждый сможет найти что-то для себя. Профессиональная декоративная косметика и косметика по уходу за волосами, руками и ногами. Услуги салона красоты. Наша студия – это наш второй дом, поэтому мы стараемся поддерживать семейную атмосферу и каждому гостю передавать наше тепло и заботу. ТМТV. Мыши хозяйничают в вашем доме, портят ваши продукты и даже крысы. Они оставляют после себя отвратительные следы, подвергая опасности здоровье ваших близких. Избавьтесь от них с помощью Pest Repeller. Это настоящий хит среди отпугивающих устройств. Он изгоняет вредителей без использования химических средств. Просто включите его и все. Чтобы избавить ваш дом от более 10 видов вредителей, ему потребуется лишь обычная электрическая розетка. Вы боретесь с муравьями и пауками. Моль портит вашу одежду и нервы. Pest Repeller решит и эту проблему. Pest Repeller излучает электромагнитные импульсы через стандартную электропроводку, которая есть в каждом доме. Инновационное устройство воздействует на вредителей, проникших в ваш дом, и прогоняет их прочь. Он охватывает до 230 квадратных метров. Pest Repeller – это выгодная единовременная покупка на долгие годы. Позвоните и закажите Pest Repeller прямо сейчас с 50% скидкой. Всего за 999 рублей. Pest Repeller для вашей гостиной, дома, погреба или офиса. Pest Repeller защищает от потенциальных опасностей даже большие производственные помещения. Используйте его на даче. Вы можете оставить прибор включенным на несколько месяцев. Вы будете в безопасности, когда вернетесь обратно. Зеленый сигнал показывает, что вы защищены в течение всей ночи. Pest Repeller безопасен и может быть использован рядом с домашними животными. В холодные месяцы грызуны и насекомые проникают в ваш дом, доставляя вам неприятности. Попрощайтесь с более чем 10 видами вредителей с помощью Pest Repeller. Он работает 24 часа в сутки, все 365 дней в году, без батареек, без дополнительных заправок, без химикатов. За последние 5 лет продано более 1 миллиона штук. Позвоните и закажите Pest Repeller прямо сейчас с 50% скидкой всего за 999 рублей. Это эффективный прибор против вредителей, охватывающий множество комнат и столько квадратных метров, сколько необходимо. Позвоните прямо сейчас, чтобы как можно быстрее подключить Pest Repeller в вашем доме. Pest Repeller просто необходим, когда нужно защитить жилое помещение от нашествия грызунов и насекомых. Устали от непрошенных гостей? Уникальный
Уникальная технология отпугивания вредителей Pest Repeller позволит вам снова почувствовать себя комфортно. Грызуны портят ваши продукты. Pest Repeller поможет справиться и с этой проблемой и сохранить здоровье вашей семьи. Закажите Pest Repeller и получите скидку 50%. Оригинальный отпугиватель насекомых и грызунов Pest Repeller всего за 999 рублей. Elmira Süleymanova konsertlari Qozonda. Maxsus qonaqlar Ramil G'ulmishanov, Ilshod Safin. 6-7 fevral Filarmoniya. Rahim itigiz. Hürmetli dostlar, men Gulnaz Asayeva sizni o'zimning real konsert programmama chaqiraman. 24 yanvar kuni Sol, 28 Kumurtau, 29 Starlitomoq, 30 yanvar Beleybey, 31 To'ymazi, ham 1 fevralda sizdan barig'izda Oktyabrskiy qolasida kutib qolaman. TMTV Студентларның ике сынамышы бар. Әгәр кар ятса, демәк тиздән сессия. Әгәр кар өри башласа, демәк тагын сессия. Моңардан нәтиҗә, барыны да шул кар гаепле. Салам дуслар, шәрек календаре буенча эт елына килеп керүбез бүгенге чыгарылышның темасына сәбәпче булды дисәк тә була. Этләр, песиләр, ташбакалар, балыклар, хәтта тавык һәм казлар турында да сөйләшербез бу елы. Татар эстрады йолдызларының йорт хайваннары бармы? Бүгенге сораубыз әдә шулай яңгырый. Шул арада 15-тәге үзгәрешләргә дә күз салырбыз. Озакка сузмый, башлый алайса. Хит-парадның 15-нче урынына бу атында чәшкә килеп керә. Чәшкәнең элегрәк төтен кушаматлы, төтен төсендәге бик йонлаш мәчесе булган. Шундый тәрбияле иде. Өстәлгә бер дә менгәне булмады дип искә алып сөйли аны җырчы. Тик ни кызганыч, фатирдан фатирга күченеп йөргән вакытта бу песине бер йортның хуҗасы кертергә каршы була. Шуңа да төтенне авылга алып кайтырга туры килә. Һәм озакта үтми мәче югала. Чәшкә әлдә үзен бик гаепле саный. Бер җаваплылык алгач, ахыргача карарга кирәк икән дигән нәтиҗәгә килдем шуннан соң ди җырчы. 15-нче урын. Яна хатынны кулыма алам, хатирәләрнең утында янам. Һәрбер сүзеңдә үткән авазы, өзелгән хиснең суынган назы. Сине мин көтмим, җанымда йөртмим, сөйүрәген күңелгә кертмим. Нигә син миңа хатлар язасың, кабат яңартып йөрәк ярасын. Сөям сөйләп, әйттеләр кемнәр, күптән сулдылар син биргән гөлләр.
Карларны кояш каралтты, үзләребезне сулар таратты. Язлар ялварды, җәйләр елатты. Көзге яңгырлар елап юатты. Сүзләрем матур, хисләрем ялган. Күпме күңелдә әйтелми калган. Нигә син миңа хатлар язасың? Кабат яңартып йөрәк ярасын. Сөям сине дип әйттеләр кемнәр. Күптән сулдылар син биргән гөлләр. Хит-парадның чираттагы яңалыгы Артур Салихов башкаруындагы «Юк кирәкми» җырына төшерелгән клип. Артурга да бүгенге чыгарылышның соравын бирдем. Бик урынлы булды ул. Баксаң, җырчының улы малае яңа ел алдыннан гына Кыш бабайдан бүләккә хомяк, ягъни әрлән сораган булган. Һәм хәзер инде түгел 21 көн Салиховларда бик тәти һәм бик нәни ком кушаматлы әрлән яши икән. Димәк, Кыш бабай теләкне үтәгән булып чыга. Шәп инде ул, хыяллар чынга ашкач. Телең телгә бердә йокмый синең, сүзең сүзгә бердә ошамый. Яратамын диеп пышылдыйсың, йөрәгем никтер ышанмый. Юк кирәкми кабат янулар, юк кирәкми янә көйләр. Хыянәтнең салкын учагында янып бетте безнең сөюләр. Юк кирәкми кабат янулар, юк кирәкми янә көйләр. Хыянәтнең салкын учагында янып бетте безнең сөюләр. Бер сүз белән җимерелде барысы, бер селтәнү белән киселде. Үткәннәрне бик тиз онытырда, гафу итәр барың дисеңме? Юк кирәкми кабат янулар, юк кирәкми янә көйләр. Хыянәтнең салкын учагында янып бетте безнең сөюләр. Юк кирәкми кабат янулар, юк кирәкми янә көйләр. Хыянәтнең салкын учагында янып бетте безнең сөюләр. Телең телгә бердә йокмый синең, сүзең сүзгә бердә ошамый. Яратамын диеп пышылдыйсың, йөрәгем никтер ышанмый. Юк кирәк
mi kabat yanılar Yok gerek mi yana kıyılar Hıyanetinin salkın uşağında Yanıp bitti bizning süyüler Yok gerek mi kabat yanılar Yok gerek mi yana kıyılar Hıyanetinin salkın uşağında Yanıp bitti bizning süyüler Hıyanetinin salkın uşağında Yanıp bitti bizning süyüler Yanıp bitti bizning süyüler Илмира Нәғимова кішкенәдән үк йорт хайваны турында хыялланган. Тиге кеше фатирда жәнлекләр тотуга каршы булган. Шуңа күрә Нәғимова хыялын бераз үзгәртелгә булган. Хәзер үз йортыбыз тизрәк булсын иде дип телим. Йорт булуга песием дә, этем дә булачак ди ул. Ә без хит-парадка әйләнеп кайтыйк. Бу атнада Илмира 13-нче урында. Балачагым еллар агымында Җилләр кебек сизенми узды Синең янда мин һаман да сабый Әтекәем синең бәләкәй кызың Син үзеңдә сабый күңелле бит Чәчләреңә шоллар керсә дә Балам диеп татлы күчтән әшең Йөртәсеңме һаман көсәңдә Балачагым еллар агымында Җилләр кебек сизенми узды Синең янда мин һаман да сабый Әтекәем синең бәләкәй кызың Ризат һәм Динираның әлегә йорт хайваннары юк. Моңарчы мөмкинлек булмады. Үзебезгә дә юньләп торырга урын юк иде дип сүз башлады Ризат Рамазанов. Тулай торакның кыстан бүлмәсендә песи этләр белән тору авыр булыр иде ди ул. Әмма хәзер җырчы өенә аквариум кую турында уйлана башлаган. Йөзеп йөргән балыкларны күзәтү үзе бер рәхәт булыр иде ди җырчы. Рамазановлар дуэты бу атнада 12-нче урында. Җилмәләсин микән Уян бәгърем, уян диеп Эндәшүшем син иртән Безнең иртә без башлана Тәмле шәй һәм кыйммакытан Бүген дә сине йокыңнан кыймак исе уяткан Җаным дибез исемнәрне Онытып без күптәннән Көнебез шулай башлана Бер тәтиек үпкәннән Җаным дибез исемнәрне Онытып без күптәннән Көнебез шулай башлана Бер тәтиек үпкәннән Өшәүләшеп шәйләр өшү Шайрышу көлешү Рәхәт безгә синең белән Бар шатлыкны бүлешү Күңелемә искән җилдә Ярамый шул беләсең Вак-төяк бер шулларыңны Калдыр дисең көләсең Җаным дибез исемнәрне Онытып без күптәннән Көнебез шулай башлана Бер тәтиек үпкәннән Җаным дибез исемнәрне Онытып без күптәннән Көнебез шулай башлана Бер тәтиек үпкәннән
Біз башта тожбақалар тұттық, аннары балықлар алдық, шуның үстіне қуянлы да болдық деп сөйләп кетті Эльмира Сулейманова. Менә кемдә икән ул зоопарк, әтеге қуян белән бигрәк тә кызык булган. Аны сатучысы бу үсми торган куян дип сатып җибәргән. Тик вакыт узу белән кичкенә генә кара җәнлек менә моның хәтле зур куянга әверелгән. Жыра кушаматлы бу куян әлдә җырчы фатирында яшәп, тәмле ашап, алга таба үсүен дәвам итә икән. Шул ашамсак куян янына әле шушы көннәрдә генә песи кайтып кергән. Монысын балалар яңа елга сораганнар икән. Аның шинауына түзәрлек түгел. Мебелендә ашый, аяк киемнәрдә калмады, бармакларны кимерепме кимерә дип көлә-көлә сөйли Эльмира. Берәргә кирәкмиме? Биреп җибәрер идем, билләһи дип шаярып та куйды. Тулы бер зоопарк хуҗасы Эльмира Сулейманова бу атнада 11-нче урында. Yazmışına kağılmasın balan aşısı bala balakayım balan aşı aşama bir gözüp aşı balanın demleri ömrüge kalır singip balakayım balan aşık aşama bir güzüp aşı balanın demleri ömrüge kalır singip uzaklamaz karlar yağar jayatır şu balanın yazmış yolu yaktı bulasın ey Hudayım balamının balakayım balan aşık aşama bir gözüp aşı balanın demleri ömrüge Янар яшендә ниләренә булмаган. Попугай, тошбака дисеңме, аквариум белән балыклар да калмаган. Һәм әлбәттә инде песиләр. Һәм менә соңгы 3 елда да Ленар мәче хуҗасы. Песилендә нинди бит әле? Шотланд токымлы, узын йонлы, шәлперәйгән кулаклы, няшы кушаматлы социаль шелтәр йолдызы. Няшының узган җәйдә хәтта урамга чыккан җиреннән урлап та киткәннәр. Бер атна буе бөтен Балтаж буенча песин эзләгән Ленар көч хәл аның урлаучыларын да тапкан, тик няшалардан чыгып качкан була. Бәхеткә тиздән табыла песи. Хәзер инде аны урамга чыгару юк, куркыта дип көлеп сөйләде Ленар. Бу юлы җырчы Тебез хит-парадының 10лыгын ачып җибәрә. Paşa, ülep yarata, sinip kende şaşa Bulaytın kanatlar şular bilen işe Aramızda bulur davullar Ham elbette jiller Birge bulsanız gana Mahabete geçiner Bulur ağır sizler Ağlarının tübesi yalgan Şanınızdır beregizde Gene yazmış yeri Saylamagan Kanın közleri yana Кем бии, кем җырлый, кем көлә, кем кыяр маскаларын ясый.
Кыскасы, кем ничек белә, шулай яшьлекне саклап калырга тырыша. Яшьлекне саклап калу сулары шимбә кич, яшьлек тавышы тапшыруында. Мин Диана Тажидинова сезне телевизор экраннары каршында көтеп калам. ТМТV. Подушки от 110 рублей. Одеяло, матрасы, постельное белье, домашняя одежда из Иваново по ценам производителя в магазине «Реальный сон». Поперечно-авангардная, 15. Телефон 278 6200. 7:00 agentlарын нәрсә берләштерә ала? Әлбәттә, бер максат. Максат сезнең хәерле иртәгез. Уян Татар 7:00 агентлары. Һәр иртә Татар радиосында. Яраткан җырчыгыз Илмира Сөләйманова концертларына рәхим итегез. 24 гыйнвар Алабуга, 25 Яшел Үзән, 26 Кама тамагы, 29 Буа, 30 Ульяновск, 31 Чердаклы, 1 февраль Дмитроград, 2 Камышлы, 3 Лениногорск, 4 Түбән Кама, 6-7 февраль Казан филармония, 8 Яршалы, 13 февраль Әлмәт. Тамаша продюсерлык үзәге тәкъдим итә. Башкортстан каршы ал. Рифат Зарипов. Супер шоу 5. Яңа программа, яңа җырлар, яңа мәзәкләр. Һаман күзгә барып яратасыңмы дисә. 31 гыйнвар Брай, 1-2 февраль Нефтекама, 3 Агыйдел, 4 Балташ, 5 Тәтешле, 6 Барда, 7 Чернушка, 8 Куйда, 9 Янаул, 10 1 11 Дүртиле, 12 Кушнаренко, 13 Раевка, 15 Баулы, 16 Мияке, 17 Стәрлебаш, 18 Федоровка, 19 Мәләүз, 20 Бүстәк, 21 Тылбазы, 22 Шишмә, 23 Дәвләкән, 24 Стәрлетамак, 25 Кандра, 26 Туймазы, 27 Октябрьский, 28 февраль Чакмагыш, 1 март Үрге Яркәй. Белешмәләр өчен телефон 8917 444 88 77. Агросила компаниясе яңа ел бәйрәме белән котлый. Өстәлләрегез сый-нигъмәттән сыгылып торсын, тәмле, сыйфатлы ризыкларга бай булсын. Файдалы ризык табигатыбыз биргәннән файдаланып, үз продукциябызны җитештерергәндә генә була. Агросила, сәламәт тормыш һәм сәламәт дөнья. Бу бит хит-парадтагы җырчылар. Музыкаль койма концерты. Әлфинә Әсгамова, Рөстәм Закиров, Алсу Абелханова, Айрат Сафин, Мөнир Рахмаев, Фәрит Низамиев, Алсу Хамазат Фазлыевлар, Хәмдүнә Тимергалиева, Илсап, Ришат Фазлыәхмәтов, Илмира Нәгыймова, Илдар Әхмәтов, Иркә, Ландыш Нигъмәтҗанова һәм башка бик күп популяр җырчылар. 3 февраль Филармония 297 40 77. TMTV. Грандиоз текә шаккатыргы чара. Татмус ТВ телеканалы премиясе 2017. 2 көн рәттән сезнең телекраннарда. Бары тик хитлар, бары тик популяр артистлар җомга һәм шимбә кичке 8-дә Татмус ТВ каналында. Карамый калмагыз. TMTV. Күп кенә эстрада җырчыларынан аермалы буларак, Ландыш Нигъмәтҗановның эт песиләргә исе китми. Хәтта киресенчә, йоннарын куеп, төрле ис таратып йөрүче җәнлекләргә өйдә урын юк дип саный ул. Ә менә хуҗалыкта мал-туар асрау монысы башка мәсьәлә. Авылда торсам, тавыгым да, казым да, этем дә, сыерым да булыр иде ди Ландыш. Барысын да карый беләм. Сыерын да савам, атын да җигәм кирәк булса дип сөйләде ул. Уңган булган җырчыбыз бу атнада 9-нчы урында. Кояш чыкмый икән төрле якта, чыга бары ул бер як тарафка. Югарны теми икән йөрәгеңне, чынлап торып, әгәр ул яратса, онытылыр әле диясеңме, онытырга күпме көч кирәк, чынлап торып, шашып яратканны Unutulmay икән шул йөрәк, онытылыр әле диясеңме, онытырга күпме көч кирәк, чынлап торып, шашып яратканны, онытылмай икән шул йөрәк.
Галимҗанов авыл малае буларак хуҗалыкта була торган йорт хайваннарын карап үскән кеше. Хәзер фатирда тора. Анда да аның үз хуҗалыгы бар, тик билгеле кәҗә, күркә түгел, күпләрдәге кебек песие. Һәм ни гаҗәп, балыклары бар. Ни өчен гаҗәп дим соң, балык белән песи шул ук эт белән мәче түгелме соң? Мөнәсәбәтләре ничек икән, икенче юлы шуны сорыйсы булыр. Әлегә 8нче урын. Ялгышлар була, юллар гел бормай, тигез акмый һәр чакта елга. Сукмактан узам, юлларда тузан, сыкрап елый йөрәк шул заман. Түзмичә булмый, көннәр сыналмый, сынауларсыз бу тормыш бармый. Һәр көннең тәмен, дөньяның ямен, аңлап ныгырак әле яшимен. Ярак аралар, һәрбер яралар, түзәлмәс бит яшәргелалар. Күзләрдән китмей, сүзләрем җитмей, йөрәккәем нишләргә белмәй. Түзмичә булмый, көннәр сыналмый, сынауларсыз бу тормыш бармый. Һәр көннең тәмен, дөньяның ямен, аңлап ныгырак әле яшимен. Гоша атлы попугай кайсыгызда бар иде? Күпләрдә булгандыр ул. Менә Динар Рәхимовның да үз Гошасы булган. Бу тутый кош белән алар бергә үскән дисәң дә була. Динарның әтисе гармунда уйнап җырларга яраткан. Гоша белән Динара тамашачы ролендә булган. Ул чакта кечкенә Динара әле рәтләп сөйләшә дә белмәгән. Ә менә Гоша җырларга кушылып китәргә дә күп сорамаган. Хәтта татарча сүзләр әйтергә дә өйрәнгән. Иң кызыгы, башка милләт музыкасына һәм җырларына тутый кошның исе китмәгән. Кушаматы Гоша булса да, чын татар попугае булган күрәсең. Инде сезне качандыр Гоша белән җырларга өйрәнгән Динарга бирик. 7нче урын. Ташлама син мине, ташлама матурым, йөрәгем ирегер талпыныр. Кояшның яктысы җылытмас, җылытмас, яралы йөрәгем ялганмас. Ташлама син мине, ташлама, йөрәгем әрнетеп тысалма. Күземнән яумасын яңгырлар, булмасын күмердән улы чаклар. Ташлама син мине, ташлама, йөрәгем әрнетеп тысалма. Күземнән яумасын яңгырлар, булмасын күмердән улы чаклар. Авыр булыр минем җаныма, җаныма, кирәк түгел мине ташларга. Без икәүбез, бар килгән икебез, йөрәк син ирекмә талпыныма. Ташлама син мине, ташлама, йөрәгем әрнетеп тысалма. Күземнән яумасын яңгырлар, булмасын күмердән улы чаклар. Айна Әхметшинның көллияткә укырга кергәнче йорт хайваннары күп булган. 3-4 песи, туган көнгә бүләк ителгән овчарка, әйтергә кирәк, эте бөтен командаларында яхшы белгән. Һәм яшь хуҗасын күп кенә куркыныч ситуацияләрдә коткарып калган. Ни кызганыч, пират кушаматлы алман овчаркасын урлап китәләр.
Алина өчен бу бик зур югалту була. Шуннан соң җырчы кыз тагын берәр йорт хайванларга җөрәк итми икән. Yaslar şitse olmağa şimtirine ok şeşekke. Yaslar şitse olmağa şimtirine ok şeşekke. Ortak suyu ilsin biznin bäxetli kileşekke. Ortak suyu ilsin biznin bäxetli kileşekke. Olmasa olmasıla olmaları balgına. Olmasa olmasıla olmaları balgına. Ömürlükке süydüm seni yanlarımda qalğına. Ömürlükke süydüm seni yanlarımda qalğına. Olmasa olmasıla olmaları balgına. Olmasa olmaları balgına. Ömürlükke süydüm seni yanlarımda qalğına. Ömürlükke süydüm canım yanlarımda qalğına. Işlarım olsa senin olma köbektu gerek. Büyük ışlarım olsa senin olma köbektu gerek. Yüreğime aşıp girdin buldun mellek kubelek. Yüreğime aşıp girdin buldun mellek kubelek. Olmasa olmasıla olmaları balgına. Olmasa olmasıla olmaları balgına. Ömürlükke süydüm seni yanlarımda qalğına. Ömürlükke süydüm canım yanlarımda qalğına. Kötüp bağırkayım kerermen kızlarıma. Seni kötüp bağırkayım kerermen kızlarıma. Suyu utları qabızdın sen benim yüreğimde. Suyu utların qabızdın sen benim yüreğimde. Olmasa olmasıla olmaları balgına. Olmasa olmasıla olmaları balgına. Ömürlükke süydüm seni yanlarımda qalğına. Ömürlükke süydüm seni yanlarımda qalğına. Кит парадның чираттагы катнашучысы Рөстәм Асадуллин. Рөстәмгә 5 яшь булганда әнисе эштән кара песи бала салып кайта. Аның кушаматы Персикта, Васькада, хәтта Леопольдта түгел, Радик була. Бер бәхәсләшүдән соң Рөстәмнең әтисенә үпкәләгән әни кеше мәшегә иренең, ягъни Рөстәмнең әтисенең исемен бирә. Радик, Радик дип бер-ике тапкыр әйтүгә теге песи бу кушаматка ияләшеп китмәсенме? Иң кызыгы шунда әнисе Радик дип эндәшкәндә янына Рөстәмнең әтисе һәм әлбәттә гаиләнең тагын бер әгъзасы песи дә ыжгырып килеп җитә торган булган. Бүген Радик улы Рөстәм хит парадның 5-леген ачып җибәрә. Сүзне үзенә бирик. Çiçekler jaydım, üzekleri kiyken seni kütem, salınırdım, koyşan kileri segiken. Eykele şeşevata, kömmelimle yovata, grevke yaşlılığına, yüreğime utu salıva. Eykele şeşevata, kömmelimle yovata, grevke yaşlılığına, yüreğime utu salıva. Sensiz dünyalarla gizem, gizem kiş, gizem irten. Yüreğime de sen bir şaşırken, kelmi kalma dil irken. Eykele şeşevata, kömmelimle yovata, grevke yaşlılığına, yüreğime utu salıva. Eykele şeşevata, kömmelimle yovata, grevke yaşlılığına, yüreğime utu salıva. Диана Тажиддинова шулай ук заманында бик күп йорт хайваннары тоткан. Этләрнең төрле тукымнары, песиләр дисеңме, попугайлар да шактый яшәгән. Тик соңгысы Йоркширский терьер җырчының йорт хайваннарына карата булган карашын 180 градуска үзгәрткән. Кичкенә генә булуына карамастан бу эт өйнең бөтен җирен тырнап, абойларын йолкып, мебельләрен кырып бетергән. Өйнең яме китте дисәң дә ялганламам. 2-3 айда күрмәгәннәребезне күрдек. Шуннан соң бу эттән тизрәк котылу ягын карадык. Юк,
кирәк миңа бүтән йорт хайваннары җитәр дип уфтанып куйды Диана. Эт битләрне күрмәс дәрәҗәгә җиткән Диана Тажетдинова бу атнада 4-нче урында. Ялгыз да түгел, парлы да түгел, хисләре булса да мәхәббәт түгел. Юллар бер булса да, уйлар аерылса да, атлар без мени шулай кәүгә. Йөрәк түрендә сагышым бетмәс, шушы халәтем моң шишмәседәй, миннән ул китмәс, җанымнан китмәс. Ялгыз да түгел, парлы да түгел, хисләре булса да мәхәббәт түгел. Юллар бер булса да, уйлар аерылса да, атлар без мени шулай кәүгәл. Ялгыз да түгел, парлы да түгел, хисләре булса да мәхәббәт түгел. Юллар бер булса да, уйлар аерылса да, атлар без мени шулай кәүгәл. Алсу Азат Фазлыевларның графигі белән йорт хайваннарын тоту мөмкин түгел. Мин моның шулай икәнен соравымны аларның үзләренә бирмичә дә яхшы белә идем. Ә туган авылларында мал туар асрыйлар. Азатлар ягында әйтик, ак куяннар үрчетәләр, ә Алсу ягында гадәти кош-корт янында тугры эт Марсель да бар икән. Кеше исеме бирдек, чөнки итебез безгә кеше кебек якын. Ул безнең гаилә әгъзасы. Аны бик яратабыз дип сөйләде җырчы. Бу атнада Фазлыевлар 3-нче урында. Күзләрен карасы бигрәк сагындырды, ачкыннары йөрәктә утта яна. Җилләренең җиттезен җигеп җилкәннәремә, очам синең яныңа, яныңа. Җилдә, буранда бимин, беләсә дә тотмый юлларында. Йөрәк сөюгә тулган, очам синең, синең янарыңа. Җилдә, буранда бимин, беләсә дә тотмый юлларында. Йөрәк сөюгә тулган, очам синең, синең янарыңа. Алло, әнем. Хәзер кайтабыз, әнем. Иллегә илле. Кая телисең? Шунда алып барам. Мин сине җанашым, елмаеп каршыларымын, ягымлы карашларым иркәләр. Яраткан йөрәкләр һичшиксез кавышалар, мәхәббәткә юк бит ул киртәләр. Җилдә, буранда бимин, беләсә дә тотмый юлларында. Йөрәк сөюгә тулган, очам синең, синең янарыңа. Җилдә, буранда бимин, беләсә дә тотмый юлларында. Йөрәк сөюгә тулган, очам синең, синең янарыңа. Йорт хайваннары турында сүз чыккач, рейтингка да күз салыйк әле. Безнең илдә иң популяр хайваннарның исемлеге мондыйрак икән. 1-нче урында әлбәттә песиләр, 2-нче урында аңлаугызча этләр, 3-нче урында балыклар булса, 4-нче урында кошлар икән. Ә менә 5-нче урында кичкенә размерлы җәнлекләр урнашкан. Буларга әрлән, диңгез дуңгызы һәм рептилийлар керә. Хайваннарның хит-парадыннан музыкаль хит-парадка әйләнеп кайтыйк. 2-нче урында Азалия Зиннәт. Үзлә мине
Кең далаларда жел болып назларымын еңнәрін сандыға жырына құшылып мұң болып жаныңа кірермін сен мені көз нұрым бір қашан юғалтыма мен құшылар жырында мен деңгіз талашына сен мені көз нұрым бір қашан юғалтма ізлерімді махаббат юлында сен мені көз нұрым бір қашан юғалтма ізлерімді махаббат юлында Izlemine denege köklerde ay bulup yolunu yaktırtırımın Qorangı köşlerden aralap Taң yıldızı bulup balıqırmın Sen mine көз нұрым bir қашан юғалтыма Мен құшылар жерінде Мен деңгіз талашында 15-ліктің лидері, дұрысырағы лидерлары диджей Радик һәм Айрат Сафин. Айратның йорт хайваннары юк. Радикта әлеге хыяллар белән яши. Тик диджейны гадәти йорт хайваннары кызыксындырмый. Ул экзотик саналган юлбарыс, арыслан яки леопард хуҗасы булырга тели. Тагын бер хыялы тисеннән туган авылы Рыбушкиныга чабышка атын алып кайтырга. Җәй көннәрендә шуңа атланып, болыннар буйлап җилдерәсе килә аның. Искиткеч шәп хыял. Моны һичшиксез тормышка ашырырга кирәк. Үсіп жеткен ара бүгін бізде гірлеп туй бара матур үстелер құрылған дос туғандар жиыла бір-біріне сірлі көздері нұрдай балқы yüzлері көңіллерін желкіні дірі әші сөзлері өстімесін пары мәңгі бірге болсынlar екі йürek екі яр ikisi de ғашықлар тәқдір беріп балдар киіп қанатlanып ұшtılar iki yürek iki yar ikisi de ғашықлар тәқдір беріп балдар киіп қанатlanып ұшtılar Yüzükler para değil. Sıkkan edem. Bir çiberke sizlerge. Мәхәббәтнең шәшәгә туы, йолдызларның балкуы, ике йөрәк парчалы, иртәме таңнар атуы. Бер-беренә серле күзләре, нурдай балкы йөзләре, күңелләренә җилкендерә әши сүзләре. Үстимәсен бар мәңге бергә булсынlar. Ике йөрәк ике яр, икесе дә ғашиклар, тәкъдир биреп балдар киеп канатланып ұшtılar. Ике йөрәк ике яр, икесе дә ғашиклар, тәкъдир биреп балдар киеп канатланып ұшtılar. Шулай итеп, бүгенге лидерларны да ачыкладык, хит-парадтагы үзгәрешләрне дә билгеләдек. Җырчыларыбызның кайсында нинди йорт хайваннары булуын да белдек. Димәк, бүгенгә куелган максатларга ирешелде. Очрашканчыга кадәр сау булыгыз. TMTV Эльмира Сулейманова
концертлары Казанда. Махсус кунаклар Рамил Галимжанов, Илшат Сафин. 6-7 февраль филармония. Рәхим итегез. Татар радиосы тәкъдим итә. Робопати. Тимер йөрәкләрне эретерлек кайнар дискотека. Изгевали. Лилия Гимадинова, Альберт Нурминский, диджей Радик, Фәрит Низамиев, Диля Булат Нигматуллиннар, Реза Синере Рамазановлар, Салават һәм Гүзәлем, Хаким, Гүзәлия, Линар Яшин, Илназ Гарипов, Айрат Сапин, Раяз Фасыхов, Мөнир Рахмаев, Илмира Нагымова, Ландыш Нихмаджанова. 14 февраль Эрмитаж 297-43-77. Агросила компаниясе яңа ел бәйрәме белән котлый. Өстәлләрегез сый-нигъмәттән сыгылып торсын, тәмле, сыйфатлы ризыкларга бай булсын. Файдалы ризык табигатыбыз биргәннән файдаланып, үз продукциябызны җитештерергәндә генә була. Агросила, сәламәт тормыш һәм сәламәт дөнья. Инде кайда? Үземнең яраткан изумруд кибетендә. Сөйгәннәрегезне изумруд кибетләреннән эзләгез. Корстон представляет «Князь» с презентацией альбома «Узники долины снов» и хитами группы «Король и Шут». 31 марта. Подробности 279 30 79. Запрещено для детей. TMTV. Илмира Нагымова ни өчен үзен усал дип саный? Ни өчен Илмира Русланны башта ошатмаган? Кем популяррак? Руслан Кираметдинов яисә Илмира Нагымова? Сорауларга җавапларны якшәмбе кичке 7-дә Татмус ТВ телеканалында шоу-без тапшыруында ишетә алырсыз. TMTV. Җәйге болыннарда тузганак бураны, күңелнең даулын кузгата торганы, мәхәббәт чәчәк, җаныма күчәчәк, ялыкынлы сөюдән ни булып килешәк. Яндырганда кидергән, симәс җирдән сидергән синең карашың. Әйтер сүзем йөрәктә, син бит миңа кирәкле, күзем карасы. Яндырганда кидергән, симәс җирдән сидергән синең карашың. Әйтер сүзем йөрәктә, син бит миңа кирәкле, күзем карасы. Кишәм, сиңа таба киләм. Мине яратам сине, бу бәхетем диям. Әйтәлизфа? Тузганаклар җыям, чәчләремә куям. Син дигән утлардан тыныч. Белгәннәр безнең белән бергәләп. Яндырганда кидергән, симәс җирдән сидергән синең карашың. Әйтер сүзем йөрәктә, син бит миңа кирәкле, күзем карасы. Яндырганда кидергән, симәс җирдән сидергән синең карашың. Әйтер сүзем йөрәктә, син бит миңа кирәкле, күзем карасы. Кайзар Казан. Яхшымы? Ай, рәхмәт бизер. Китик бергәләп кызлар. Яндырганда кидергән, симәс җирдән сидергән синең карашың. Әйтер сүзем йөрәктә, син бит миңа кирәкле, күзем карасы. Яндырганда кидергән, симәс җирдән сидергән синең карашың.
кирәкләр үзем карасы. TMTV. Артист, юморист, рәссам, пародист Әбри Хабриев яңа поварист һөнәрен үзләштерә. Аңа ярдәмгә популяр җырчыбыз Алтын Барс премияләре лауреаты Ландыш Нигъмәтҗанова да киләчәк. Ә сез бу тамашаны тәмле көрәшнең чираттагы чыгарылышыннан карый алачаксыз. Димәк, шимбә көндезге сәгать 11-дә Тат Муз ТВ телеканалында тәмле көрәш карыйбыз. TMTV. Һәрбер хуҗабикәнең үз сере, үз линиясе. Гармонияда бул. Яктылыкка омтыл. Палитра белән уйна. Яңалык эзлә. Үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара. Ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба. Ялгышлар була, юллар гел барма, тигез акмый һәр чакта елга. Сукмактан узам, юлларда тузан, сыкрап елы йөрәк шул заман. Түзмичә булмый, кемнәр сыналмый, сынауларсыз бу тормыш бармый. Һәр көннең тәмен, дөньяның ямын, аңлап ныгырак әле яшимен. Ерак аралар, һәрбер яралар, түзәлмәс бит яшәргеләләр. Күзләрдән китмей, сүзләрем җитмей, йөрәккәем нишләргә белмәй. Түзмичә булмый, кемнәр сыналмый, сынауларсыз бу тормыш бармый. Һәр көннең тәмен, дөньяның ямын, аңлап ныгырак әле яшимен. Сукмаклар буйла, урамнар урап, узып барам яшьлекне уйлап. Урамнар тоттым, йөрәгем күккөн, елгаларда уйныйдыр дулкын. Түзмичә булмый, кемнәр сыналмый, сынауларсыз бу тормыш бармый. Һәр көннең тәмен, дөньяның ямын, аңлап ныгырак әле яшимен. Түзмичә булмый, кемнәр сыналмый, сынауларсыз бу тормыш бармый. Һәр көннең тәмен, дөньяның ямын, аңлап ныгырак әле яшимен. Аңлап
Эльмира Нагыймова ни өчен үзен усал дип саный? Ни өчен Эльмира Русланны башта ошатмаган? Кем популяррак? Руслан Кираметдинов яисә Эльмира Нагыймова? Сорауларга җавапларны якшәмбе кичке 7-дә Татмус ТВ телеканалында шоу-без тапшыруында ишетә алырсыз. TMTV. Çeşeklerde kurem qarашыңны, isken jilde tuyam сулышыңны. Тыңлап туя алмыйм тавышыңны, син ямлашы минем тормышымны. Яратуым түгел сине тиккә, ұшып йөрим җиденче кат күктә. Кел ашкыны күңел сине көтә, бу кавышу булсын гомерлеккә. Балкып торсын шатлык йөзебездә, бергә атлап яссын һәр чак безгә. Хәер хаклы язмыш үзебезгә, бергә көрик гомер көзебезгә. Күрсен дөнья, күрсен безнең аша, җирдә тисез мәхәббәтнең барын. Эрешемә тигән газиз ярым, бергә кичик язмыш сынауларын. Без кабызга сөю күгенедә нур, сибә йолдызлар бүгенедә сүнмәсен иделәр һичберидә, безнең хисләрдә. Без кабызга сөю күгенедә нур, сибә йолдызлар бүгенедә сүнмәсен иделәр һичберидә, безнең хисләрдә. Biz кабызга сөю күгендә, Сибә йолдызлар бүгенедә сүнмәсен иделәр һичберидә, безнең хисләрдә. Без кабызга сөю күгенедә нур, сибә йолдызлар бүгенедә сүнмәсен иделәр һичберидә, безнең хисләрдә. Сүнмәсен иделәр һичберидә, безнең хисләрдә. Сезнең хисләрдә. TMTV. Артист, юморист, рәссам, пародист Әбри Хабриев яңа поварист һөнәрен үзләштерә. Аңа ярдәмгә популяр җырчыбыз Алтын Барс премиялары лауреаты Ландыш Нигъмәтҗанова да киләчәк. Ә сез бу тамашаны тәмле көрәшнең чираттагы чыгарылышыннан карый алачаксыз. Димәк, шимбә көндезге сәгать 11-дә Татмус ТВ телеканалында тәмле көрәш карыйбыз. TMTV. Һәрбер хуҗабикәнең үз сере, үз линиясе. Гармониядә бул. Яктылыкка омтыл, палитра белән уйна. Яңалык эзлә. Үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара,
Жанышлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт саба. ТМТV. Подушки от 110 рублей. Одеяло, матрасы, постельное белье, домашняя одежда из Иваново по ценам производителя в магазине «Реальный сон». Поперечно-авангардная, 15. Телефон 278 6200. Матурым, син ясаган чәй бигрәкләр дә тәмле була. Сире нәрсәдә аның? Менә аның сире. Доброе утро дигән чәй яңа көнгә көч бирә. Добрый день дигәне рухны күтәрә. Добрый вечер тынычландыра. Чәйләрегез тәмле булсын. Фабрика здоровых продуктов чәйләрен кибет нокtalарыннан эзләгез. Ярчаллы, якташыңны каршы ал. Эстрадабызның йолдызы Рамил Закиров сезне барыгызны да үзенең дәртле концертына чакыра. Кабатланмас атмосфера, халкыбызның моңы, заманча музыка барысы да булачак. 16 февраль Саратадыкова исемендәге концертлар залы. Килсәң, дәртләнеп китәрсең. Катнашалар Гөлназ Баталова, Салават Гүзәлем. Зинера һәм Ризат Рамазановлар концертларына рәхим итегез. 19 февраль Яңа Чишмә, 20 Сәлмә драм театр, 21 Балташ, 22 Алексеевск, 25 Базар Алматар, 26 Кама тамагы, 27 Запас, 28 февраль Буа, 31 март Казан, Уникс. Балалы солянка! Ура! Зур гаилә концертына барабыз! Танылган артистлар үзләренең балалары белән бер сәхнәдә чыгыш ясый. Ландыш Непочанова, Иркә, Илназ Бак, Сәйдә Мөхәммәтҗанова, Ринат Валиев, Әсгать Булат Исмәтовлар, Илмира Нәхимова, Руслан Кираметдинов, Люция Хамид, Юсуф Бикчантаев, Закир Шахбав, Диля Нигъмәтуллина, Хәмдүнә Тимергалиева, Рамил Шарапов, Рифат Заипов, Илдар Хакимов, Гүзәл Урасова һәм башкалар. 27 гыйнвар, Уникс, 297 43 77. Дата радиоса. Дата радиоса. Дата радиоса. Дата радиоса. ТМТV. Танышың белән уртак тема таба алмасаң, арытты бу кыш дип сүзне башла. Арытты бу кыш берләштерә. Телеканалы,
MTV. Балыктан стейк, балык шашлыгы пешерү, француз телен өйрәнү һәм әзер көйгә текст язу серләрен беләсегез килсә, чираттагы тәмле краш тапшыруын карагыз. Бездә кунакта яшь популяр җырчыбыз Рамил Әймәтдинов һәм бик күп популяр җыр текстлары авторы Анна Попова. Шимбә көндезге сәгать 11-дә Тат Муз ТВ каналында тәмле краш карыйбыз. MTV. Һәрбер хуҗабикәнең үз сере, үз линиясе. Гармонияда бул. Яктылыкка омтыл. Палитра белән уйна. Яңалык эзлә. Үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара. Ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба.
тәмле шәй һәм кыйммакытан. Бүген дә сине йокыңнан кыймак исе уяткан. Җаным дибез исемнәрне, онытып күптәннән. Көнебез шулай башлана, бер пәпите үпкәннән. Җаным дибез исемнәрне, онытып күптәннән. Көнебез шулай башлана, бер пәпите үпкәннән. Шик шәйләр шу, шайрышу көлешу. Рәхәт безгә синең белән, бар шатлыкны бүлешу. Күңелемә искән җилдә, ярамый шул беләсең. Вак-төяк борчуларыңны калдыр дисең көләсең. Җаным дибез исемнәрне, онытып күптәннән. Көнебез шулай башлана, бер пәпите үпкәннән. Җаным дибез исемнәрне, онытып күптәннән. Көнебез шулай башлана, бер пәпите үпкәннән. Бәгърем дисең, җаным дисең, көндә бер матур исем. Сине сөеп һәм яратып, һич туеп булмый дисең. Язмышым бүләге дисең, син үзең миңа бүләк. Гомер юлыннан атларга миңа бары син кирәк. Җаным дибез исемнәрне, онытып күптәннән. Көнебез шулай башлана, бер пәпите үпкәннән. Җаным дибез исемнәрне, онытып күптәннән. Көнебез шулай башлана, бер пәпите үпкәннән. Көнебез шулай башлана, бер пәпите үпкәннән. TMTV. Кем бии, кем җырлый, кем көлә, кем кыяр маскаларын ясый. Кыскасы, кем ничек белә шулай яшьлекне саклап калырга тырыша. Яшьлекне саклап калу сулары шимбә кич, яшьлек тавышы тапшыруында. Мин Диана Тажетдинова сезне телевизор экраннары каршында көтеп калам. TMTV. Сағынғанда яңғыр тамшылары тәрәзәмә, тәрәзәмә ширетіп кетсәләр. Янарыңа бүген ұшар едім, янарыңа бүген ұшар едім. Ул бит сені күтә дисәләр, ул бит сені күтә дисәләр. Янарыңа бүген ұшар едім, янарыңа бүген ұшар едім. Ул бит сені күтә дисәләр, ул бит сені күтә дисәләр. Сағынуларны бәлки басар иде. Сәләміңні, сәләміңні алып келсәләр. Құшылар болып бүген ұшар едім, құшылар болып бүген ұшар едім. Ул сағынған күтә дисәләр, ул сағынған күтә дисәләр. Сағынғанда назлы таң җилләре, сине яшәгән якка исәләр.
Рамиля, 4 яш. Әллә синең, яулыкларың әллә синең, шигелгән юлларыңа, әллә синең, юлларыңа, сибелгән юлларыңа, әллә синең, юлларыңа, сибелгән. Сине күреп бар табигать, сине күреп бар табигать, сөйенегән, әллә инде üzülгәнсең, üzülгәнсең сириннән, әллә инде üzülгәнсең, üzülгәнсең сириннән. Yaşiminde senin sağır, senin sağır, senin sağır. Yaşiminde senin sağır, senin söz. Mümkünüsün tanışırlar, mümkünüsün senin söz. Mümkünüsün tanışırlar, mümkünüsün senin söz. Mümkün mısın senin söz? Lay lay lay, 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 lay lay TMTV. Подушки от 110 рублей. Одеяло, матрасы, постельное белье, домашняя одежда из Иваново по ценам производителя в магазине «Реальный сон». Поперечно-авангардная, 15. Телефон 278-6200. Tomosha prodyuserlik o'zagi taqdim etadi. Boshqirdiston qarshi ol. Rifat Zaripov. Super Show 5. Yangi programma, yangi jurlar, yangi mazaklar. Hamon kuzga borib yaratasizmi deysan. 31 yanvar, 1 oy, 1-2 fevral, Neftikama, 3 Og'iyda, 4 Boltash, 5 Tatishli, 6 Barda, 7 Chernushka, 8 Qo'yida, 9 Yonaul, 10 1 11 4 12 Kushnaryanka, 13 Raevka, 15 Bovli, 16 Miyaka, 17 Starlevar, 18 Fyodorovka, 19 Malauz, 20 Bustak, 21 Tulbozi, 22 Shishma, 23 Davlakan, 24 Starlitamoq, 25 Qondira, 26 Tuymozi, 27 Oktyabrskiy, 28 fevral Chokmag'ish, 1 mart Urga Yarkay. Bilishmalar uchun telefon 8917 444 88 77. Elmira Suleymanova konsertlari Qozonda. Maxsus qo'noqlar Ramil G'ulmishanov, Ilshod Safin. 6-7 fevral Filarmoniya. Rahim etasiz. Zinira Hamrizat Ramazonovlar konsertlarına rahim etasiz. 19 fevral Yangi Shishma, 20 Salma Dram Teatr, 21 Baltash, 22 Alekseyev, 25 Bozor Olmatar, 26 Kama Tomog'i, 27 Sopas, 28 fevral Buva, 31 mart Qozon, Unix. TMTV.
Без хитнең ничек яңгырарга тиешлеген беләбез. Сыйфатлы клипларны без төшерәбез. Йолдызлар кабзабыз. Актуаль тапшырулар әзерлибез. Татар җырын популярлаштырып, туган телгә мәхәббәт уятабыз. Без буларны бары тик сезнең өчен генә эшлибез. Татар музыкаль телеканалы Татмус ТВ. Без бергә буларга тиеш. Kimlerdir ettiler sen kişire yolunda bulganda Körsetme göz yaşın batılıp köngülün tulganda Gitkenlerge deşme izleme ötken günü жылысы Sen tügel başkalar yollarda abınıp yığılsın Kışkıram köklerge yürekteki sözüne taratan Bulsa da kişi min bugün yaratan, yaratan Kışkıram köklerge yürekteki hissine taratan Ne bulsa da bugün yaratan, yaratan, yaratan Eyttiler sataşma seni bir küptenden sattılar Seni gene bilmeysin sana küp mü pışırak attılar Düşmanın üstüyüp kuşaklaşıp jırlap yergende Sen yattın yığılıp yollarda abanıp ölgende Kışkıram köklerge yürekteki sözüne taratan Bulsa da kişi min bugün yaratan, yaratan Kışkıram köklerge yürekteki hissine taratan Ne bulsa da bugün yaratan, yaratan, yaratan Düşmanlar şatlandı, yollarda ayırdık dediler Uçma kız birgelep kanadını kayırdık dediler Ne bulsa da kişi sen yaktı yıldızın göğümde Yazmışım göz yaşım yalgızım atlayman bugünge Kışkıram köklerge yürekteki sözüne taratan Bulsa da kişi min bugün yaratan, yaratan Kışkıram köklerge yürekteki sözüne taratan Ne bulsa da kişi yaratan, yaratan, yaratan Ne bulsa da bugün yaratan, yaratan, yaratan TMTV Илмира Нагыймова ни өчен үзен усал дип саный? Ни өчен Илмира Русланны башта ошатмаган? Кем популяррак? Руслан Кираметдинов яисә Илмира Нагыймова? Сорауларга җавапларны якшәмбе кичке 7-дә Татмус ТВ телеканалында шоу-без тапшыруында ишетә алырсыз. TMTV Девочка моя, я прошу тебя, танцуй. Самый шулай, эй, да киттик, поехали, друзья. Эй, Вегас, эдин охот язабес. Эй, да киттик, я тебя люблю.
Ballı şek şek Eyde biye Eyde jırlar Birge yakın dostların ceyya Eyde biye Eyde jırlar Eyde koşul sinde şiddet durma olsa ko'nglimni ko'tarirga shak yaxshi davo shak simon balli bo'lsin sizning umidlariga mening kabi mo'ng'aymisha yig'lab qila yashagin ayda biya ayda yig'lab birga yaqin do'stlarim jiya ayda biya Eyde jırlar Eyde koşul Sinde şiddet durma Садика тезрек. Телің тілге берде йықмый сенің Сөзің сөзге берде ұшамый Яратамын дейіп пышылдайсың Жүрегім нектір ышанмый Юк керекмей қабат янулары Юк керекмей әнне күйілер Қиянәтінің салқын ұшағында Янып бітті біздің сүйілер Юк керекмей қабат янулары Юк керекмей әнне күйілер Қиянәтінің салқын ұшағында Янып бітті біздің сүйілер Бір сөз білән жимірілді барысы Бір сілтәні білән кесілді Өткәннәрні бик тиз ұнытырда Ғафу етер барың дейсің ме Юк керекмей қабат янулары Юк керекмей әнне күйілер Қиянәтінің салқын ұшағында Янып бітті біздің сүйілер Юк керекмей қабат янулары Юк керекмей әнне күйілер Қиянәтінің салқын ұшағында Янып бітті біздің сүйілер
Тілің тілге бірде йықмый сені, сөзің сөзге бірде ұшамы. Яратамын дейіп пышылдайсың, жүрегім никірішанмы. Yok керек ми қабат янулар, yok керек ми яна күйілер. Қиянатының салқын ұшағында янып бітті біздің сүйілер. Yok керек ми қабат янулар, yok керек ми яна күйілер. Қиянатының салқын ұшағында янып бітті біздің сүйілер. Қиянатының салқын ұшағында янып бітті біздің сүйілер. Янып бітті біздің сүйілер. Dostlar, неше ойлайсыз? Ғұмыр бойы мәхәббәт көтүші, әллә инде 30 градуста ярты сәгать автобус көтүші. Бұларның қайсын қызғанырға керек? Бұл қышта бітін яқшы нәрсе сізге ұзақ күттірмешегіне жетсін. Üzgelenip qala bəğirlər Əti ənilərini sen şoqlarında Yaşayasaq idi qədirlər Rəhmətlimin Xudayıma Rəhmətlimin hər günüge Əti əni deyib də şu nasib olsun hər kimge Rəhmətlimin Xudayıma Rəhmətlimin hər günüge Əti
MTV. Подушки от 110 рублей. Одеяло, матрасы, постельное белье, домашняя одежда из Иванова по ценам производителя в магазине «Реальный сон». Поперечно-авангардная, 15. Телефон 278 6200. Яраткан җырчыгыз Илмира Сөләйманова концертларына рәхим итегез. 24 гыйнвар Алабуга, 25 Яшел Үзән, 26 Кама тамагы, 29 Буа, 30 Ульяновск, 31 Чырдаклы, 1 февраль Дмитроград, 2 Камышлы, 3 Лениногорск, 4 Түбән Кама, 6-7 февраль Казан филармония, 8 Яршалы, 13 февраль Әлмәт. 2 февраль концерт холл Эрмитаж, эксклюзив кичә Анна. 30-дан артык популяр эстрада артистлары бер дулкында, бер сәхнәдә. Элвин Брей, Ландыш Нихметҗанова, Айрат Сафин, диджей Радик, Раяз Фасыйхов, Салават һәм Гүзәл Минихановлар һәм башкалар. Билетлар саны шикләнгән. Билетлар кассир.ру сайтында. Белешмәләр өчен телефон 8987 232 6305. Инде кайда? Үземнең яраткан изумруд кибетендә. Сөйгәннәрегезне изумруд кибетләреннән эзләгез. Бу бит хит-парадтагы җырчылар. Музыкаль койма концерты. Әлфинә Әсгамова, Рөстәм Закиров, Алсу Абелханова, Айрат Сафин, Мөнир Рахмаев, Фәрит Низамиев, Алсу Хамазат Фазлыевлар, Хәмдүнә Тимергалиева, Илсап, Ришат Фазлыәхмәтов, Илмира Нәгыймова, Илдар Әхмәтов, Иркә, Ландыш Нигъмәтҗанова һәм башка бик күп популяр җырчылар. 3 февраль Филармония 297-40-77. Корстон представляет легендарная группа Наутилус Помпилиус с юбилейной программой 27 января. Подробности 279 30 79. Запрещено для детей. MTV. Күзләремдә минем нурлар кипи сыман, нурсыз калла кебек җырларымда сүзләр. Әй сөеклем синең, хисең минем өчен әле һаман. Зәңгәр томан, синең хисең, зәңгәр томан.
тезрәк күзләремә, минем сүзләремә кайтсын нурлар тизрәк. Синең өчен яшим, бары синең өчен сөйгән ярым, иркәм минем яратканым. Синең хисең әле һаман зәңгәр томан. Синең хисең әле һаман зәңгәр томан. Зәңгәр Артист, юморист, рәссам, пародист Әбри Хабриев яңа поварист һөнәрен үзләштерә. Аңа ярдәмгә популяр җырчыбыз Алтын Барс премияләре лауреаты Ландыш Нигъмәтҗанова да киләчәк. Ә сез бу тамашаны тәмле көрәшнең чираттагы чыгарылышыннан карый алачаксыз. Димәк, шимбә көндезге сәгать 11-дә Тат Муз ТВ телеканалында тәмле көрәш карыйбыз. Һәрбер хуҗабикәнең үз сире, үз линиясе. Гармонияда бул. Яктылыкка омтыл, палитра белән уйна. Яңалык эзлә. Үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара. Ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба.
MTV. Грандиоз тіке шоқ қатырғы шора. Татмус ТВ телеканалы премиясы 2017. 2 күн рәттен сізнің телекранларда. Боры хитлар, боры популяр артистлар жұмға һәм шимбә кичкі 8-дә Татмус ТВ каналында. Қарамай қалмағыз. MTV.
Üstüne kiyerge жылы киімің, тирлеп ішлерге ішің, қойтып кірге жылы үйің, үстеріңде қойнар ризығың болса, қышны, күзні, жайны. Selam Ufadan. Тең yaralar була ул янда калганнарына газап, янда булган сөеклеңне хөрмәт итеп белә ярат. Тең яралар була ул янда калганнарына газап, янда булган сөеклеңне хөрмәт итеп белә ярат. Ак караны уңны суңны айыра белү кирәк. Бу тормышта бәхетлеләр булсыннар әйдә күбрәк. Ак караны уңны суңны айыра белү кирәк. Бу тормышта бәхетлеләр булсыннар әйдә күбрәк. Сак адымнар белән атла киләчәк дигән юлга. Бар адымнарда аерыла уңга булмаса сулга. Сак адымнар белән атла киләчәк дигән юлга. Бар адымнарда аерыла уңга булмаса сулга. Ак караны уңны суңны аера белү кирәк. Бу тормышта бәхетлеләр булсыннар әйдә күбрәк. Ак караны уңны суңны аера белү кирәк. Бу тормышта бәхетлеләр булсыннар әйдә күбрәк. Ялгышулар, саташулар, була барсы да. Әйләнмәсен ялгышулар, йөрәкләр ярасына. Ялгышулар, саташулар, була барсы да. Әйләнмәсен ялгышулар, йөрәкләр ярасына. Ак караны уңны суңны аера белү кирәк. Бу тормышта бәхетлеләр булсыннар әйдә күбрәк. Ак караны уңны суңны тормышта бәхетлеләр булсыннар әйдә күбрәк. Ак караны уңны суңны аера белү кирәк. Бу тормышта бәхетлеләр булсыннар әйдә күбрәк. Ак караны уңны суңны аера белү кирәк. Бу тормышта бәхетлеләр булсыннар әйдә күбрәк. Җырчылар арасында иң тынчылар бармы? Салават Миңнеханов һәм Гүзәлем өендә ни өчен савыт саба куела? Кайсы резидентка бер туктаусыз күз тия? Бу хакта һәм җырчылар тормышыннан башка мистик вакыйгалар турында тулырак топ-клип тапшыруының сихерле чыгарылышында. Пәнҗешәмбе кичке 7-дә Татмус ТВ'да очрашырбыз. TMTV Матурым, син ясаган чәй бигрәкләр дә тәмле була. Сире нәрсәдә аның? Менә аның сире. Доброе утро дигән чәй яңа көнгә көч бирә. Добрый день дигәне рухны күтәрә. Добрый вечер тынычландыра. Чәйләрегез тәмле булсын. Фабрика здоровых продуктов чәйләрен кибет нокtalарыннан эзләгез. TMTV
TMTV TMTV Қышының зур минусы бар. Минус 30. TMTV-да көңілі қыш. Yazның бірінші шәкшәйін Текуңа үзіп бердім Yazның бірінші шәкшәйін Бір күрді сеңа ғашық болдым Ғашық болып яшимін әлі де Шонды назлы қарашларың сенің Наз болғанға яшауым ямлыда Яратам мен сені жаным Бар назымны бөләк етем Бұл әлі менем яннарымда Сен гелеркем Яратам мен сені жаным Бар назымны бөләк етем Бұл әлі менем яннарымда Сен гелеркем Башқаларны көрмей яшим хәзір Бірге шақта рахат шул жаныма Жырларымда менің саф хисләре Қадірліма сүйген ярыма Яратам мен сені жаным Бар назымны бөләк етем Бұл әлі менің яннарымда Сен гелеркем Яратам мен сені жаным Бар назымны бөләк етем Бұл әлі менің яннарымда Сен гелеркем Бір күрді сеңа ғашық болдым Ғашық болып яшимін әлі де Үзіліплер яратуым сені Яшауымның мағынасы емеді Яратам мен сені жаным Бар назымны бөләк етем Бұл әлі менем яннарымда Сен гелеркем Яратам мен сені жаным Бар назымны бөләк етем Бұл әлі менем яннарымда Сен гелеркем Бұл әлі менем яннарымда Бір күрді сеңа ғашық болды TMTV Кім бей, кім жырлый, кім кілі, кім құяр маскаларын ясы. Қысқасы, кім нешік білә шулай яшілікні сақлап қалырға тырыша. Яшілікні сақлап қалу сулары шимбә кеш, яшілік тауышы тапшыруында. Мен Диана Тажидинова сізні телевизор экраннары қаршында күтіп қалам. TMTV Kızlar şöbütte Varsızalar sanadım Fayda oldu bergesi Yüzlerinden sıradım Bir kızımın su tavuş bir de Gitken iyiydi oldu
Kaytalar indi bazılarım Kaytalar indi Kaytalar indi Kaytalar indi bazılarım Yarak yollarda yalnız kalsa da Kaytalar indi bazılarım Nerse buldu bu dünyama Yüzlerim görmez buldu Yaz gittim jiryesinden Maturlak suandama Karpazlar şöbüttü Un berberdeki barısı Bile yereğimde Şu bazlarının kaygısı Faytalar indi Faytalar indi Faytalar indi bazlarım Yarak yollarda yalnız kalsa da Faytalar indi bazlarım Faytalar indi, faytalar indi, faytalar indi bazılarım Yarak yollarda yalnız kalsa da Faytalar indi bazılarım Faytalar indi, faytalar indi, faytalar indi bazılarım Yarak yollarda yalnız kalsa da Faytalar indi bazılarım Faytalar indi bazılarım Faytalar indi bazılarım Yalnızlarga biğavırdır Bilep alsa sağışlar Ayrılmasın parlı yarlar Kavuşsunlar yalnızlar Kişi ömrü uzun tügel Bitti züde ömürler Huday yüzü nasip etsin Parlı yaşav parlı ömürler Kişi ömrü uzun tügel Bitti züde ömürler Huday yüzü nasip etsin Parlı yaşav parlı ömürler Yalnızlarının halin bilip Ilılarının kadrin bilip Parlap parlap yaşı gelir Şatlanışıp suyunip Kişi ömrü uzun tügel Dikti züde ömürler Huda yüzü nasip etsin Parlı yaşav parlı ömürler
Аңламасаң, зұр юллардан өтсәң паралап, соңғы сулышқа қадәр мәхәббәтне була саклап. Кеше гомере озын түгел, бик тиз үтә гомерләр. Ходай үзе насыйп итсен, парлы яшәү, парлы гомерләр. Кеше гомере озын түгел, бик тиз үтә гомерләр. Ходай үзе насыйп итсен, парлы яшәү, парлы гомерләр. Ходай үзе насыйп итсен, парлы яшәү, парлы гомерләр. Парлы яшәү, парлы гомерләр. Сағындырдың мені туған авылың, болынларың, иген қырларың, тішлеріме кіріп едәттесің, шықмайстан гармон мұңларың. Қайтам әлі туған авылыма, суларында қиынып езерге, шишмелерден сулар алып қайтып, әнкей бірін шейлер ішірге. Қайтам әлі туған авылыма, суларында қиынып езерге, шишмелерден сулар алып қайтып, әнкей бірін шейлер ішірге. Сау булашып, авылым сен белән, ерақлардан бәхет ізләдім. Гүл бақшадай илләр гизеп тәмин, ул җирләрдә шатлык сизмәдем. Кайтам әле туган авылыма, суларында кыйнап йөзәргә, шишмәләрдән сулар алып кайтып, әнкәй белән шәйләр эчәргә. Кайтам әле туган авылыма, суларында кыйнап йөзәргә, шишмәләрдән сулар алып кайтып, әнкәй белән шәйләр эчәргә. Каршы ал син мине туган авылым, кочагыңа алып сыйындың. Сагынып кайтам сине ерақлардан, синнән читтә яшәү моңсудыр. Кайтам әле туган авылыма, суларында кыйнап йөзәргә, шишмәләрдән сулар алып кайтып, әнкәй белән шәйләр эчәргә. Кайтам әле туган авылыма, суларында кыйнап йөзәргә, шишмәләрдән сулар алып кайтып, әнкәй белән шәйләр эчәргә. Шишмәләрдән сулар алып кайтып, әнкәй белән шәйләр эчәргә. Әнкәй белән шәйләр эчәргә. Ринат Рахматуллин. ТМТV
Эльмира Нагыймова ни өчен үзен усал дип саный? Ни өчен Эльмира Русланны башта ошатмаган? Кем популяррак? Руслан Кираметдинов яисә Эльмира Нагыймова? Сорауларга җавапларны якшәмбе кичке 7-дә Татмус ТВ телеканалында шоу-без тапшыруында ишетә алырсыз. TMTV. Çiçeklerin sisi Tatulukta birgelikte Tuğanlıklarının küşü Şul tuğanlıklarının küşü Almağaçta al şeşekle Küksirimde kük şeşek şul Tuğanlarım şul şeşektey Bulsun sizin kileşek Almağaçta al şeşekle Küksirimde şeşek şul tuğanlarım şul şeşektey bulsun sizin kileşek. Biznikiler diğerlikler kimnikiler digende Sin digende miniden de biz yatlar digende şul biz yatlar digende Şeşektey bulsun sizin kileşek Olmağaçta al şeşekle Küksirimde kük şeşek şul Tuğanlarım şul şeşektey bulsun sizin kileşek Sırızıp aşlar Taşlaşmabız ni kürsek de Sağ bulsun gına başlar Şul sağ bulsun gına başlar Olmağaçta al şeşekle Küksirimde kük şeşek şul Tuğanlarım şul şeşektey Bulsun sizin kileşek Şeşektey bulsun sizin kileşek Almağaçta al şeşekle Küksirimde kük şeşek şul Tuğanlarım şul şeşektey bulsun sizin kileşek Tuğanlarım şul şeşektey bulsun sizin kileşek Bulsun sizin kileşek TMTV. Эльмира Сулейманова концертлары Казанда. Махсус кунаклар Рамил Галимжанов, Илшат Сафин. 6-7 февраль филармония. Рәхим итегез! Агросила компаниясе яңа ел бәйрәме белән котлый. Өстәлләрегез сый-нигъмәттән сыгылып торсын, тәмле, сыйфатлы ризыкларга бай булсын. Файдалы ризык табигатыбыз биргәннән файдаланып, үз продукциябызны җитештерергәндә генә була. Агросила, сәламәт тормыш һәм сәламәт дөнья. Корстон представляет «Князь» с презентацией альбома «Узники долины снов» и хитами группы «Король и Шут». 31 марта. Подробности 279 30 79. Запрещено для детей. TMTV.
Тыңқалық сөйләшмик bu матур таңларда, не сөйлейді тибрәліп осыл қышталарда. Тыңлашы сандуғаш сүрләрін сөйлейш, ул минем хисләрні үздіріп келейш. Тыңлашы сандуғаш сүрләрін сөйлейш, ул минем хисләрні үздіріп Тибрәлә йөрәгем сандуғаш шикелле, Оныт яр кайгыңны, зарыңны, шигіңні. Тыңлашы сандуғаш сүрләрін сөйлейш, ул минем хисләрні үздіріп Саласы яр, илахи мұңға, Мин шушы таңларда әйләндім бұлбұлға. Тыңлашы сандуғаш сүрләрін сөйлейш, ул минем хисләрні үздіріп Тыңлашы сандуғаш сүрләрін сөйлейш, ул минем хисләрні үздіріп Асыл қош тикмәгә қонмастыр, шуннан да ак уйлар, саф хисләр булмастыр. Тыңлашы сандуғаш сүрләрен сөйлейш, ул минем хисләрне үздереп килеш. Тыңлашы сандуғаш сүрләрен сөйлейш, ул минем хисләрне үздереп килеш. Ул минем хисләрне үздереп килеш. Артист, юморист, рәссам, пародист Әбри Хабриев яңа поварист һөнәрен үзләштерә. Аңа ярдәмгә популяр җырчыбыз Алтын Барс премияләре лауреаты Ландыш Нигъмәтҗанова да киләчәк. Ә сез бу тамашаны тәмле көрәшнең чираттагы чыгарылышыннан карый алачаксыз. Димәк, шимбә көндезге сәгать 11-дә Тат Муз ТВ телеканалында тәмле көрәш карыйбыз. Һәрбер хуҗабикәнең үз сере, үз линиясе. Гармонияда бул. Яктылыкка омтыл, палитра белән уйна. Яңалык эзлә. Үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара. Ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба. Җиләкле аллан
Алында ялан, жиләк тәлгәшләре кебек үстегез балам. Җиләкле аллар, тау итәгендә, тау-тау хәсрәтләрем сездик бар итәгемдә. Алан, алан, алан җиләкле, нигә зәйкән шулай бала йөрәкне. Балам, балам, балам теләгем, бәхет көйләрегез булсын аллан җиләге. Балам, балам, балам теләгем, бәхет көйләрегез булсын аллан җиләге. Җиләкле аллам, җиләккә барам, җиләккә барам, яңгырга калам, яңгырга калам, яшенегә калам, яшенде яңгырлар кебек балам дип янам. Алан, алан, алан җиләкле, нигә зәйкән шулай бала йөрәкне. Балам, балам, балам теләгем, бәхет көйләрегез булсын аллан җиләге. Балам, балам, балам теләгем, бәхет көйләрегез булсын аллан җиләге. Менә әле безнең яңалыклар тәмамланмый, бездән аерылмагыз, рекламадан соң очрашырбыз. Бала шаклару, җиләк шаклару, әти кулында, әни кулында, гомер кыскада, гомер озында, наклы булсыннар балалар тормыш юлында. Алан, алан, алан җиләкле, нигә зәйкән шулай бала йөрәкне. Балам, балам, балам теләгем, бәхет көйләрегез булсын аллан җиләге. Балам, балам, балам теләгем, бәхет көйләрегез булсын аллан җиләге. Бәхет көйләрегез булсын аллан җиләге. Бәхет көйләрегез булсын аллан җиләге. Кышка яңа пуховик аласы була инде. Чөнки искесен җәй көне киеп туздырдым. Bir minutqa туктаптын ал әле. Төшүп калда тормыш арбасыннан. Якты хатирәләр барлар вакыт. Мәшәкатьле көннәр арасыннан. Bir minutqa барын онут әле. Искә төшер без мәңгегә түгел. Ниләр дип җавап бирер икән? Фанилектә исәрләнгән күңел. Әй шабабыз, вакыт җитмимеш. Тормыш дигән вакыт уянда. Bir minutqa
Sabır tehqarı Turmuş ımsındırıp turgan məldə Aqlanular gına birini turmaz Gitip barsak ruhi yarılı halde Bir minutqa tuqtaptın Düşüp qalda turmuş arbasından Yaktı xatireler barlar vakit Meşakkatli günler arasından Ey şabablar vakit jitmeymiş Turmuş degen vakit uyada Bir minutluk dünyada Bir minutluk dünyada Yaz yerge keldi Boğunlarını gölge kumdu Yanlarımda sin bulamaş Küngelimde ümit sündü Mayka yaşaday Balkıp geçe yanıma sıyıp dolu yürek Utta yandırma Mayka yaşaday Balkıp geçe yanıma sıyıp dolu yürek Utta yandırma Matur jeygi günlerimde Bir yalgızım ötermiken Sina bolgan mahabbatin Sürülüp kıyıp bitermiken Mayqı yaşıday Balkıp geçe yanıma sıyıp dolu yürek Utta yandırma Mayqı yaşıday Balkıp geçe yanıma sıyıp dolu yürek Utta yandırma Yerini ak yorganға түріп Salqın qışqa kelip жетер Yalğızlıqdan arğan көңілім Hamın sağınıp seni küter Mayqa yaşaray Balqıp geçe yanıma sıyıp dolu yürek Utta
кояшыдай балкып килче яныма сөйүп толы йөрәк утта яндырма ай кояшыдай балкып килче яныма сөйүп толы йөрәк утта яндырма ай кояшыдай балкып килче яныма сөйүп толы йөрәк утта яндырма сөйүп толы йөрәк утта яндырма. Без хитнең ничек яңгырарга тиешлеген беләбез. Сыйфатлы клипларны без төшерәбез. Йолдызлар кабзабыз. Актуаль тапшырулар әзерлибез. Татар җырын популярлаштырып, туган телгә мәхәббәт уятабыз. Без буларны бары тик сезнең өчен генә эшлибез. Татар музыкаль телеканалы Татмус ТВ. Без бергә буларга тиеш. ТМТВ. Корстон представляет легендарная группа Наутилус Помпилиус с юбилейной программой 27 января. Подробности 279 30 79. Запрещено для детей. ТМТВ. Шулай сайладым Соң мәртәбә Соңғы тукталышта мәхәббәтем Сиңа тукталды Сине күргәч кенә йөрәгемне Соң мәртәбә гүя уталды Кенә йөрәгемне Соң мәртәбә гүя уталды Күзләр күзгә карап бер-береңне сөйеп яшәүләргә ни җитә Соң мәртәбә татлы хисләр белән янсын безнең йөрәк көймичә Соң мәртәбә соңгы тукталышта мәхәббәтем Сиңа тукталды Сине күргәч кенә йөрәгемне Соң мәртәбә гүя уталды Сине күргәч кенә йөрәгемне Соң мәртәбә гүя уталды Сине күргәч кенә йөрәгемне Соң мәртәбә гүя уталды
мәртәбә гүя уталды. Соң мәртәбә гүя уталды. Насыплар булды бүгендә күрешеп хәл белешергә, әрәмгә үткәрмигә әле бергә чакларны. Җаннарыбыз китә өреп, әнә ничекләр үздереп, җырлый гүзәл Казаныбыз сандугачлары. Әй минем якын дусларым, күрмик язмыш сынауларын, тынмасын гармун курай. Ömürge jırlap yaşarge, tuğanlar deyip deşerge, nasiplar etsin Huday. Sitkendey sihirli nurun ağılada ağılamın, jilkindürüp көңелләргә килеп урала. Әйтер сүзен әйтә белеп, нигенә күрсә дә түзеп, яшәр халкым җырларыбыз исән булганда. Әй минем якын дусларым, күрмик язмыш сынауларын, тынмасын гармун курай. Ömürge jырлап яшәргә, туганнар дип дәшәргә, насыплар итсен Худай. Безнең генә халык җырлый белә, шулай янып, йөрәкләрне билә бала якты хыяллар. Булсак та кайларда гына күрешергә җай табыла, бергә калыйк, аерылмыйк дуслар, туганнар. Әй минем якын дусларым, күрмик язмыш сынауларын, тынмасын гармун курай. Ömürge jырлап яшәргә, туганнар дип дәшәргә, насыплар итсен Худай. Әй минем якын дусларым, күрмик язмыш сынауларын, тынмасын гармун курай. Ömürge jырлап яшәргә, туганнар дип дәшәргә, насыплар итсен Худай. Әй минем якын дусларым, күрмик язмыш сынауларын, тынмасын гармун курай. Ömürge jырлап яшәргә, туганнар дип дәшәргә, насыплар итсен Худай. Балыктан стейк, балык шашлыгы пешерү, француз телен өйрәнү һәм әзер көйгә текст язу серләрен беләсегез килсә, чираттагы тәмле краш тапшыруын карагыз. Бездә кунакта яшь популяр җырчыбыз Рамил Әймәтдинов һәм бик күп популяр җыр текстлары авторы Анна Попова. Шимбә көндезге сәгать 11-дә Татмус ТВ каналында тәмле краш карыйбыз. Һәрбер хуҗабикәнең үз сере, үз линиясе. Гармонияда бул. Яктылыкка омтыл, палитра белән уйна. Яңалык эзлә. Үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара, ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба.
Хисләремнән минем көлмәсәң, хисләремнән минем көлмәсәң. Янәшәңдә йөрәгеңне җылытырлык кеше булса, кыш та бик матур ел фасылы кебек. Барлык кышлар телим сезгә. Кавыштырды безне ямьле язлар, шаһит аңа күктәге йолдызлар. Йөрәктә кабынды сөю кайнар, онытылмый бер дә тәүге таңнар. Син бит минем җаным, бердән берем парым, киңдәш безгә парлы аккышлар. Тагын бик күп еллар бергә булсын юллар, айырмасын берүк язмышлар. Син бит минем җаным, бердән берем парым, киңдәш безгә парлы аккышлар. Тагын бик күп еллар бергә булсын юллар, айырмасын берүк язмышлар. Гомер юлын бергәләп атлыйбыз, биргән вәгъдәләрне без саклыйбыз. Тормыш бөтен дөнья без түгәрәк, киләчәгебез булсын ямьлерәк. Син бит минем җаным, бердән берем парым, киңдәш безгә парлы аккышлар. Тагын бик күп еллар бергә булсын юллар, айырмасын берүк язмышлар. Син бит минем җаным, бердән берем парым, киңдәш безгә парлы аккышлар. Тагын бик күп еллар бергә булсын юллар, айырмасын берүк язмышлар. Шулай бит, дуслар! Аяз көнне булып капламасын, хисләребез безнең тапланмасын. Араларга кермәсен чит ятлар, өтсен алда бәхетле минутлар. Син бит минем җаным, бердән берем парым, киңдәш безгә парлы аккышлар. Тагын бик күп еллар бергә булсын юллар, айырмасын берүк язмышлар. Син бит минем җаным, бердән берем парым, киңдәш безгә парлы аккышлар. Тагын бик күп еллар бергә булсын юллар, айырмасын берүк язмышлар. Айырмасын берүк язмышлар, айырмасын берүк язмышлар. Биргәнсең син миңа ал нурын таңнарның, җыйгансың син миңа бар гөлен даланың. Биргәнсең канатлар талпыныр чагында, балалык рәхмәтем җырында чагыла. Кадерләп үстергән мин синең җимешең, уеның гөл бакча, назлы җил сулышың.
Bularga barabar nigine birayim birden bir bulagim tuğra yüreğim ite kurkanağa riza oluşuşuna özüne atalgan jırımı kuşab al Kaderler ısırgan min senin jimmeşin Uyanın gül bakşan azlı jil suaşan İndi bu jitsem de min sen asabıymın Gülün nazlarım yüzünden tanıyman Buruşlu sina min enkeyim altınım Sina dip özledim dünyanın asılın Ay bilen kıyaşını birim dip uyladım Urilip ağlarga jitmedi buylarım Kaderler ısırgan min senin jimmeşin Uyanın gül bakşan azlı jil suaşan İndi bu jitsem de min sen asabıymın Gülün nazlarım yüzünden tanıyman İndi bu jitsem de min sen asabıymın Gülün nazlarım gözünden tanıyman Kırmızıları şöbütte Varsızalar sanadım Fayda kaldı bir gezdik Yüzlerinden sıradım Bir bazımın su davuş bir de Gitken iyiydi kaldı var Der bizne minem dusuna İşe atıp aldılar Vaytallar indi, vaytallar indi Vaytallar indi fazlarım Yarrak yollarda yalnız kalsa da Vaytallar indi fazlarım Vaytallar indi, vaytallar indi Vaytallar indi fazlarım Yarrak yollarda yalnız kalsa da Vaytallar indi fazlarım Nerse buldu bu dünyada Yüzlerim gülmez buldu Yaz gitti mecriyesinden Maturlak suandama Parpazları şöbütte Un berberdeki barısı İlbimde yereğimde
Haytalar indi, haytalar indi, haytalar indi kozları. Yarak yollarda yalnız kalsa da haytalar indi kozları. Haytalar indi, haytalar indi, haytalar indi bazıların. Yarak yollarda yalnız kalsa da haytalar indi bazıların. Haytalar indi, haytalar indi, haytalar indi bazıların. Yarak yollarda yalnız kalsa da haytalar indi bağların. Haytalar indi bağların. Haytalar indi bağların. TMTV. Yok diren kagılma күңелем кылына Нишекләре түзем соң йөрәк дип сагына Елмаеп көлүең сөйкемле бу күзең Төзә баттың туп-тур йөрәгемә сөюгә Хәзер инде үз-үземә таба алмыйм урын Төзә баттың туп-тур йөрәгемә сөюгә Хәзер инде мин бит синең мәхәббәтең кылым Син мине үзеңә караттың, яраттың Мин сиңа сөйгәнем өзелеп җанаттың Ягымлы карашың чуалта уйларым Төзә баттың туп-тур йөрәгемә сөюгә Хәзер инде үз-үземә таба алмыйм урын Төзә баттың туп-тур йөрәгемә сөюгә Хәзер инде мин бит синең мәхәббәтең кылым Кал җаным күңелдә саклана
Serdey süyüven eylenigene beylemige Merhabetin uğe Hislerde yandırdı Düze battın Tuttur yüreğime süyüven Hazirinde Uz-üzüme dalalım uğrun Düze battın Tuttur yüreğime süyüven Hazirinde
çiçekler ezilim Bak şeşek otlanışımır Şav şeşekte vakı sirin Akşımırtta vakı sirin Vaysın misin abirin Akşımırtta yak sirin gel Min aşık bulab yerim Akşımırtta vakı sirin Vaysın misin abirin Akşımırtta yak sirin gel Min aşık bulab Uranlarda min yerim Min xama sine ezilim Vakı bütse de sizmim Vermini kana düzmim Akşımırtta vakı sirin Min xama sine ezilim Akşımırtta yak sirin gel Min aşık bulab yerim Akşımırtta vakı sirin Min xama sine ezilim Akşımırtta yak sirin gel Min aşık bulab This is Nick Rasmus Remix. Çiçekler bulamada Duram senin yolunda Diller iken o yanında Kemler iken bu yanında Akşamızda vakı sirin Ayşan yanına gelin Akşamızda yak sirin gel Min aşık olabilirim Akşamızda vakı Ayşan yanına gelin Akşamızda yak sirin gel Min aşık olabilirim Akşamızda yak sirin gel Min aşık olabilirim Min aşık olabilirim Min aşık olabilirim Казан, подпеваем! Yazamadım Vodka'da savalmadım Seride günde kumil Türlerinde sakladım Ürge gitti
сәбәбін тап, көңілім тақ, өкінме біз бірге болсақ, үзіліплер яратыр шақ, қояныма сәбәбін тап, білмеймін нелер ойларға да, ұнатыларың әлі мені, көрішірге жаны қайым, бірер сәбәп тапсаң еді. Білмеймін нелер ойларға да, ұнатыларың әлі мені, көрішірге жаны қайым, бірер сәбәп тапсаң еді. Көңіллерім әлі де шул, үлгірмеген кірленерге, болмай екен сүй алмадым сенен бөтен біреуні де. Білмеймін нелер ойларға да, ұнатуларың мәлі мені, көрішірге жаны қайым, бірер сәбәп тапсақ еді. Білмеймін нелер ойларға да, ұнатуларың мәлі мені, көрішірге жаны қайым, бірер сәбәп тапсақ еді. Исім кетмей ғымырыма, өте екен өтсін әйді, түгіл биту әрім түгіл, сені күтіп яшаганда. Білмеймін нелер ойларға да, ұнатуларың мәлі мені, көрішірге жаны қайым, бірер сәбәп тапсақ еді. Білмеймін нелер ойларға да, ұнатуларың әлі мені, көрішірге жаны қайым, бірер сәбәп тапсақ еді. Білмеймін нелер ойларға да, ұнатуларың әлі мені, көрішірге жаны қайым, бірер сәбәп тапсақ еді. Білмеймін нелер ойларға да, ұнатуларың әлі мені, көрішірге жаны қайым, бірер сәбәп тапсақ еді. Көрішірге жаны қайым, бірер сәбәп тапсақ еді. Бірер сәбәп тапсақ еді. ТМТV. Айваз Садыров, Гүлназ Сәфәрова, Әбри Хабриев, Айсылу Лерон, Алмаз Гыйльметдинов, Лейсен Таишева, Рамил Шәрәфиев, Ленар Гыйләҗев, Назлыгүл Сынгатова, Гаяз Гайсин, Гүзәл Зияддинова, Райнур Шакиров, Лилия, Байбулат, Айгөл Нәҗипова, Фәннур Фатыйхов. Без төрлечә уйлыйбыз, төрлечә сөйлибез, ләкин без барыбыз да Татар радиосы. Татар радиосы. Татар телле радиостанцияләр арасында беренче 105 FM. Безне кушыгыз, кушылыгыз. Татар радиосы. Яхшы кәеф бездән башлана. Корстон представляет «Князь» с презентацией альбома «Узники долины снов» и хитами группы «Король и Шут». 31 марта. Подробности 279 30 79. Запрещено для детей. ТМТV.
yaşayım olmam gerek olma bir tügünlüğüne sağlığından da kovadı yanlarına koydum sina torta kügelen turmaşımını bir de bir yemelendirip durgan seni bittin sizi bir gün uçmak gerek sur kızıday seni mina yaratam deyip nazlı deşülerin ellerine tuyula sağlığından da kovadı yanlarına koydum sina torta kügelen turmaşımını bir de bir yemelendirip durgan seni bittin sizi bir güle ömürler birbirine hürmet yoğalmasın ne kadarke nasip bulgar dine sağlığından da kovadı yanlarına koydum sina torta kügelen turmaşımını bir de bir yemelendirip durgan seni bittin sizi bir güle Putin var mı çok önce? Yalnız başım zorun akşamlara bak başımı dal direk el yakımda girek düğün Putin gelme gir girek Kıyamın çayalarıydım dış kuşsamla liksirek Bek madurda girek düğün Putin gelme gir girek Bek madurda girek düğün Putin gelme gir girek Ay malatsı Ayrılanan bir meskin geyim Hatını gitken iken Avul bilen aptırıyız Kem gule dikken iken Balıkta yırtırıyken Mine katı deşmese Eğer minim bilen gene ir bularak yaşasa Eğer minim bilen gene ir bularak yaşasa Yanınca zorup akşamlara bak başımı dal direk Ellerimi de girek düğün Putin gibi gir girek Yanınca yağarıydım dış kuşsam da liksirek Mek madurda girek düğün Putin gibi gir girek Mek madurda girek düğün Putin gibi gir girek Arkadaşlar Sataşkan deyip oylamaz Men özüm normal kadın Aş pişiren keriyor Beni yaklayalan bir kadın Düşlerine Putin gelen işlemirler yaratam Ol Meskev'de yata yalgız Min mında yersiz yatam Ol Meskev'de yata yalgız Min mında
Ертеңгі 6 мен шығам клубтан миграп башылар әйләнә бұл түнгі хистән шибәр қызлар минем янда ене шәһәр вакытта мин мажор тыңла минем сүзне минем жырны кине син дурак кім дурак оп дип әйтмә миңа бер кайчанда әти көчле мин мажор вау мин басамын газга вак түрәләр башы игезәйдә 600 ат көчле авто мине шам мин мажор вау мин басамын газга вак түрәләр башы игезәйдә 600 ат көчле авто мине шам мин мажор Телефон шалтырый. Алло, әйе, нәрсә? Нинди проблема? Вау! Хәзер бір-ике звонок. Вопрос решен. Әтиттеккә. Мин мажор. Жырлагыз. Мин жырлыйм. Бигез. Мин дим. Бу дөнья безнең өчен, ә син кем? Гитарист уйна. Мин мажор. Вау! Мин басамын газга. Вау! Түрәләр башы игезәйдә 600 ат көчле авто мине шам мин мажор вау мин басамын газга вак түрәләр башы игезәйдә 600 ат көчле авто мине шам мин мажор Белем югары, телләр беләбез, бер-ике тешне дүртне. Бүген монда, ә иртәгә кайда яхшы без шунда. Әтиттеккә, мин мажор. Вау, мин басамын газга. Вак түрәләр башы игезәйдә 600 ат көчле авто. Мине шам, мин мажор. Вау, мин басамын газга. Вак түрәләр башы игезәйдә 600 ат көчле авто. Мине шам, мин мажор. Вау, мин басамын газга. Вак түрәләр башы игезәйдә 600 ат көчле авто. Мине шам, мин мажор. Вау, мин басамын газга. 600 ат көчле авто. Мине шам, мин мажор. Kaldım izlettin barını tapmadım izlesem de Özüme layıklı yorunu izledim ben gözlerinde Ayaz günde kilip girdin kapkarangı tünlerde Yılmayım yaktısın Hislerinin nazlısı Sürülmesin balkısın Yılmayım yaktısın Suyuğunun tatlısı Sünmesin, sünmesin, sünmesin Soğunmasın Saf suyu kütken canımın akladım ümitleri Мәңгегә сүнмәс йолдызым син бит күңел
yerimni Şuniken şeksiz baxtlar yaratgan yüreklarini Yılmayu Yaktasın Hislerinin nazlısı Sürülmesin balkası Yılmayu Yaktasın Suyuğunun tatlısı Sünmesin, sünmesin, sünmesin Soğunmasın Yaktasın Hislerinin nazlısı Sürülmesin balkasın Yılmayu Yaktasın Suyuğunun tatlısı Sünmesin, sünmesin, sünmesin Soğunmasın Selam Kazan, selam dostlar. İşi halleriniz. Hey balası. Birgene bir dostlar. Gittik. Hey. Dostlar kodurak kodurak. Hey. Oy balası rahmet. Yazlar jitse yem yeşilge Kumile senin yarlar Bir yem üstep şul yarlarga Işalar karlı aşılar Ağidelin bu yılları Şavlap ağa suları Şul yatılarga senin yanıga Alıp bara uyularım Ağidelin bu yılları Şavlap ağa suları Şul yatılarga senin yanıga Alıp bara uyularım Şımmatım iyileş bulanında Kumleşo şeşeker Meni ışanam ışıraşular Bular dipkileşekte Ağidelin bu yılları Şavlap ağa suları Şul yakılarga senin yanıga Alıp bara uyularım Ağidelin bu yılları Şavlap ağa suları Şul yakılarga senin yanıga Alıp bara uyularım Hey dostlar keyifler işek. Hey. Ağidelinin bu yıllarına Haman aşkına küngel Küngillerinin aşkını Bu bitikmege tügel Ağidelinin bu yılları Şavlap ağa suları Şul yakılarga senin yanıga Alıp bara uyularım Ağidelinin bu yılları Şavlap ağa suları Şul yakılarga senin yanıga Alıp bara uyularım Şul yakılarga senin yanıga Alıp bara uyularım Alıp bara uyularım Hey. Hey.
яратам. Yolumda oltun yatsa da men seni taşlamam. Sen diye başam көземне, sen diye anayımam. Sen yanımda bulganda başkalarga qaramam. Sen diye başam көземне, sen diye anayımam. Sen yanımda bulganda başkalarga qaramam. Yeah, na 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 la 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 na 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 la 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 la. Senden başka ötken günne mineremge sanıyman. Seni kurmi tursam eğer akılımdan yazamam. Sen diye başam көземне, sen diye anayımam. Sen yanımda bulganda başkalarga qaramam. Sen diye başam көземне, sen diye anayımam. Sen yanımda bulganda başkalarga qaramam. Yeah. Sen diye tibe yüreğim, sen ağına tartılam. Seni gene uylimam, seni gene yaratam, yaratam. Sen diye başam көземне, sen diye anayımam. Sen yanımda bulganda başkalarga qaramam. Sen diye başam көземне, sen diye anayımam. Sen yanımda bulganda başkalarga qaramam. Yeah. Sen diye başam көземне, sen diye anayımam. Sen yanımda bulganda başkalarga qaramam. Sen diye başam көземне, sen diye anayımam. Sen yanımda bulganda başkalarga qaramam. Sen diye başam көземне, sen diye anayımam. Sen yanımda bulganda başkalarga qaramam. Yeah. Күнде шығам сенің юлларыңа, узганыңны сенің күтәмін. Қалына шул бары көріп кенә, яры битсин яры бүтәннің. Әйтелмәгән әлі сөюләрім, әйтергә дә бәлки кыймамын. Узар инде шулай гомерләрем, сагынудан сине туймамын, сагынудан сине туймамын. Әйтелмәгән әлі сөюләрем, әйтергә дә бәлки кыймамын. Узар инде шулай гомерләрем, сагынудан сине туймамын. Әйтелмәгән әлі сөюләрем, жеңіл булмаса да түзүе. Иштеп сиңа кирәк түгелемне, әрне тәсім килми күңелне. Әйтелмәгән әлі сөюләрем, әйтергә дә бәлки кыймамын. Узар инде шулай гомерләрем, сагынудан сине туймамын. Әйтелмәгән әле сөюләрем, әйтергә дә бәлки кыймамын. Узар инде шулай гомерләрем, сагынудан сине туймамын. Әйтелмәгән әлі сөюләрем, саумы диеп кенә узамын. Бәхетеңә килми кагыласың, тик онытма гына мин барын. Әйтелмәгән әлі сөюләрем, әйтергә дә бәлки кыймамын. Узар инде шулай гомерләрем, сагынудан сине туймамын. Әйтелмәгән әлі сөюләрем, әйтергә дә бәлки кыймамын. Узар инде шулай гомерләрем, сагынудан сине туймамын. Узар инде шулай гомерләрем, сагынудан сине туймамын. Сагынудан сине туймамын.
Сиңа бүләк Мин сиңа яхшы кәефтелең минем барлык сүзләрем булсын терәк Тормыш әгәрдә кыенлык сиңа бирсә Уйламаганда язмышың синнән көлсә Тавышыңны син ишетерсең йөрәктән Йөрәгемне җылытыр Минем җылы сүзләр Тавышың күбрәк ашып куй радиодан минем җырым Сиңа бүләк Мин сиңа яхшы кәефтелең минем барлык сүзләрем булсын терәк Тавышың күбрәк ашып куй радиодан минем җырым Ә син тик барып елмаеп яшә һәм уңышлы булыр синең юлларың чын юлларың Минем җырым сиңа Минем җырым Синең язмышың гөл аппак кәгазь бите Каләм төсләрен сайларга син ирекле Әйтеңләм әле явыз сүз әйткәннәрен Елмаеп яшә әле Тоеп тормыш янды Тавышың күбрәк ашып куй радиодан минем җырым Сиңа бүләк Мин сиңа яхшы кәефтелең минем барлык сүзләрем булсын терәк Тавышың күбрәк ашып куй радиодан минем җырым Ә син тик барып елмаеп яшә һәм уңышлы булыр синең юлларың чын юлларың Минем җырым сиңа Минем җырым Тавышың күбрәк ашып куй радиодан минем җырым Сиңа бүләк Мин сиңа яхшы кәефтелең минем барлык сүзләрем булсын терәк Тавышың күбрәк ашып куй радиодан минем җырым Ә син тик барып елмаеп яшә һәм уңышлы булыр синең юлларың чын юлларың Йөрәгемне бүләк итәм Кабул итеп тик син алгына Гомерлеккә тормышымда бәхетем булгына Мин сине көтәм, зарыгып бетәм Килче иркәм Саклыйк күңелгә, гомергә Чын ярату дигән саф хисне Җанымнан артык күрәм кадерлем Өзелеп сөям яратам сине Яратам
Исеніңе қошам кешін ертен Сүйу назымны сиңа еркен Бүләк етем Сақлай көңілден ғымырге Шын ярату деген сап хисне Жанымнан артық көрем қадірлен Üzülüp suyum yaratam sine Yaratam Очрашулар якын айта Булай кирген біз хамман бірге Мәхәббәтнең илләрендә Бірге ғымырге Сине яратам Үзіліп сөйем Бәхтім дием Сақлай көңілдә ғымырге Шын ярату деген сап хисне Жанымнан артық көрем қадірлем Үзіліп сүйем яратам сине Яратам Әйдәгез әле бергә дә җырлыйбыз. Без кавышкан матур кичтә тулган иде ай Сине сагынып үзелә үзәк ай гай гай Без кавышкан матур кичтә тулган иде ай Сине сагынып үзелә үзәк ай гай гай Ай гай гай ай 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 Сине сагынып үзелә үзәк ай гай гай Ай гай гай ай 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 Сине сагынып үзелә үзәк ай гай гай Миннән башка син бүтәнне очраттың бугай Хәзер инде ни хәл итим ай гай гай Миннән башка син бүтәнне очраттың бугай Хәзер инде ни хәл итим ай гай гай Ай гай гай ай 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 Миннән башка син бүтәнне очраттың бугай Ай гай гай ай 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 Хәзер инде ни хәл итим ай гай гай Моннан ары шибәр егет шаярма булай Сагынырсың, үкенерсің, ай гай гай Моннан ары шибәр егет шаярма булай Сагынырсың, үкенерсің, ай гай гай Ай гай гай ай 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 Моннан ары шибәр егет шаярма булай Ай гай гай ай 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 Сагынырсың, үкенерсің, ай гай гай Ай гай гай ай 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 Сине сагынып үзелә үзәк ай гай гай Ай гай гай ай
Tanrıcığım, bir kere şurayım senle. Üzülüp süyme meni, üzülüp süymeyin de, oylap yürüp meni, yalnız kalmayın de. Yaratmaları seni, mümkün tügül ol deydi. Yalap aldı şu suyu, benim yürekni deydi. Cevaplar bile almayman, senin saf hislerine. Gazaplar gına kalmasın, yakınlı yüreğinde. Üzülüp süyme beni, üzülüp süymeyin de. Oylap yürüp beni, yalnız kalmayın de. Üzülüp süyme beni, üzülüp süymeyin de. Oylap yürüp beni, yalnız kalmayın de. Aşıratırsın üstüngün, min bit başkanın yarı. Neşe yıl boyu indi, mindik yaratam anı. Dürüst anla sen meni, muhabbet oyun tüge. Aldıysam kelmiş seni, her nöle bulur küngel. Üzülüp süyme beni, üzülüp süymeyin de. Oylap yürüp beni, yalnız kalmayın de. Üzülüp süyme beni, üzülüp süymeyin de. Oylap yürüp beni, yalnız kalmayın. Üzülüp süyme beni, üzülüp süymeyin de. Oylap yürüp beni, yalnız kalmayın de. Üzülüp süyme beni, üzülüp süymeyin de. Oylap yürüp beni, yalnız kalmayın de. TMTV Юбыркымда шәм һәм ялгыз ут. Ул онытқан мәхәббәтне дөньяда барын. Хәтер булып җирдә пышылдай көзнең яфракларын. Бу төндә яшь йөрәгем хискә чумадыр. Хыяллар якты киләчәк, еракты еллар. Син ялгышма, зур мәхәббәт дөньяда бар ул. Борчуларны, үткәннәрне үткән көндә калдыр.
Рәхмәт бик зур. Yazda tügel, küzde tügel, kış günü sen tuğansın. Appak qarlar kebe gözün, şunday şiber bulgansın. Qarlar yawa, senin tuğan gününde. Baqit şotılıp kızın ömür versin Xuday yüzüne. Qarlar yawa, senin tuğan gününde. Baqit şotılıp kızın ömür versin Xuday yüzüne. Sen şiverde yasap koygan şekilli. Yaş ömürler ütüp bara qaytarılı ikili. Qarlar yawa, senin tuğan gününde. Baqit şotılıp kızın ömür versin Xuday yüzüne. Qarlar yawa, senin tuğan gününde. Baqit şotılıp kızın ömür versin Xuday yüzüne. Yemeli ütsün senin tuğan günlerin. İminlikte, isenlikte ütsün lağ ömürlerin. Qarlar yawa, senin tuğan gününde. Baqit şotılıp kızın ömür versin Xuday yüzüne. Qarlar yawa, senin tuğan gününde. Baqit şotılıp kızın ömür versin Xuday yüzüne. Ulan! Gittik birge. Qarlar yawa, senin tuğan gününde. Baqit şotılıp kızın ömür versin Xuday yüzüne. Qarlar yawa, senin tuğan gününde. Baqit şotılıp kızın ömür versin Xuday yüzüne. Qarlar yawa, senin tuğan gününde. Baqit şotılıp kızın ömür versin Xuday yüzüne. Qarlar yawa, senin tuğan gününde. Baqit şotılıp kızın ömür versin Xuday yüzüne. Baqit şotılıp kızın ömür versin Xuday yüzüne. Versin Xuday yüzüne. Yüreğimin sırların jırga urem. Hatta jil tınıp gülerin tınlay. Senin de suyuttu yana sizem. Şunga yürek tüzek kütüp dolamay. Yıllar olsa da, qayda bulsam da. Yüreğimle işitti başıp kilsin kilgene. Yazmışım uzak, sebepler tabıp. Yanlarımda bulgana şul jiter, şul da jiter. Sen dünyada var degen tek bir uyda. Sağış salkınlarında жылыда. Inlerge düşken turmuş sınavları. Жеңілейіп кеткендей жол шақта. Yıllar olsa da, qayda болсам да. Yüreğime işitti başıp kelsin kilgene. Yazmışım uzak, sebepler tabıp.
Turniva. Meskev'den sizge barlığınızga da kaynar selam. Biyimizmi? Ağılımın uğramından kimleri var muğunun sıza Mığlı giyin tığlı su buylarına uzam Yar üstünde yalnız kayın jiller ise şaykala Su buylarına düşemin seni sağınğan şaklarda Yar üstünde yalnız kayın jiller ise şaykala Su boylarına düşemin seni sağınğan şaklarda Sularga bara kiringine, sularga basıfına Barlılar uza yanımdan, yük verirem sinigine Yar üstünde yalnız kayın, jiller ise şaykala Su boylarına düşemin, seni sağınğan şaklarda Yar üstünde yalnız kayın jiller ise şaykala Su boylarına düşemin seni sağınğan şaklarda Birge hep keyifler nişik. Büyük şebiyimiz. Birge hep jırlıyımız. Kişlerini yıldız kabına Ağımı suda şağılar Kanat kayılarım bulsa Düşer idim yarına Yar üstünde yalnız kayın Jiller ise şaykala Su boylarına düşemin seni sağınğan şaklarda Yar üstünde yalnız kayın jiller ise şaykala Su boylarına düşemin seni sağınğan şaklarda Birge jırlıyımızlar. Birge gittik. Hey! Hova! Hey! Akmışım değil, şeşlerinden sıyıp Başlarımla yuvaltam yılmayın göre Akmışım değil, şeşlerinden sıyıp Başlarımla yuvaltam yılmayın göre Gel eli gelsin yanıma, sev uşağına Al eli kalsın yanımda, baylar kuşağımda Gel eli gelsin yanıma, sev uşağına Al eli kalsın yanımda, baylar kuşağımda
Canım tenim bilen senin tatlı sırlarını tik minne bilen nazlarımın seni canım tenim bilen senin tatlı sırlarını min var minne bilen Gel eli gelsin yanıma yuşağına Al eli kalsın yanımda Kaynar kışağımda Gel eli gelsin yanıma Yuşağına Al eli kalsın yanımda Kaynar kışağımda unuturlar tiksinine girer Sina dip aşkına suyutulu yürek Dünyamını unuturlar singine girer Sina dip aşkına yürek Gel eli gelsin yanıma yuşağına Al eli kalsın yanımda Kaynar kışağımda Gel eli gelsin yanıma yuşağına Al eli kalsın yanımda Gel eli gelsin yanıma yuşağına Al eli kalsın yanımda Kaynar kışağımda Gel eli gelsin yanıma yuşağına Al eli kalsın yanımda Kaynar kışağımda Bildim dünyada sen barın Hammin ağından nasip yarım Sine küttüm Birgine qaradın Gözüme sihri qaraş Süzsüz gine aşık ettin Kaynar suyu Uşağında dirlep Yani girkem Senin bilen birge Tatlı suyu Utrağında Qalıyıq biz məngəgə Qalıyıq ikəv günə Gili gili yanıma Gili yanıma Qalıyıq biz məngəgə Qalıyıq ikəv günə Gili gili yanıma Gili yanıma Qalıyıq biz məngəgə Qalıyıq ikəv günə Qalıyıq ikəv günə Qarışın irkeli canımna Sizem tılsımlı gazımna Sulışında Benim yürek hazır seni Tesin tek birden berim öttüm yazmışımda Kaynar suyu Uşağında dirlep Yani girkem Senin bilen birge Tatlı suyu Utrağında Qalıyıq biz məngəgə Qalıyıq ikəv günə Gili gili yanıma Gili yanıma Qalıyıq biz məngəgə Qalıyıq ikəv günə Gili gili yanıma Gili yanıma Qalıyıq biz məngəgə Qalıyıq ikəv günə Qalıyıq ikəv günə Gili gili yanıma Gili yanıma Qalıyıq biz məngəgə Qalıyıq ikəv günə Gili gili yanıma Gili yanıma Qalıyıq biz məngəgə Qalıyıq ikəv günə Gili gili yanıma Gili yanıma Qalıyıq biz məngəgə Qalıyıq ikəv günə Gili gili yanıma Gili yanıma Qalıyıq biz məngəgə Qalıyıq ikəv günə Qalıyıq
Muhterem dostlar. Gittik. Hey! Çiçekler kebek üzülgen ungel Tugelindesin mineke tugel Deşmi udesen yürekne telen Kursan da mine kurmagan kebek Dik bir suzum jita ide kebek Hazır indi hazır olmadım Dillerimin niler buldum iken Kişir deyip eyde olmadım Dik bir suzum jita ide kebek Hazır indi hazır olmadım Dillerimin niler buldum iken Kişir deyip eyde olmadım Eyde olmadım Kişir demedim Nigedir bu ten Sözler izledim Oynar bulsa da Eytken sözlerin Min işitmedim Nige tüzmedim Dik bir sözüm jita ide kebek Hazır indi hazır olmadım Dillerimin niler buldum iken Kişir deyip eyde olmadım Dik bir sözüm jita ide kebek Hazır indi hazır olmadım Dillerimin niler buldum iken Kişir deyip eyde olmadım Ukalatimge ukinip hamam Yaşım sağınan utlarda yanam Belki koytara olmam da sine Şulay da kişir seni de Dik bir sözüm jita ide kebek Hazır indi hazır olmadım Dillerimin niler buldum iken Kişir deyip eyde olmadım Dik bir sözüm jita ide kebek Hazır indi hazır olmadım Dillerimin niler buldum iken Kişir deyip eyde olmadım Dillerimin niler buldum iken Kişir deyip eyde olmadım Zəngər kökdə alışaydık Qulaq qulduqdığını Pislər dəryasın gezəydik Tiksinginə barsın qanatdım Bağırındik, sevənimdik Yazar sayın, ünləşdirmin Ümidiminin yalvaram özməyində Yüreğime Sinde vaydın yaktı yıldız
Selam kızlar. Allah'a şükür. Hayırlı kişiler. Bayram bilen sizni. Ko'pdan ko'rishgani yo'q. Shunday motor binada. Iskata so'ragali. 2010-yildan qolgan jil qo'shib yurib qizlar degan. Ermitajda bo'lgan qizlarga bag'ishlab. Көк yüzünde yıldızlar көп, her birisi türlü yana. Yüreğimni jilkindirip, yeneşe kızlar bara. Qarasam da qarab duymin, күзлим serili күзlerin. Yaratam bit yaş kızlarını, koşup yürüm özlerin. Yaratam bit yaş kızlarını, koşup yürüm özlerin. Yıldızlarga kolum жетмей, Өрілім кызларға,
Рәхмәтлемен кәләшемә, мине аңлап торганыга. Карасам да карап туймыйм, күзлим серле күзләрен. Яратам бит яшь кызларны, кочып йөрим үзләрен. Яратам бит яшь кызларны, кочып йөрим үзләрен. Oyuncu kızlar uşunuzu. Күзелән генә ярату, гына хыянәт түгел. Өйләнгәнгә дә карамый, кызлар яратта күңел. Карасам да карап туймыйм, күзлим серле күзләрен. Яратам бит яшь кызларны, кочып йөрим үзләрен. Яратам бит яшь кызларны, кочып йөрим үзләрен. Ey, Hatırımdan ilk yaratmagan jırı. O kurmegandagina jırlayım. Bugün o yok, bugün yarın. Qarasam da qarab tuymim, күзлим серле күзләрен. Яратам хатын кызларны, кочып йөрим үзләрен. Қарасам да қарап туймын, күзлим серле күзләрен. Яратам хатын кызларны, кочып йөрим үзләрен. Яратам хатын кызларны, кочып йөрим үзләрен. Кочып йөрим үзләрен. Син минем уйларда, син минем юлларда, син миңа сыңлама, сыңлама, миңа ышан. Кул изә юлларга, оларга ышанма, миңа ышан. Бир кулыңны, бәхет юлына, икәү бергә булып барышу гына. Бир кулыңны, пышар кагыбыз бар, бәхетле булырга, бәхетле булырга. Бир кулыңны, бәхет юлына, икәү бергә булып барышу гына. Бир кулыңны, пышар кагыбыз бар, бәхетле булырга, бәхетле булырга. Senin yanımda, min senin yanında. Ötkенне сагынма, сагынма, алга кара. Гафу ит ялларны, сагышлар югалды, бәхет алда. Бир кулыңны, бәхет юлына, икәү бергә булып барышу гына. Бир кулыңны, пышар кагыбыз бар, бәхетле булырга, бәхетле булырга. Бир кулыңны, бәхет юлына, икәү бергә булып барышу гына. Бир кулыңны, пышар кагыбыз бар, бәхетле булырга, бәхетле булырга. Бир кулыңны, бәхет юлына, икәү бергә булып барышу гына. Бир кулыңны, ышан кагыбыз бар, бәхетле булырга, бәхетле булырга. Бир кулыңны, бәхет юлына, икәү бергә булып барышу гына. Бир кулыңны, ышан кагыбыз бар, бәхетле булырга, бәхетле булырга. Бир кулыңны, бәхет юлына, икәү бергә булып барышу
гына бир колына ышан хакыбыз бар бәхетле булырга бәхетле булырга бир колына Aşkına ömür yarhıp üterge Biz bit tuğanbız turmuş küterge Aşkına ömür küthin sakına Bäxetli bular turmuş hakkına Aşkına ömür tutma sakına Birge yaşagan tutlar hakkına Aşkını ömür sayavut nahi İman ol bize taşlap gitme İman ol bize taşlap gitme Күңлем әле дәртле талпына Йырларга туган халкыма Ашкыма гомер ял ит сакына Алдатып алсак йырдар хакына Ашкына гомер tutma sakına Birge yaşagan tutlar hakkına Aşkını ömür sayavut nahi İman ol bize taşlap gitme İman ol bize taşlap gitme Aşkına ömür tutma sakına Birge yaşagan tutlar hakkına Aşkını ömür sayavut nahi İman ol bize taşlap gitme İman ol bize taşlap gitme Var uyularım var sinde güne Siymesen de var bul gitmegine Var sağışım hislerimden şınlarında Var jırlarım senin üşen tınlağına Yer etsesin teksin mine uylamışsın Nicaralım jırlarımı tınlamaysan Eridimde yazma bu tap gözlerimde Yalğız bağım senin gitken izlerine Yok jelleme jelletirge yuğuyumda
Шулдай сүйүү бирдин шуңа хаман Әрнісем де ялқыныңда янам хаман Ерәктесін, тексін мені ойлағысың Ми жарылым, жырларымды тыңламайсың Әрдімде ясны бұлтап көзлерімде Ялғыз бағам сенің кеткен ізлеріңе Ерәктесін, тексін мені ойламысың Ми жарылым, жырларымды тыңламайсың Әрдімде ясны бұлтап көзлерімде Ялғыз бағам сенің кеткен ізлеріңе Сен уйымда янәшәмдән булмасаң да Сен жанымда яннарымда булмасаң да Тик үпкәм юк булганына шөкер кылам Хәерле юл сиңа бәхет теләп калам Ерәктәсен, тик сен мине ойламысың Ми жарылым, жырларымды тыңламайсың Әрдемдә ясны бұлтап көзләремдә Ялғыз бағам сенің кеткен ізлеріңе Ерәктесін, тек сен мені ойламысың Ми жарылым, жырларымды тыңламайсың Әрдімде ясны бұлтап көзлерімде Ялғыз бағам сенің кеткен ізлеріңе Ялғыз бағам сенің кеткен ізлеріңе Булат Бәйрәмов, рәхимет. Бірге жырлайық. Dünyalarına anlattı Soğukta da şəşək tuttu Yanıma kilesin seni sağındım degen bulasın Көзіме қарап тұрасың тек яратам демейсің Матыр сөзлер білмейсің Матур сөзләр мин белмимме Әйтеп күрсәтим сөйлимме Алтыным иркәм җаным Алмам хөрмәм бердән берем Якты җаем тиңсез гөлем Яниләр әйтим тагын Дөнья буйлап Эзләсәм дә Синдә ярлар табылмас Эзләргә дә кирәк түгел Синең кебек яры булмас Синең әтең үз тиңем Гомерлек ярым минем Әйтмәсәм дә сизелә бит Күренә бит, күренә бит Мәхәббәтең күзләрдән Бик кабатла син тагын бер туя алмыйм Мин барыбер синең матур сүзләрдән Җылы назлы сүзләрдән Бәгым минем җанымда син Сөеп туймаслык ярым син Иркәм минем акылым Иң кадерлем син генә тик гомер юлын бергә үтик көмешем син алтыннан Дөнья буйлап Эзләсәм дә Синдә ярлар табылмас Эзләргә дә кирәк түгел Синең кебек яры булмас Синең әтең үз тиңем Гомерлек ярым минем Ничек әйтер? Отыра, сикіріп Дөнья буйлап Эзләсәм дә Синдә ярлар табылмас Эзләргә дә кирәк түгел Синең кебек яры булмас
ömürlük yarım mine. Mizgiligine bir dolu kaderin böyle minutunun silip yaşöleri Bəxtinin özü iken ul Ömür ötüp bara yürekkeyim yana yürek Yolkınına azaplarını salma sine canım siyen Sağışlardan yanıp giyen mehabbetini saklı Yolguşlardan onu yoklu Degen tiren gülün sularını şeridin Senin bilen şu küllerde okkuş bulup yüzer idin Ömür ötüp bara yürekkeyim yana yürek Yolkınına azaplarını salma sine canım siyen Sağışlardan yanıp giyen mehabbetini saklı Yolguşlardan onu yoklu Azaplarını salma sine canım siyen Sağışlardan yanıp giyen mehabbetini saklayıp Yalgışlardan onu yoklayıp Yolu qabatlanmay yozgan g'umir qaytmay yo'l Qadrini bilib yashik jonim har minutining birga vaqti G'umir o'tib bara yurakkayim yana yurek yolqinina Azoplaringni salma seni jonim siyam Sog'ishlardan yonib kiyam mehabbatni saqlayq Yolg'ishlardan oni yo'qlayq Azaplarını salma seni canım siyen Sağışlardan yanıp giyen mehabbetini saklayıp Yalgışlardan onu yaklayıp Qoyunlar arasına kilgen idem jilekke Uçradın da aşık ettin yalqın saldın yürekke Jiya ikev tanga kadar sirleştik Yoratam deyip etken idin Qoyunlar günleşti Jilekli jeylerinin unutalmamını yemin Jilekli jeylerinin unutalmamını yemin Dünyanın irinlerinde oyun jile gittemin Jilekli jeylerinin unutalmamını
кабриюр bir kaşanda jibermeyim bir kümde seni bilmeyim her gün dünyamı gül yakından aklım yanıma gelgen aramızda bir mizgil sükut yaşanım hazır 4, 3, 2, 1 yazılacağım son hislerini böyle gittin sen yaradın dağlar deniz şürler gizlim senin için sigen yarım yazılacağım son hislerini böyle gittin sen yaradın dağlar deniz şürler gizlim senin için sigen yarım Özledim hem bəxtimni senin nazlı gözlerinde tapdım Bir xəyimni yaratqanim tışda soğuqun uzagimda yoqqin Sena məhabbətim zo'r iki yazmışqa bir yol Bir qaşanda jibermeyim bir kimga seni bilmeyim Her gün dünyamni dilga ko'mdim Akrin yanıma keldin Aramızda bir mizgil Sekundlar solim hazır 4, 3, 2, 1 Yazılacağım son hislerini böyle gittin sen yaradın Dağlar deniz şürler gizlim senin için sigen yarım Yazılacağım son hislerini böyle gittin sen yaradın Dağlar deniz şürler gizlim senin için sigen yarım Sena məhabbətim zo'r iki yazmışqa bir yol Bir qaşanda jibermeyim bir kimga seni bilmeyim Her gün dünyamni dilga ko'mdim Akrin yanıma keldin Aramızda bir mizgil Sekundlar solim hazır Yazılacağım son hislerini böyle gittin sen yaradın Dağlar deniz şürler gizlim senin için sigen yarım Yazılacağım son hislerini böyle gittin sen yaradın Dağlar deniz şürler gizlim senin için sigen yarım Yazılacağım son hislerini böyle gittin sen yaradın Урамда салқын, буранлы қыш болса да, көңіліңізде һәр вақытны наз һәм жылылық болсын. Alıştırmam seni bir kimge Nur bulup bal giysin günilde Yerek durum senin eşinle Tolsun vardır suyuk eşinde Yaratam, yaratam, yaratam Sözlerinde mınka cangratam Minna başka kirek tügülle İksin güne minnim küngülde Yaratam, yaratam, yaratam Sözlerinde mınka cangratam Minna başka kirek tügülle İksin güne minnim küngülde Бигерек шеп жыр. Кім жырлый bu жыр нәби? Базаннан bir kolхозник, Терлиш Табаев деген малай. Demek Rabbim şulay yaratkan Özü seni mina karatkan Ömür bu yoklik yeneşe Bakıt bir deyip neşe Yaratam, yaratam, yaratam Sözlerimle min kacan ratam Minna başka kirek tügülle
Arzularga salmik janlarını Karşalı güzel tanlarını Kileşeklik yaktı yolunda Senin kulun benim kulumda Yaratam, yaratam, yaratam Sözlerimde min kaçan ratam Mina başka kirek tügüller İksingiren benim tügülde Yaratam, yaratam, yaratam Sözlerimde min kaçan ratam Mina başka kirek tügüller İksingiren benim tügülde Mina başka kirek tügüller Tiksingiren benim tügülde Tiksingiren benim tügülde TMTV Кем бии, кем җырлый, кем көлә, кем кыяр маскаларын ясый. Кыскасы, кем ничек белә шулай яшьлекне саклап калырга тырыша. Яшьлекне саклап калу сулары шимбә кич яшьлек тавышы тапшыруында. Мин Диана Таҗетдинова сезне телевизор экраннары каршында көтеп калам. Yok diyden kağılma Küngelim kılına Eşikleri tuzim soğuk yürek bir sağına Yalamayıp gülüven Seykümele bu güzel Tüze baktın Tuttur yüreğime suyuğun Hazırinde Uzuzime taballıyorum Tüze baktın Tuttur yüreğime suyuğun Hazırinde Min bitsin makabetin kıvır Seni mine üzüne karattın yarattın Min sana suyganim üzülüp jarattın Yağımlı karışım Şu alda uylarım Tüze baktın Tuttur yüreğime suyuğun Hazırinde Uzuzime taballıyorum Tüze baktın Tuttur yüreğime suyuğun Hazırinde Min bitsin makabetin kıvır Şolay bilirsinler Al canım Küngelde saklanıp mengige Güllerde suyuğun Eğlengen beylemge Makabetin uğur Hislerde yandırdı Tüze baktın Tuttur yüreğime suyuğun Hazırinde Uzuzime taballıyorum Tüze baktın Tuttur yüreğime suyuğun Hazırinde Senin makabetin kıvır Hazırinde Min bitsin makabetin kıvır
Кайгыларың әллә авырмы? Йөрәгемә тартып алыйммы? Ни булды, ник болай сыгылдың? Корган чәчәктәй ник суладың? Ни булды, ник болай сыгылдың? Корган чәчәктәй ник суладың? Ашыкма дөньядан китәргә, сират күперләрен үтәргә. Гомер бит бирелә бер генә, кадерләрен бер генә. Ашыкма дөньядан китәргә, сират күперләрен үтәргә. Гомер бит бирелә бер генә, кадерләрен бер генә. Хыянат иттем сөйгәнең, күтәр алмадым йөрәгең. Ни булды, ник болай сыгылдың? Корган чәчәктәй ник суладың? Ни булды, ник болай сыгылдың? Корган чәчәктәй ник суладың? Ашыкма дөньядан китәргә, сират күперләрен үтәргә. Гомер бит бирелә бер генә, кадерләрен бер генә. Ашыкма дөньядан китәргә, сират күперләрен үтәргә. Гомер бит бирелә бер генә, кадерләрен бер генә. Күңелеңдә моңнар тындымы? Сабырлы канатың сындымы? Ни булды, ник болай сыгылдың? Корган чәчәктәй ник суладың? Ни булды, ник болай сыгылдың? Корган чәчәктәй ник суладың? Ашыкма дөньядан китәргә, сират күперләрен үтәргә. Гомер бит бирелә бер генә, кадерләрен бер генә. Ашыкма дөньядан китәргә, сират күперләрен үтәргә. Гомер бит бирелә бер генә, кадерләрен бер генә. Гомер бит бирелә бер генә, кадерләрен бер генә. Кадерләрен бер генә. Kütüplerle alasın, şotlanıplar kalasın. Dileklerinin beylemin, doğan günün beyremin. Doğan gün ululekler, hem kanatlı dilekler. Nasip bulsun, bəxtli güləşəklər. Doğan gün ululekler, hem kanatlı dilekler. Nasip bulsun, bəxtli güləşəklər. Yaktı hiç günelinde, beyrem doğan gününde. Dost doğan yakınların, kutluy seni ul günde. Doğan gün ululekler, hem kanatlı dilekler. Nasip bulsun, bəxtli güləşəklər. Doğan gün ululekler, hem kanatlı dilekler. Nasip bulsun, bəxtli güləşəklər. Şatlanıp yaşa elle, yaşanda yaşna elle. Jırla biyip köngül aşık, köngülün şunday melle. Doğan gün ululekler.
bulaklar hem qanatlı tilekler nasip bulsun baxtli kelajaklar tug'an kun ul bulaklar hem qanatlı tilekler nasip bulsun baxtli kelajaklar Tort! Kütüplerle ağlasın, şoplanıplar ağlasın Tüleklerinin beylemin, tuğan günün beyremin Tuğan gün ul bulaklar, hem qanatlı tülekler Nasip bulsun baxtli kelajaklar Tuğan gün ul bulaklar, hem qanatlı tülekler Nasip bulsun baxtli kelajaklar Nasip bulsun baxtli kelajaklar Baxtli kelajaklar TMTV. Эльмира Нагыймова ни өчен үзен усал дип саный? Ни өчен Эльмира Русланны башта ошатмаган? Кем популяррак? Руслан Кераметдинов яисә Эльмира Нагыймова? Сорауларга җавапларны якшәмбе кичке 7-дә Татмус ТВ телеканалында шоу-без тапшыруында ишетә алырсыз. TMTV. Кичке аяз күктә балкый якты ай аңа карап җүнелди йолдызлар алар безнең төсле эшкерсез саф йөзле нур сибәләр Hisler yakın lakin yırak ora Yazmağan bit birge balkırgan Kükke qarab ay hem yıldızının sağışın Sızlana yürek yara Kükke qarab ay hem yıldızının sağışın Sızlana yürek yara Sağışlanıp sirleşe yıldız hem ay Jitmi kullar bik yarak oralar Bari tik birimi sünmesin tik suyu Bu sağışını suyu davalar Hisler yakın lakin yırak ora Yazmağan bit birge balkırgan Kükke qarab ay hem
barmın izle. Yürümeli minnen çitte, yatlarını güzle. Jilde dağın min ilte, yanına jilken. Kıtkansın bir düzünde sin. Savma min kildim, irken. Tavuşanını koynar sulaşında. Min jırlarda güya işittim. Kükrəgіңə başım salıb ыңылıyım. Bir мұңға дейін үйрек тибіші. Мен сені ғаришақ білейдім. Түшлерімді мекені көргенмен. Түнлерімді балтыр yıldız idim. Мен сені сүйгенмін көктемнен. Мен сені ғаришақ білейдім. Түшлерімді мекені көргенмен. Түнлерімді балтыр yıldızым сен. Мен сені сүйгенмін көктемнен. Түнлерімді балтыр yıldızым сен. Мен сені сүйгенмін көктемнен. TMTV. Артист, юморист, рәссам, пародист Әбри Хабриев яңа поварист һөнәрен үзләштерә. Аңа ярдәмгә популяр җырчыбыз Алтын Барс премиялары лауреаты Ландыш Нигъмәтҗанова да киләчәк. Ә сез бу тамашаны тәмле көрәшнең чираттагы чыгарылышыннан карый алачаксыз. Димәк, шимбә көндезге сәгать 11-дә Тат Муз ТВ телеканалында тәмле көрәш карыйбыз. TMTV. Һәрбер хуҗабикәнең үз сире, үз линиясе. Гармониядә бул. Яктылыкка омтыл, палитра белән уйна. Яңалык эзлә, үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара, ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба. Син булганда шырлый күңелкәем сагынамын. Үзең китүгә ниләр җитә икән бу дөньяда яратышып гомер итүгә. Сине яратканга иңнәремдә канатлар, канатлар, канатлар яратам дию җаным насый кабатлар, кабатлар, кабатлар. Сине яратканга иңнәремдә канатлар, канатлар, канатлар яратам дию җаным насый кабатлар, кабатлар, кабатлар. Елмаясың мине күрү белән минем кебек. Син дә сагынган җылы кочагыңнан чыкмас идем, җибәрмәс тә идем янымдан. Сине яратканга иңнәремдә канатлар, канатлар, канатлар яратам диюң җаным насый кабатлар, кабатлар, кабатлар. Сине яратканга иңнәремдә канатлар, канатлар, канатлар яратам диюң җаным насый кабатлар, кабатлар, кабатлар. Biz yazlarның ташкыны, кышларның акылыгы, паклыгы.
Yatı süzen anlaşıp yaşarmız saklap mehabetin soflığın. Seni yaratkan gayinlerimde kanatlar, kanatlar, kanatlar. Yaratan diyorsun canın nasıl kabatlar, kabatlar. Seni yaratkan gayinlerimde kanatlar, kanatlar, kanatlar. Yaratan diyorsun canın nasıl kabatlar, kabatlar, kabatlar. Seni yaratkan gayinlerimde kanatlar, kanatlar, kanatlar. Yaratan diyorsun canın nasıl kabatlar, kabatlar, kabatlar. Seni yaratkan gayinlerimde kanatlar, kanatlar, kanatlar. Yaratan diyorsun canın nasıl kabatlar, kabatlar, kabatlar. Kış, рәхәтлек, qor, буран, шушы мизгелләрнең тәмен белеп калыйк. Pişirgen aşım ılşamı yuğan kirlerim sana. Barından gayip tabasın indin işlerge mina. Pişirgen aşım ılşamı yuğan kirlerim sana. Barından gayip tabasın indin işlerge mina. Yoktan bardan gayip dal kıssalma şey yarama. Gelir şahım bulgandır besinin de bit kaynana. Kirgizlep tırnak astından uzağı merensine. Ulan şilen olur sana var bir gayiplik ile. Kaynana. İşke digende al bir mil uyun tilkiga ısta. Kilmegen bir yağımda yok allay kaynana kısma. İşke digende al bir mil uyun tilkiga ısta. Kilmegen bir yağımda yok allay kaynana kısma. Yoktan bardan gayip tavuk kıssalma şey yarama. Gelin şahım bulgandır besinin de bit kaynana. Bir izlep tırnak astından uzağı merensine. Ulan şilen odar sana var bir gayiplik ile. Or işlerge kısılganıga biraz gittilek güngel. Kişi aldında kiylenen kim hur bolarlık tügel. Or işlerge kısılganıga biraz gittilek güngel. Kişi aldında kiylenen kim hur bolarlık tügel. Yuktanı bardanı gayip kalıp kıstalma şey yarama. Kelin şahın bulgandır bit senin de bit kaynana. Bir izlep tırnak astından uzağı meren senin. Ulan şilen odan sana var bir gayiplik ile. Yuktanı bardanı gayip kalıp kıstalma şey yarama. Kelin şahın bulgandır bit senin de bit kaynana. Bir izlep tırnak astından uzağı meren senin. Ulan şilen odan sana var bir gayiplik ile. Kaynana. Şeşekler kepek, üzülgen küngel. Tugel indesin, minike tugel. Deşmi udesen, yürek netele. Kursan da mine, kurmagan kebek. Dik bir suzum jita, ide kebek. Hazır indi
әйтә алмадым. Тик бер сүзем җитә иде кебек. Хәзер инде хәзер аңладым. Телләремә ниләр булды икән, кичер диеп әйтә алмадым. Әйтә алмадың, кичер димәдең, нигәдер бүтән сүзләр эзләдең. Кайнар булса да әйткән сүзләрең, мин ишетмәдем, нигә түзмәдең. Тик бер сүзем җитә иде кебек, хәзер инде хәзер аңладым. Шул вакытта ниләр булды икән, кичерәм дип әйтә алмадым. Тик бер сүзем җитә иде кебек, хәзер инде хәзер аңладым. Шул вакытта ниләр булды икән, кичерәм дип әйтә алмадым. Үпкәләгәнгә үкенеп һаман, яшем сагынып утларда янам. Бәлки кайтара алмам да сине, шулай да кичерсәң иде. Тик бер сүзем җитә иде кебек, хәзер инде хәзер аңладым. Шул вакытта ниләр булды икән, кичерәм дип әйтә алмадым. Тик бер сүзем җитә иде кебек, хәзер инде хәзер аңладым. Шул вакытта ниләр булды икән, кичерәм дип әйтә алмадым. Шул вакытта ниләр булды икән, кичерәм дип әйтә алмадым. TMTV. Грандиоз тіке шок қатырғы шора. Татмус ТВ телеканалы премиясы 2017. 2 күн рәттен сезнең телекраннарда. Бары тик хитлар, бары тик популяр артистлар жұмға һәм шимбә кичке 8-дә Татмус ТВ каналында. Карамый калмагыз. TMTV. Dünya şovu taptamasın, Татар жыры тантанасın. Туктамасын йолдызлар яңгыры. Моңлы җырлар дәртле киләр, халык исен җырлап сөйләр. Һәр йортка кер безнең татар җыры. Моңлы җырлар дәртле киләр, Жырлап сөйләр, һәр йортка кер безнең татар җыры. Безне һаман юллар йөртә, офыкларга таба илтә. Ураннарда җыр сузылса, җаныга җылы. Юлда чакта юлдаш булыр, михнәтләрдән саклап калыр. Тугры юлдаш безнең татар җыры. Юлда чакта юлдаш булыр, Михнәтләрдә саклап калыр. тугры юлдаш безнең татар җыры. Йөрәкләрдән йөрәкләргә, Өметләрдән өметләр. җәйләп ята чәчәкле яшәү кыры. Һәр күңелгә барып җитеп,
ярдәм итеп. Җырлый гайда безнең татар җыры. Һәр күңелгә барыр җиңеп, татар халкы бердәм итеп. Җырлый гайда безнең татар җыры. Җырлый гайда безнең татар җыры. Җырлый гайда безнең татар җыры. Көткәнемне аңламыйсың, әллә йөрәк көләсең. Сагынуларым чиктән ашты, син шунысын беләмсең. Сине сагына күңел, сагынмый мөмкин түгел. Сөйләрем алдаңнарда чәчәге ашылган гөл. Сине сагына күңел, сагынмый мөмкин түгел. Сөйләрем алдаңнарда чәчәге ашылган гөл. Хисләрем шишмә судай шайпалада түгелә. Син янымда булсаң гына, дөньям нурга күмелә. Сине сагына күңел, сагынмый мөмкин түгел. Сөйләрем алдаңнарда чәчәге ашылган гөл. Таң җиленә сәлам диям иркәләсен йөзеңнән. Сагынып булар юксынамын, кыйшыкмыйсың исеменнән. Сине сагына күңел, сагынмый мөмкин түгел. Сөйләрем алдаңнарда чәчәге ашылган гөл. Сине сагына күңел, сагынмый мөмкин түгел. Сөйләрем алдаңнарда чәчәге ашылган гөл. Сине сагына күңел, сагынмый мөмкин түгел. Сөйләрем алдаңнарда чәчәге ашылган гөл. Сөйләрем алдаңнарда чәчәге ашылган гөл. Чәчәге ашылган гөл. Чәчәге ашылган гөл. TMTV. Балыктан стейк, балык шашлыгы пешерү, француз телен өйрәнү һәм әзер көйгә текст язу серләрен беләсегез килсә, чираттагы тәмле краш тапшыруын карагыз. Бездә кунакта яшь популяр җырчыбыз Рамил Әймәтдинов һәм бик күп популяр җыр текстлары авторы Анна Попова. Шимбә көндезге сәгать 11-дә Тат Муз ТВ каналында тәмле краш карыйбыз. TMTV. Һәрбер хуҗабикәнең үз сере, үз линиясе. Гармонияда бул. Яктылыкка омтыл, палитра белән уйна. Яңалык эзлә, үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара, ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба. Yağmur tamşısımı elle göz yaşamiken Gülfe ışıların asilim Zedercet karşılığına Yakın kilise
Kışlarına senin zibercetlerine taşta tügelerle kış güne kıyaş miken yakın girsen gözlerine beni yandırmaz miken şiir şarık gebek direk eğlenip kırsam miken hele sarış hele şarık görfigine elenigen Mekabette biz turan Elle bir bilgim iken Yakın giyesem gözlerine Mini yandırmaz migencil Şarık gebek direngeden eğlenip dursan miken Yakın girsen gözlerine Cil şarık gebek direngeden eğlenip dursan miken Cil şarık gebek direngeden eğlenip dursan miken Eğlenip dursan miken Eğlenip dursan miken Eğlenip dursan miken Qadrli do'stlar, siz yangi iPhone chig'uvini qaraganda, yangi yilni ko'proq kutsangiz, demak sizda tilsimga ishonib olish so'nmagan. Yangi yillaringiz tilsimga boy bo'lsin do'stlar. Yalğış bulğam, elle yazmış bulğam Salqın qışım, bizinin uçraşu Zinhar üzün ağla, tuzu düşmanlar aşı Halimini kirekmi sıraşu Yok kirekmi kilime, izlerimden gülüme Gülüm sinden kuptan üşügen Şunu varlığını uzun Güllemeler suzun Jafalama kırıp düşme Çiçekler sular, hayallarım tuğar İştesinli dışta jil oynay Uyuk hislerge kullar, yalğız bir can bular Yok jil tügel, köngelleme yallay Yok kirekmi kilme, izler bilen gülme Gülüm sinden kuptan üşügen Şunu varlığını uzun Güllemeler suzun Jafalama görüp düşme Yok kirekmi kilme izler bilen gülme Gülüm sinden kuptan üşügen Şunu varlığını uzun Güllemeler suzun Jafalama görüp düşme
Ызасын атылап, ақ ефәккә қапылап, тағын ханлық ите қаппақ қыш. Мөхәббәтіні яқылап, хисләремне сақлап, йөрәгемнән тама моңлы сагыш. Юк кирәкми килмә, хисләремнән көлмә, күңелем синнән күптән өшегән. Сені барлығыны узып, гүлләмәләр сузып, яфалама көріп түсінмә. Юк кирәкми килмә, хисләремнән көлмә, күңелем синнән күптән өшегән. Сені барлығыны узып, гүлләмәләр сузып, яфалама көріп түсінмә. Сені барлығыны узып, гүлләмәләр сузып, яфалама көріп түсінмә. Яфалама көріп түсінмә. Қадірлі қызлар, қыш күні жылы итіп киінерге үйреніңіз инде. Бізге сіздің қышқы бұзлабықта, оңайсыз шпилкада, салқында шапкысыз, биялейсіз ерулеріңіз бірінге де керекмей. Жылы шарф астынан көрінуші қызыл бит алмалары, міне сол бізге керек қызлар. Сенің білән генә булган икән көннәрем яқты. Сенің білән генә тойдым сөюне назны. Сиңа тапкына мәхәббәт җырлары мин яздым. Син булганга көттем мин язны. Сине көтіп қазір яшемин, сине ойлап қына юанам. Син киттің тек көрмейм бір кімні, сені генә һаман яратам. Сине көтіп қазір яшемин, сине ойлап қына юанам. Син киттің тек көрмейм бір кімні,
Хәзер бергә бишеп. Бергә булышлап алыйк, дуслар. Мин яратам. Кешерәк, дуслар. Мин яратам. Мин яратам. Мин яратам. Мин яратам. TMTV. Кем бии, кем җырлый, кем көлә, кем кыяр маскаларын ясый. Кыскасы, кем ничек белә шулай яшьлекне саклап калырга тырыша. Яшьлекне саклап калу сулары шимбә кич яшьлек тавышы тапшыруында. Мин Диана Тажетдинова сезне телевизор экраннары каршында көтеп калам. Жиңәр үшін гәрі дуслары бар. Аллар күрдім алмадым, гүлләр күрдім үсмәдім. Бағым судай ғымыр ұзды ұзғанымда сізмәдім. Аллар күрдім алмадым, гүлләр күрдім үсмәдім. Бағым судай ғымыр ұзды ұзғанымда сізмәдім. Бағым судай ғымыр ұзды ұзғанымда сізмәдім. Тормышык бір жоларсыз шатлығы сирек келе. Киеш берер көзім миңа, яшәрмә кеш бире. Аллар күрдім алмадым, гүлләр күрдім үсмәдім. Ағым судай ғымыр ұзды ұзғанымда сізмәдім. Аллар күрдім алмадым, гүлләр күрдім үсмәдім. Ағым судай ғымыр ұзды ұзғанымда сізмәдім. Ағым судай ғымыр ұзды ұзғанымда сізмәдім. Mini yandırdı da pıslar itip tundırdı. Bir resim bilip ötürgeç yalnız başım kaldırdı. Allar kürdüm almadım, güller kürdüm izmedim. Bağım suday ömür uzdu uzganımda sizmedim. Allar kürdüm almadım, güller kürdüm izmedim. Bağım suday ömür uzdu uzganımda sizmedim. Bağım suday ömür uzdu uzganımda sizmedim. Yaşap olmayı bu tırmışta dostlarsız, tuğanlarsız. Yalnız kalmağız dostlarım, yaşağız barışularsız. Allar kürdüm almadım, güller kürdüm izmedim. Bağım suday ömür uzdu, uzganımda sizmedim. Allar kürdüm almadım, güller kürdüm izmedim. Bağım suday ömür uzdu, uzganımda sizmedim. Bağım suday ömür uzdu, uzganımda sizmedim. Gaza bir yer. Gitti kızım. Allar kürdüm almadım, güller kürdüm izmedim. Bağım suday ömür uzdu, uzganımda sizmedim. Allar kürdüm almadım, güller kürdüm izmedim. Bağım suday ömür uzdu, uzganımda sizmedim. Allar kürdüm almadım, güller kürdüm izmedim. Bağım suday ömür uzdu, uzganımda sizmedim. Allar kürdüm almadım, güller kürdüm izmedim. Bağım suday ömür uzdu, uzganımda sizmedim. Bağım suday ömür uzdu, uzganımda sizmedim.
Yalmışılar tama İge tuqtamay Yulduzlar yana Nige yuqlamay Күзләрің қара Yüreğim yana Бәғірің таш болса Unutып қара Күзләрің қара Yüreğim yana Бәғірің таш болса Unutып қара Unuta күрмә Минем сөюне Минем күзләріне Минем сүзләріне Рәнжіп келе Құяшым батыма Иртәрге жилде Мине уятыма Рәнжіп келе Құяшым батыма Иртәрге жилде Мине уятыма Мені кеткен жетенеді Қолы яулық бұлға Мені юғалға шыдан Бұралып қара Күзләрің қара Yüreğim yana Бәғірің таш болса Unutып қара Күзләрің қара Yüreğim yana Бәғірің таш болса Unutып қара Бәғірің таш болса Unutып қара
TMTV. Илмира Нагыймова ни өчен үзен усал дип саный? Ни өчен Илмира Русланны башта ошатмаган? Кем популяррак? Руслан Кераметдинов яисә Илмира Нагыймова? Сорауларга җавапларны якшәмбе кичке 7-дә Татмус ТВ телеканалында шоу-без тапшыруында ишетә алырсыз. TMTV. Ишек каратырга, җырлап яратырга, җитми сүзләр генә, мәхәббәт аңлатырга. Сиңа күлләрсез йолдызлар, йөрәктә сөю бар, бәхетем мәҗирдә, минем өчен туган яр. Син генә, син генә. Үт мине, үт иренемә син аза. Ал әле, ал мине җылы кочакка, чакырда җылы учакка. Яратам дип кочакла. Син айдан эзләмә, ятларны күзләмә, сөюем сизәрсең, бер карасаң күзләргә. Аңла, йөрмә һаман читтә, гомер бик тиз үтә, кадерен белмәсәң, йөрәктән сөю китә. Соңлама, соңлама. Үт мине, үт иренемә син аза. Ал әле, ал мине җылы кочакка, чакырда җылы учакка. Яратам дип кочакла. Үт мине, үт иренемә син аза. Ал әле, ал мине җылы кочакка, чакырда җылы учакка. Яратам дип кочакла. Kullarına zəngər şəşəq idi. Qoluma qasıb məni qatladın. Şu gündən başlap gözlərimdən almay başladın. Can yara
жаннар бір-біз генә түгел очрашулар булмасын инде сизеп торам кайнар сулышыңны йөзеңе балкый кояш шикелле зәңгәр күлмәгендә бик килешә балын чәчәкләр шикелле җан яралы йөрәккә ярсу әйтмәсәң дә сизәм бит инде гашик җаннар бер-без генә түгел очрашулар булмасын инде гашик җаннар бер-без генә түгел очрашулар булмасын инде Ниләр үзгәргәндер шул кадәрле хисләреңне яшерә алмыйсың күрмәмешкә салынып үтеп китсәм җаннарыңа урын тапмыйсың җан яралы йөрәккә ярсу әйтмәсәң дә сизәм бит инде гашик җаннар бер-без генә түгел очрашулар булмасын җан яралы йөрәккә ярсу әйтмәсәң дә сизәм бит инде гашик җаннар бер-без генә түгел очрашулар булмасын инде гашик җаннар бер-без генә түгел очрашулар булмасын инде очрашулар булмасын инде ТМТV Артист-юморист, рәссам, пародист Әбри Хабриев яңа поварист һөнәрен үзләштерә. Аңа ярдәмгә популяр җырчыбыз Алтын Барс премияләре лауреаты Ландыш Нигъмәтҗанова да киләчәк. Ә сез бу тамашаны тәмле көрәшнең чираттагы чыгарылышыннан карый алачаксыз. Димәк, шимбә көндезге сәгать 11-дә Тат Муз ТВ телеканалында тәмле көрәш карыйбыз. ТМТV Һәрбер хуҗабикәнең үз сере, үз линиясе. Гармониядә бул. Яктылыкка омтыл, палитра белән уйна. Яңалык эзлә, үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара, ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба.
Хәлемә кермәгез юатып, юаныш табарлык юк шутым. Өйрәтмәгез ничек яшәргә, сүндердем күңелдә юк утым. Дәшмәгез, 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 тимәгез, тимәгез ярама. Артык зур һәм тирән ул яра, йөрәгем уртала ярыла. Дәшмәгез, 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 тимәгез, тимәгез ярама. Артык зур һәм тирән ул яра, йөрәгем урталай ярыла. Сәбәбен әйтмимен бер кемгә, сорамагыз берни эндәшмим. Үз ярам үземнең йөрәктә, кисәкләп кешегә өләшмим. Дәшмәгез, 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 тимәгез, тимәгез ярама. Артык зур һәм тирән ул яра, йөрәгем уртала ярыла. Дәшмәгез, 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 тимәгез, тимәгез ярама. Артык зур һәм тирән ул яра, йөрәгем урталай ярыла. Вакыты җитмәгән онтырга, каныда кипмәгән өр-яңа. Дәшмәгез, зинһар дим, дәшмәгез. Кагылмагыз тирән ярама. Дәшмәгез, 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 тимәгез, тимәгез ярама. Артык зур һәм тирән ул яра, йөрәгем уртала ярыла. Дәшмәгез, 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 тимәгез, тимәгез ярама. Артык зур һәм тирән ул яра, йөрәгем уртала ярыла. Йөрәгем уртала ярыла. Бүген бозлавык. Яңалыкларда кешеләр бер туктаусыз таеп йыгыла диләр. Ә монда мин үземнең шибәрлегем белән. Юк, бүген урамга чыкмыйм. Сезнең сәламәтлегегезне саклыйм.
Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, үзләргә үләннәр шутканнар. Тик ялгыз йөрәкләр, якын дус кирәккә, бер-берсен үзләргә чыкканнар. Эндәшәм зарыгам, кайда син тиң ярым? Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, тик беләм дөньяда син барым. Эндәшәм зарыгам, кайда син тиң ярым? Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, тик беләм дөньяда син барым. Язмышлар сулыга, ятларга юлыга, үкенеш яндыра бәгырне. Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, йөрәккә бары син кадерле. Ягымлым хәбәр ит, кайда син, каякта? Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, тик йөрәк мәхәббәт сагында. Ягымлым хәбәр ит, кайда син, каякта? Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, тик йөрәк мәхәббәт сагында. Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, үзләргә үләннәр шутканнар. Тик ялгыз йөрәкләр, якын дус кирәккә, бер-берсен үзләргә чыкканнар. Өндәшәм зарыгам, кайда син тиң ярым? Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, тик беләм дөньяда син барым. Өндәшәм зарыгам, кайда син тиң ярым? Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, тик беләм дөньяда син барым. Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, тик беләм дөньяда син барым. Күз яшьләрен түгеп, еллар үтте диеп, сагышланып утта яшәгәнмен көеп. Кирәк түгел сагыш, кирәк түгел ялгыш. Сагышларда, ялгышларда адаштырма язмыш. Кирәк түгел сагыш, кирәк түгел ялгыш. Сагышларда, ялгышларда адаштырма язмыш. Бәхет килер диеп, көткән чакларымны искә алам хәзер. Яшьлек елларымны кирәк түгел сагыш,
yazma yazma. Бәхетемне күпсенде дә урлады төнге урам. Урамда калды сары көз, күңелдә кара буран. Бәхетемне күпсенде дә урлады төнге урам. Урамда калды сары көз, күңелдә кара буран. Ул якны кабула алмый, ул минем өчен туган. Урлама син аны миннән, калдырчы төнге урам, калдырчы төнге урам. Ул якны кабула алмый, ул минем өчен туган. Урлама син аны миннән, калдырчы төнге урам, калдырчы төнге урам. Сизмисеңмени күңелләр мәхәббәт белән тулган. Араларга йолдыз түшәп, кавыштыр безне урам. Сизмисеңмени күңелләр мәхәббәт белән тулган. Араларга йолдыз түшәп, кавыштыр безне урам. Ул якны кабула алмый, ул минем өчен туган. Урлама син аны миннән, калдырчы төнге урам, калдырчы төнге урам. Ул якны кабула алмый, ул минем өчен туган. Урлама син аны миннән, калдырчы төнге урам, калдырчы төнге урам. Бәхетемне күпсенде дә урлады төнге урам. Әйтелмәгән сүзләр калды күңелдә кара буран. Бәхетемне күпсенде дә урлады төнге урам. Әйтелмәгән сүзләр калды күңелдә кара буран. Ул якны кабула алмый, ул минем өчен туган. Урлама син аны миннән, калдырчы төнге урам, калдырчы төнге урам. Ул якны кабула алмый, ул минем өчен туган. Урлама син аны миннән, калдырчы төнге урам, калдырчы төнге урам. Ул якны кабула алмый, ул минем өчен туган. Урлама син аны миннән, калдырчы төнге урам, калдырчы төнге урам. Ул якны кабула алмый, ул минем өчен туган. Урлама син аны миннән, калдырчы төнге урам, калдырчы төнге урам, калдырчы төнге урам. Мәтрүшкәләр, киткән мәтрүшкәләр, ераклардан әнкәм җибәргән. Мәтрүшкәләр, киткән мәтрүшкәләр, туган кырларыма да тибрәлгән. Мәтрүшкәләр, киткән мәтрүшкәләр, туган кырларыма
Сағынудан уйшанған күз қарашым сізге тібәлген әйтігіші миңа мәтрүшәләм ни әйтер янекәм Мәтрүшкәләр мине уяттылар, сискәнеп гамсыз төннәрдә. Мәтрүшкәләр кебек кибәрсез, өзелсәгез туган җирләрдән. Мәтрүшкәләр кебек кибәрсез, өзелсәгез туган җирләрдән. Өзелсәгез TMTV. Балыктан стейк, балык шашлыгы пешерү, француз телен өйрәнү һәм әзер көйгә текст язу серләрен беләсегез килсә, чираттагы тәмле краш тапшыруын карагыз. Бездә кунакта яшь популяр җырчыбыз Рамил Әймәтдинов һәм бик күп популяр җыр текстлары авторы Анна Попова. Шимбә көндезге сәгать 11-дә Татмус ТВ каналында тәмле краш карыйбыз. TMTV. Һәрбер хуҗабикәнең үз сере, үз линиясе. Гармонияда бул. Яктылыкка омтыл, палитра белән уйна. Яңалык эзлә, үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара, ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба. Күңелләрем синең гөлләр кебек, йөрәгемә төпне асыйга. Син елмайсаң әнкәй әйтерсең лә, яктырыплар китә бар җыйга. Нурлар чәчеп яшәп бу дөньяда, көтмәгәндә килсен шатлыклар. Телем сиңа әнкәй якты көннәр, бәхетле һәм тыныч картлыклар. Нурлар чәчеп яшәп бу дөньяда, көтмәгәндә килсен шатлыклар. Телем сиңа әнкәй якты көннәр, бәхетле һәм тыныч картлыклар. Мин бурычлы сиңа гомер буе, күрсәтергә хөрмәт кадерне. Син бит миңа әнкәй бу тормышта,
Yaktı kıyaş gibi kadirli Nurlar şeşip yaşa bu dünyada Kötmegende değilsin şadlıklar Dilim siga erkek yaktı günler Bəxtli hem kılıç farklıklar Kavulsun kılgan duaları Sikelteli durmuş yılında Sina bulgan barlık hislerimde Rahmetimde şu jırında Nurlar şeşip yaşa bu dünyada Kötmegende değilsin şadlıklar Dilim sina erkek yaktı günler Bəxtli hem tanış farklıklar Nurlar şeşip yaşa bu dünyada Kötmegende değilsin şadlıklar Dilim sina erkek yaktı günler Bəxtli hem tanış farklıklar Dilim sina erkek yaktı günler Bəxtli hem tanış farklıklar Jey, qaydasin? Men seni shunday sog'indim, shunday kutim. Kel endi tezroq. Sen qish, uzoqlama. Xush. Uram Güzel yaşlı kalsı tanlar Balın çişmesigen yaralar Ni yarada şaktı ömür indi uzulgan Sellemey temriza bulup kütkenge Kileşekne ümit beren kütkenge Barda bulur dik saklasın Hıdayım Mine avulmalayım İstem gitmeyi başkasına Başka eli kodaklarını tağın kağarbız Sellemek temriza bulup kütkenge Kileşekne ümit bilen kütkenge Barda bulur dik saklasın Hıdayım Mine olmalayım Salkınlar üşütte alamaz avul kulların Kimgedir kirek buludan yaratılıdan Yazmasın gına Hıdayım avul kulların Sellemey temriza bulup kütkenge Kileşekne ümit bilen kütkenge Barda bulur dik saklasın Hıdayım Mine olmalayım Sellemey temriza bulup kütkenge Kileşekne ümit bilen kütkenge
Эльмира Нагыймова ни өчен үзен усал дип саный? Ни өчен Эльмира Русланны башта ошатмаган? Кем популяррак? Руслан Кераметдинов яисә Эльмира Нагыймова? Сорауларга җавапларны якшәмбе кичке 7-дә Татмус ТВ телеканалында шоу-без тапшыруында ишетә алырсыз. TMTV. Kekku kışkıra sirekine Sağınıvan silep kine Kilsen iyi de irkem yanıma Körüm sürep kine Ezledim bağırım seni Yıllar boyu dilmere Duymaz ahre menge duymaz Gözlerim sine görer Zengir yılgalar şıltıra ağa Nur sibe kıyaş gelir Alma ağaçlar akşel yabıngan İrkem sine kure Özledim bağırım sine Yıllar boyu dilmerem Duymaz ahre menge doymaz Gözlerim sine kure Benim yoluma nurlar Alıp gel kübre gider Al su güller özü birermer Sina bule gider Özledim bağırım sine Yıllar boyu dilmerem Duymaz ahre menge duymaz Gözlerim sine görer Özledim bağırım sine Yıllar boyu dilmerem Duymaz ahre menge duymaz Gözlerim sine МЧСның bu günlerde yolga çıgıdan baş tartığınızı soruyubuz degan kesетуіне бары тек коммуналь хезмәтне башкаручылар гына кулак салды бугай. Юлларда исән имин йөрегез җәмәгать. Матурларга кызыкмагыз таяныгыз акылларга Алданмагыз алмаштырып күмешләрне алтыннарга Күмешләрне алтыннарга Аларга карап алданып кызылга карап янып Үткәрәм гомерләремне кыен хәлләргә калып Сарыга карап саргайып яшәргә калмыйм дисәм Җаныңа тиң булмаслар, күңелең төшмәсен игән
Яшәргә икән, яшәргә. Яшәргә. Әгәр йөрәк янымый икән, нигә уланды йөрәк? Бу йөрәкнең януыннан янымавы хәерлерәк. Яннарга икән, яннарга, яннарга азат качам, иң ахыргы ләззәт кәчәм, иң соңгы азат качам. Яннарга икән, яннарга, яннарга азат качам, иң ахыргы ләззәт кәчәм, иң соңгы азат качам. Белгә кирәк башлағандай, тынлыкна яшнәвең, яхшырактыр яшнәмәвең, яхшырактыр дәшнәвең. Яшнәргә икән, яшнәргә, йөрәкләр көге булганчы, мизгелгә генә булса да, төннәрең төн булганчы. Яшнәргә икән, яшнәргә, йөрәкләр көге булганчы, мизгелгә генә булса да, төннәрең төн булганчы. Яшәргә икән, яшәргә. Яшнәргә икән, яшнәргә. Әгәр янып яшәмәсәң, яшәүең кемгә хаҗәт? Бит яшиләр шундыйлар, яшиләр шунсы гаҗәп. Яшәргә икән, яшәргә, үзеңне жәлләмичә, безгә бирелгән гомерләр түгел бит әллә ничә. Яшәргә икән, яшәргә, үзеңне жәлләмичә, безгә бирелгән гомерләр түгел бит әллә ничә. Әгәр йөрәк янымый икән, нигә уланды йөрәк? Ул йөрәкнең януыннан янымавы хәерлерәк. Яннарга икән, яннарга, яннарга азат качам, иң ахыргы ләззәт кәчәм, иң соңгы азат качам. Яшәргә икән, яшәргә, үзеңне жәлләмичә, безгә бирелгән гомерләр түгел бит әллә ничә. Безгә бирелгән гомерләр түгел бит әллә ничә, түгел бит әллә ничә. Яшәргә. Чәчәкнең үсисе, татулыкта, бергәлектә, туганлыкларының көче, шул туганлыкларының көче. Алмагашта ал чәчәкләр, күк сиримдә күк чәчәк шул, туганнарым шул чәчәктәй, булсын сезнең киләчәк. Алмагашта
şeşektey bulsun sizning kelajak. Biznikiler diyerlikler kimnikiler digende, sen digende menidende biz yotlar digende, şul biz yotlar digende. Olmağaçta ol şeşekler kökserinde kök şeşek şul tuğanlarım şul şeşektey bulsun sizning kelajak. Olmağaçta ol şeşekler kökserinde kök şeşek şul tuğanlarım şul şeşektey bulsun sizning kelajak. Birge yemli, birge demli, jiyasır izit aşlar. Taşlaşmabız ni kürsek de, sağ bulsun gına başlar, şul sağ bulsun gına başlar. Olmağaçta ol şeşekle, köksirinde kök şeşek şul, tuğanlarım şul şeşektey, bulsun sizning kelajak. Olmağaçta ol şeşekle köksirinde kök şeşek şul tuğanlarım şul şeşektey bulsun sizning kelajak. Olmağaçta ol şeşekle köksirinde kök şeşek şul tuğanlarım şul şeşektey bulsun sizning kelajak. Tuğanlarım şul şeşektey bulsun sizning kelajak. Bulsun sizning kelajak. Bizning abilar qishqa yashishalar tizlab, biyaleyler beyleydi. Siz unuqlarga narsa bo'lib aytasiz? Instagramga like qo'yib, qishqi playlist yasab berasizmi? Oqolmag'ash yozlarimda sheshak otabit boqishimda kelam onam yonlarina yuragimni bitosharg'a. Oqolashdan sheshaklari bek xush esili yozg'i jillarda boshimda baxtli bo'lib bitisili. Oqolashdan sheshaklari bek xush esili yozg'i jillarda boshimda baxtli bo'lib bitisili. Minde dostum senin kibik kiyermen oppak gülmek. Ok vəğdələrgə bəylenip yaşasın menge par yürek. Oqalashdan şeşekler bek xush esili yozg'i jillarda qo'shilda baxtli bo'lib bitisili. Oqalashdan şeşekler bek xush esili yozg'i jillarda qo'shilda baxtli bo'lib bitisili.
Düşüp sina sıyınam Hayırlı yol dile tevge Adımım ömür yolundan Okalım ağaç, okalaştaş Şeşekler bir kuş isilir Yazgı jillerde pışılda Bәхетле bul bitisilir Okalım ağaç, okalaştaş Şeşekleri bir kuş isilir Yazgı jillerde pışılda Bәхетле bul bitisilir Кайнар чәй һәм свитерларыгызны әзерләп куегыз. Алда сезне җылы кышкы кичләр һәм йөзләгән сериаллар көтә. Was ist gut? In das Bach. Йөрәгемнән кайнар хисләр Ургылы бага ага Синең өчен генә яшим Шушы якты дөньяда Йөрәккәем яна Ышанмасаң йөрәгемне килче кил тутып кара Йөрәккәем яна Ышанмасаң йөрәгемне килче кил тутып кара Yılmayuğun kıyaş nuru Borçlularıma deva Enik yalındırgan bulasın Yürekke yasap yara Yürekkeyim yana Işanmasan yüreğimle kilşi kil tutup para Yürekkeyim yana Işanmasan yüreğimle kilşi kil tutup para Yaratsan sen gazaplama Pışılda kulağıma Yürek külge eylene bit Sular sip yakınına Yürekkeyim yana Şanmasan yüreğimle kil şekil tutup para Yürekkeyim yana Şanmasan yüreğimle kil şekil tutup para Şanmasan yüreğimle kil şekil tutup para Yürekkeyim yana Şanmasan yüreğimle kil şekil tutup para Kil şekil tutup para Kil şekil tutup para TMTV. Кем бии, кем җырлый, кем көлә, кем кыяр маскаларын ясый. Кыскасы, кем ничек белә шулай яшьлекне саклап калырга тырыша. Яшьлекне саклап калу сулары шимбә кич, яшьлек тавышы тапшыруында. Мин Диана Тажетдинова сезне телевизор экраннары каршында көтеп калам.
Kıydım elimine Sağındırgan şiddet gül yürü Hatireler uyan kardı kırıktan Ballaşalım şığa yegeri Yenkiler aman şuligenler Kışıkanlar aman şuligen Kırşılarga selam birim desem Kimler isen kimler yok iken İzlerimni saklayıp buyları Bu sıkmaktan urdek baskıdım Eremede bürügenler izdim Basmalarga basıp geriyordum Yenkiler aman şuligenler Kışıktanlar aman şuligen Körşülerge selam birim desem Kimler isen kimler yok iken İyi türünde minut ırtkan siri Serin saklı başka birevnin Yakınlarım meni yoksun Allah Kiyelgi şiddet yerine Yenkiler aman şuligenler Kışıkanlar aman şuligen Kırşılarga selam birim desem Kimler isen kimler yok iken Tugan yakka kayttım elimine Uramlardan katka turadım Balaşağım yerde arttan kalmay Oğul hatirine uralım Yenkiler aman şuligenler Kışıkanlar aman şuligen Kırşılarga selam birim desem Kimler isen kimler yok iken Kırşılarga selam birim desem Kimler isen kimler yok iken Kimler isen kimler yok iken Kimler isen kimler yok iken Gözlerin divadalar Hoppa! Sırlarımı eytirimin de simağına silerim de Hıyalımda kurdum eğirdim Başımda bir dilirsin de bir yanlarımı da yürürsün de Bu kadarını bu ya Sile güttüm izledim Sırlar
izledi. Sofislerim tugeler edip kişilerge sizeler edip söz eytirge sina kıymadım. Yanlılarım şımdılar edip büyülerim haklılar edip sıçeşkelerini jinadım. İzledim sırlı gözlerin şayan sırlı gözlerin sivağına nazlı sözlerin şişiminler arasından şişiminler arasından var seni yine izledim var seni yine izledim. Sina bulgan hislerimni eytilesi sözlerimni mumlujur dilimni pişirdi. İzzesi güzellerimni sağışlarına tüzergem nefidimni seni de kurdum izledi sırlı gözlerin şayan sırlı gözlerin sivağına nazlı sözlerin şişiminler arasından şişiminler arasından var seni yine izledim var seni yine izledim. Sivağına nazlı sözlerin şişiminler arasından şişiminler arasından var seni yine izledim var seni yine izledim var seni yine izledim var seni yine Yaşlı şeşekli bu yakta dünyaya Kışlar gök jırlarga kildim min Afaklar ardına jillerge iyerip Jır bolap ışarga dilim min Dertlene yüreğim başkana köngülüm Yaratkan mengelik manağa Baygaram şatlanam İngılın dəhətim Gidiyorum bu jırlı dünyaga Jırlarım babatlanır minim Ütsinler yıllarım Jırlarım panatlarım minim Jırlarım hıyallarım Ormanlar, bulunlar, şişmeler, yılgalar Jırıma koşulup jırlılar Kankalar, kalemler, sihirli tünlerde Yıldızlar yotluğup tanrılar Jırlarım havatanır benim Ütsinler yıllarım Jırlarım kanatlarım benim Jırlarım hıyallarım
Havalanır benim Ötsenler yıllarım Şırlarım Panaklarım benim Şırlarım Kıyallarım Şırlarım Havalanır benim Ötsenler yıllarım Jırlarım Kanatlarım benim Jırlarım Kıyallarım Jırlarım Kıyallarım Jırlarım Kıyallarım TMTV. Эльмира Нағимова не үшін үзен усал дип саный? Не үшін Эльмира Русланны башта ошатмаган? Кем популяррак? Руслан Кераметдинов яисә Эльмира Нағимова? Сорауларга җавапларны якшәмбе кичке 7-дә Татмус ТВ телеканалында шоу-без тапшыруында ишетә алырсыз. TMTV. Бүгін кинәт хәбәр алdım Сағынасың яратып Киткән идең башка ярга Йөрәгемне йылатып Белмәдеңме киткән чакта Мине сагынашагын Яратусыз бу тормышта Җиңел булмаячагын Белмәдеңме киткән чакта Мине сагынашагын Яратусыз бу тормышта Җиңел булмаячагын Юкагылма син кабаттан Йөрәгемнең кылына Әйләнмәсен ул яңадан Хисләреңнең кулына Белмәдеңме киткән чакта Мине сагынашагын Яратусыз бу тормышта Җиңел булмаячагын Белмәдеңме киткән чакта Мине сагынашагын Яратусыз бу тормышта Җиңел булмаячагын Хисләремне аңламадың, яннарымнан югалдың. Син бит мине ташламадың, үзең өчен югалдың. Белмәдеңме киткән чакта мине сагынашагын. Яратусыз бу тормышта җиңел булмаячагын. Белмәдеңме киткән чакта мине сагынашагын. Яратусыз бу тормышның җиңел булмаячагын. Яратусыз бу тормышта җиңел
Артист-юморист, рәссам, пародист Әбри Хабриев яңа поварист һөнәрен үзләштерә. Аңа ярдәмгә популяр җырчыбыз Алтын Барс премияләре лауреаты Ландыш Нигъмәтҗанова да киләчәк. Ә сез бу тамашаны тәмле көрәшнең чираттагы чыгарылышыннан карый алачаксыз. Димәк, шимбә көндезге сәгать 11-дә Тат Муз ТВ телеканалында тәмле көрәш карыйбыз. TMTV. Һәрбер хуҗабикәнең үз сере, үз линиясе. Гармонияда бул. Яктылыкка омтыл, палитра белән уйна. Яңалык эзлә, үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара, ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба. Çeşlerime bağlı büttü yaz ile Biz kavuşkanlar günlerde yaz idi Devge bülek şeşekler beylemleri Başlarımın şu şaq eylengenleri Devge bülek şeşekler beylemleri Başlarımın şu şaq eylengenleri Taşı sular kağalılıkın Kaytarıp yarlarına Kaytardın mini mehebet Behteli yazılarıma Yeşik canım bu hislerini Yazlara sayın yanardı Yeşik ömrünü yaz edip Yaratılıp Yeşik ömrünü yaz edip Yaratılıp Sizi gelip sayrı kuşlar tallarda Paralap sayrar şunu tuğan alarda Biz birge biz şuna yaptık anlarda Yaratabız şuna matır yazlarda Biz birge biz şuna yaptık anlarda Yaratabız şuna matır yazlarda Taşı sular kağalılıkın Kaytarıp yarlarına Kaytardın mini mehebet Behteli yazılarıma Yeşik canım bu hislerini Yazılara sayın yanardı Yeşik ömrünü yaz edip Yaratılıp Yeşik ömrünü yaz edip Yaratılıp Yazlar yaz ikenini görmedim Sensiz nazlar naz ikenini bilmedim Benim yazım sen ikensin sen gene Senin yazın men ikenmin men gene Benim yazım sen ikensin sen gene Senin yazın men ikenmin men gene Taşı sular kağalılıkın Kaytarıp yarlarına Kaytardın mini mehebet Behteli yazılarıma
Яшик жаным bu hislerini yazlara sayın yamardı. Yaşı ömrünü yaz edip yaratılıp yaratıp. Yaşı ömrünü yaz edip yaratılıp yaratıp. Yaratılıp yaratıp. Siz de bolacakta bugün 30 gradus soğuk, mektepte okular bulmayacak degan haberni eshitgach, urra qışqırıp şona şuarga çıkıp keteydigiz mi? Qışıgız Team TV bilen ko'ngilli olsun. Hayırlı erta suyuklim. Canım, hayırlı erta. Nechuk xayrlarigiz? Bizning borsida yaxshi. Seni kutamiz. Men yo'lga chiqdim. Uzoqlamay bo'lam. Yollarning tirlisi bo'la, xavfsizi xatari. Aybat yo'ldoshlaring bo'lu, yo'l tuning rahati. O'ttanmay o'tganlarga, qo'lg'ulg'i ketganlarga rahmat aytib ormayq, baxtli etganlarga. O'ttanmay o'tganlarga yaxşısı da yamanı. Kaderlik şey yıllar buya yanımızda kalganı. Utanmay o'tganlarga, qo'lg'ulg'i ketganlarga rahmat aytib bormayq, baxtli etganlarga. Yarılarning tirlisi bo'la, yaratqani qoqqani. Nasib bo'lgan yarlarimiz yaratmasin boshqani. O'ttanmay o'tganlarga, qo'lg'ulg'i ketganlarga rahmat aytib bormayq, baxtli etganlarga. O'ttanmay o'tganlarga, qo'lg'ulg'i ketganlarga rahmat aytib bormayq, baxtli etganlarga. Rahmat aytib bormayq, baxtli etganlarga. Rahmat aytib bormayq, baxtli etganlarga. Sen mindan yiroq ketgan shoqda oq yovlig'im bulg'ab yo'g'alidan. Yo'l bo'yinida bosib qoldim yolg'iz,
Югалттым мин сине, югалттым. Сине минне сагындыңмы дидем. Сенсиз яшау, яшау түгел ул. Сине минне күтәсіңмі дидем. Сенсиз гомер, гомер түгел ул. Сине минне сагындыңмы дидем. Сенсиз яшау, яшау түгел ул. Сине минне күтәсіңмі дидем. Сенсиз гомер, гомер түгел ул. Бар дөньяны эзләп чыгар идем. Сине әгәр көтә дисәлләр. Синең өчен жаным бирер идем. Яратам сине дисәлләр. Сине минне сагындыңмы дидем. Сенсиз яшау, яшау түгел ул. Сине минне күтәсіңмі дидем. Сенсиз гомер, гомер түгел ул. Сине минне сагындыңмы дидем. Сенсиз яшау, яшау түгел ул. Сине минне күтәсіңмі дидем. Сенсиз гомер, гомер түгел ул. Min sine ezlep tabam hale. Sizem yüreğine dipkenden. Sinin gitken yoldan qaytam alle. Kukreğine kısa ukenne. Sine minne yugalttın bitiden. Yugaltmam min sine, yugaltmam. Sine minne siyasınma diden. Sine ezlep, sine yurlallam. Sine minne sağındığıma diden. Sensiz yaşav, yaşav түгел ул. Сине минне күтәсіңмі дидем. Сине эзләп, сиңа юлалам. Сине эзләп, сиңа юлалам. Сине эзләп, сиңа юлалам. Без хитнең ничек яңгырарга тиешлеген беләбез. Сыйфатлы клипларны без төшерәбез. Йолдызлар кабзабыз. Актуаль тапшырулар әзерлибез. Татар җырын популярлаштырып, туган телгә мәхәббәт уятабыз.
Без буларны бары тик сезнең өчен генә эшлибез. Татар музыкаль телеканалы Татмуз ТВ. Без бергә буларга тиеш. Dinme desek, üzüme desek, kanılma yüreğime. Bin başkanı süyem desek, olgana yüreğimde. Dinme desek, üzüme desek, kanılma yüreğime. Bin başkanı süyem desek, olgana yüreğimde. Bir kuruda aşık buldum, nişledim yüreğimde. Esin beni anlamışa, üzesin uzağımda. Dinle bize, üzüme bize, kanılma yüreğime. Bin başkanı süyem bize, olgana yüreğimde. Dinle bize, üzüme bize, kanılma yüreğime. Bin başkanı süyem bize, olgana yüreğimde. Emir birem, alımın bağrım, yürekkayım tınlamay. Senin niler uylağanlı, ul hiç güne anlamay. Dinme desem, üzüme desem, kanılma yüreğime. Bin başkanı süyem bize, olgana yüreğimde. Dinme desem, üzüme desem, kanılma yüreğime. Bin başkanı süyem desem, olgana yüreğimde. Aptıraşta aldım indi iki ut arasında. Girme yirme digen sayın seyivim artağına. Dinme desen, üzüme desen, kanılma yüreğime. Bin başkanı süyem desen, olgana yüreğimde. Dinme desen, üzüme desen, kanılma yüreğime. Bin başkanı süyem desen, olgana yüreğimde. Dinme desen, üzüme desen, kanılma yüreğime. Bin başkanı süyem desen, olgana yüreğimde. Dinme desen, üzüme desen, kanılma yüreğime. Bin başkanı süyem desen, olgana yüreğimde. Bin başkanı süyem desen, olgana yüreğimde.
Балыктан стейк, балык шашлыгы пешерү, француз телен өйрәнү һәм әзер көйгә текст язу серләрен беләсегез килсә, чираттагы тәмле краш тапшыруын карагыз. Бездә кунакта яшь популяр җырчыбыз Рамил Әймәтдинов һәм бик күп популяр җыр текстлары авторы Анна Попова. Шимбә көндезге сәгать 11-дә Татмус ТВ каналында тәмле краш карыйбыз. TMTV. Һәрбер хуҗабикәнең үз сире, үз линиясе. Гармонияда бул. Яктылыкка омтыл, палитра белән уйна. Яңалык эзлә, үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара, ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба. Turmuş kuşağında, ikev yaşağında bir-birimizni üzülüp süygende altın küskününde basu kingliginde uturttuk biz yap-yaş imanlar altın küskününde basu kingliginde uturttuk biz yap-yaş imanlar. Bizning ömür bilen yarışıp üseymen yem yeşilge kümüp jirlerini biz uturtkan işin bir yeşillik kışın jinger olar kuru jillerini biz uturtkan işin bir yeşillik kışın jinger olar kuru jillerini. Yarsu yıllar üte, yaktı yazılar jite, şul alanıma ikev kiler biz. Gümür matur üte, urman şaula bize, yaşlık devam ite diyer biz. Gümür matur üte, urman şaula bize, yaşlık devam ite diyer biz. Yaşlık devam ite diyer biz. Салкын кышларда йөрәгегезне җылытырлык кеше яныгызда булуын телим. TMTV'да бәхетле кыш. Кырда йөргән чакта кыңгырауды бүләк иткәннәре истәге шуннан бирле сине сагынганда кыңгыраулар чыңы иштәме
очраша. Bütün хыялларым шыңға аша. Зәңгәр қыңғыраулар шыңыласа. Bütün хыялларым шыңға аша. Зәңгәр қыңғыраулар шыңыласа. Син биеккә очып күздән киткәч, шыңлаган күкне ишеттем. Күңелемне дәшкән күкем бәзем, мин каңгырау кебек хис иттем. Җирдә күктә кая барсаң шунда, уям синең белән очраша. Бөтен хыялларым шыңга аша. Зәңгәр кыңгыраулар шыңласа. Бөтен хыялларым шыңга аша. Зәңгәр кыңгыраулар шыңласа. Йөргән чакта кыңгырауды бүләк иткәннәре истәге. Шуннан бирле сине сагынганда, кыңгыраулар шыңын ишетәмен. Җирдә күктә кая барсам шунда, уям синең белән очраша. Bütün хыялларым шыңга аша. Зәңгәр кыңгыраулар шыңласа. Bütün хыялларым шыңга аша. Зәңгәр кыңгыраулар шыңласа. Bütün хыялларым шыңга аша. Зәңгәр кыңгыраулар шыңласа. Зәңгәр кыңгыраулар күңелләрегездә һәрвакыт шыңлап торсын. Күңелләрегез буйыкмасын. Күңелләрегез чиста саф булсын. МЧСның бу көннәрдә юлга чыгудан баш тартуыгызны сорыйбыз дигән кисәтүенә бары тик коммуналь хезмәтне башкаручылар гына колак салды бугай. Юлларда исән имин йөрегез җәмәгать.
gitmeli matur bulup Tağlar ata irtede Rüksat etşi seni dostum Biraz kıtlap giderge İğne mühime yaşa uzak Taza soğuna bulup yüzlerin, gözlerin Şatlıkka tırsın tulup İğne mühime yaşa uzak Taza soğuna bulup yüzlerin, gözlerin Şatlıkka tırsın tulup Doğan günün bilen sina Dilekler köp dilerge Seni maktar için dostum Sözler jitmez silerge İğne mühime yaşa jirde Bäxetli kişi bulup İşin kalsın, özün kalsın Köplerge mayak bulup İğne mühime yaşa jirde Bäxetli kişi bulup İşin kalsın, özün kalsın Köplerge mayak bulup İğne mühime yaşa jirde Bäxetli kişi bulup İşin kalsın, özün kalsın Köplerge mayak bulup İğne mühime yaşa jirde Bäxetli kişi bulup İşin kalsın, özün kalsın Köplerge mayak bulup İşin kalsın, özün kalsın Köplerge mayak bulup Doğan günün bilen seni Doğan günün bilen dostum TMTV Kim bi, kim jirli, kim kile, kim kıyar maskalarin yası. Kıskası kim nişik bile şulay yaşlıkны saklap kalırga tırışa. Yaşlıkны saklap kalısıları şiimbe kiş, yaşlık tavışı tapşırında. Min Canı Tajidinova sizni televizor ekranları karşında kütüp kalam. Silim sırlarımı yüreğimin türündeki sin yıldız benim için köngelimin tugundaki sandık aşılar Özlüp sayırey akış yüze küllerde Senin işin gene yeşil Diksin gene oylarımda Boturmuşta bir seni gene Üzülüp sigen yarım Yürek siğar, gel tartılar Birge bulayık biz canım Sandık aşılar, üzülüp sayrey Akış yüze Senin işin
muhabbetinin Hıyanetinin hiç bilmeyimiz biz sırların birimiz gülde Gaşiğide üzülüp süygen yarların Sandık aşılar üzülüp sayrı Akış yüze güllerden Senin işin gine yeşil Tiksin gine uylarımda Sandık aşılar üzülüp sayrı Akış yüze güllerde Senin işin yine yeşil Diksin yine uylarımda Diksin yine uylarımda Düşlerine girsem aşılama Bek sağındım seni canım değilsem Kışağıma alıp seni kapat Koynar hisler bilen bir öpsem